Гаяз Исхакый. 200 елдан соң инқираз. Сүнү, битү, юкка чыгу. Укый Инсаф Абдулла. Елдан соң инқиразны язудан мақсудым, милләтімізнің шул китешіннән үземнең разый түгеллегемне күрсәтеп, бу китешнең эше инқираз идекен белдерүдер. Бәгъзе кешеләр милләтебезнең шул китешен бик файдалыга санап, шул китештән бик зур өметләрдә көтәләр. Әмма мин һич андый өметләр көтәрлек төпле бер эш күргәнем юкка, хәзердә халкымыз арасында сөйләнә торган сүзләргә, эшләнә торган эшләргә вакытлы килгән бизгәк дип кенә карыйм. Һәм дә ул сүзләрне сөйләүчеләр, эшләүчеләрнең күбрәк әһәмияте сүздә генә булганга, буларга бер төрле замана модасы төсле генә караганга, бу эшләргә, бу кычкырышларга курчак туй дип кенә исем бирәм. Һәм минемчә, һәммәсе курчак уеныдыр. Курчак уеннан бер мәгънәле эш килеп чыкмадыгы кеби, табигый, безнең дә бу төпсез эшемездән дә бер нәрсә чыкмас дип уйлыйм. Бәлки, минем бу фикерем хатадыр, бәлки бөтенләй көлкедер. Ләкин ни булса да хакыйкатькә бик якындыр, я хакыйкать үктер. Бу китапта минем милләткә карашым ничек икәнлеге тәмам күрендеге кеби, китмешемезне үзгәртсәк, минем бу өметсезлегем урынына өмет туу да мөмкин икәнлеге ачык белгертелгәндер. Китабым бик ачы лисан берлән, ягъни тел белән язылмыштыр. Хусусан халкымыз гыйдендә иң мөкаддәс саналган гыйләма сыйныфына бик каты тукынылмыштыр. Монысы хакында бер төрле ихтизар, ягъни гафу үтенү, аклану фәлән язмакчы булып, бу мөхаддимәмне караларга башласам да, үз гыйндемдә иң зарарлы, иң тараккыйга маних булулары сабит булган шул сыйныфтан тәннәзил итеп, ягъни түбәнчелек белән үтенүгә бердән вөҗданым разый булмадыгы кеби, икенчедән каләмем итагать кылмады. Фәкать бу хусуста укучыларыма гына бер сүз әйтәсем бардыр. Минем гыйләма сыйныфына каты-каты һөҗүмнәрем аларга үземнең бер гарзы шәхсиям, ягъни үземне күрсәтү өчен дошманлыгым, фәләнлегемнән түгелдер. Бәлки милләтнең тараккыйга киртәләрен изләгәндә, кайсы яктан караганда да шул гыйләма сыйныфының иң алда кылычын тотып наданлыкны саклавын күрдекемнән, һич шиксез аларның вөҗүдләре зарарлы идеке фикере күңелемдә бик нык урнаштыгыннан, үзем белгән нәрсәне шундый тараккые милләт кебек мөкаддәс эшләрдә сакларга, беренчедән табих булдыгым, ягъни иярүче, дине ислам маних булдыгыннан, икенчедән начарны яхшы, каракны тугры, зарарлыны зарарсыз итеп күрсәтергә вөҗданым риза булмадыгыннан, һич ригаясыз нисез, ягъни хөрмәтләү, олылау, бары кадәре һәммәсен күрсәттем. Бәгъзе кешеләр, бигрәк гыйләма тарафдарлары минем бу сүзләремне, минем аларны белмәвемә, аларның һәр көнне кылып тора торган яхшылыкларын күрмәвемә хәмил кылу, ягъни юрау ихтималлары бардыр. Ләкин бу хатадыр һәм бик зур хатадыр. Үземезнең тарихымыз забыт, ягъни теркәлү кыла башлаганнан бирле, атам-анам тарафы мулла була килмеш улдыгы кебек, үзем дә шундый гыйләмә кайный торган Казанда укыдыгымнан, башка тормышымда да алар берлә катышуым бик күп булганга, алар хакында минем язган сүзләрем бик белеп, бик озын тәҗрибәләрдән соң язылганга, хата булу ихтималы бик ерактыр. Мин һәр эштә гыйләмәнең манигы тараккый икәнен күргәч, милләтне тараккый иттерәсемез килсә, аны башка милләтләр арасына кертәсемез килсә, аңа маних булган гыйләмә сыйныфының сүзенә илтифат кылмаска, үземезнең ыштан алудан башлап, кыз бирү, угыл иләндерү, самавыр төзәттерү эшләремезгә кадәр катышуларын битерергә тиешлегенә һәм аларның сыйныфларына бер артыклык, привилегия бирмәенчә, кешесенә күрә генә эш йөртеп, алар хакындагы хазир, ягъни әзер булган гавамыбызның фикерен үзгәртү кирәклеге уена йеттем. Минемчә хәзер тараккый өчен иң кирәкле эш үземезне шул гыйләмәнең тәхте әсәрәтеннән,
ягъни тәхте куллыгыннан коткарып, һәр хәрәкәтемездә хөр булмактыр. Шуннан соң безнең эшләрimiz рәткә китсә китәр. Әмма ул гыйләмәнең кәкре-бөкре фикре берлән һәм гыйләмәнең ул кадәр хуббы нәфсе, ягъни минлеге берлән еракка китә алмавымыз һәммә кешегә мәгълүм бер эштер. Испания кебек дөньяның иң бай, мәдәнияткә иң мустагыйд кыйтгасының бу көнгә дәрәҗәдә калуына, Бухара кебек шул кадәр мәгъмур бер мәмләкәтнең иң түбән, иң начар дәрәҗәдә булуына, гыйләмәнең кәкре-бөкре, ширк фикерләрен үзләренә юл күрсәтүче итеп тануларыннан башка бер сәбәп юктыр. Һәр диндә, һәр халыкта дин гыйләмәсе исемендәге халыкның маныгы, таракый икәнлеге мөсбәт, ягъни исбат ителгән бер хакыйкать булгач, безнең гыйләмәмыз гына ул кагыйдаи киллиядән чыкмаячаклардыр. Шуның өчен без хәзер аларның сүзләренә илтифат кылмаенча хәрәкәт итик. Без аларны приговор биреп үлегемезне күмәр, туганымызга исем кушар өчен билгеләгәнбез. Һәм аларга шуннан үтәрлек бер хак бирергә хакымыз да юктыр. Бирсәк тә, үземезгә аннан зарардан башка нәрсә булмаячактыр. Маныгы таракыйның икенчесе мәдрәсәләремезнең, мәктәпләремезнең юклыгы һәм дә барларында укыла торган гыйлемнәрнең эшкә яраксыз бер шипухалар булуы ва мәдрәсә мәктәп эшләренә әһәмият бирмәвемездер. Моның да сәбәбе баягы гыйләмаларга ышануымыздан һәм дә аларның шул эшне эшләргә сәләхиятле түгеллеген белә торып, шул кадәр мөхәддәс эшләрне аларга тапшыруымыздандыр. Тәрбияни, укуни, укытуни икәнлеген белмәгән кешеләргә шул эшне тапшыру һәм көлке һәм кайгылыдыр. Бу мәсьәләне уйлаганда һәр вакыт минем хәтеремә русларның иң бийек мөхәррирләреннән, иң зур психологларыннан Тургеневның «Все это было бы смешно, когда не было бы грустно» дигән сүзе исемә төшә дә, бу эш хакында шуннан да мәгънәле сүз әйтергә таба алмаенча, телемдә шул шигырьчекне әвәләндерергә тотынам. Мин бу мәсьәлә хакында йыглыйм да, көләм дә. Ләкин һичберсеннән файда чыкмадыгы кебек, миннән соң килә торган әрбәбе хәмияткә, ягъни яклаучыларга, йыгыларга да, көләргә дә бер эш булсын өченме, мәсьәлә һич үзгәртелгәнлеге юклыгыннан башка, аның хакында уйланганы да бик аздыр. Өченче маныгы тараккый һәм дә иң сизелә торган маныгы тараккый. Милләтемездәге хезмәткә ярарлык кешеләрнең һәм хезмәт итә торганнарның бик фәкыйрь сыйныфтан чыгып, үзләренең тамакларын туйдырыр өчен милләткә хезмәт итәр урынында иң сафил кешеләрнең тәхте әсәратләрендә, ягъни куллыкларында изелүләридер. Бусы бик аяныш вакыйга һәм бик кәефсез хәлдер. Хәзерге күзгә күренгән әрбәбе каләмнең, ягъни язучыларның һичберсе юк ки мустақиллән хәрәкәт итә алсын. Һәммәсе үз тамагын туйдырыр өчен, үзенең урынын саклар өчен, шундый кешеләрнең башмакчысы булырга ярамаган кешеләрнең кулларында уенчык булып йөриләр. Иң кәефсез ягы, буларны бу әсәрәттән коткарырлык бер җайның күренмәве һәм дә булганы бер шул әсәрәткә төшә баруыдыр. Милләтнең алдан бара торган кешеләре һәм халыкка караңгы юлда ут күрсәтә торган затлары үзләренең утларын сукырларның күзләренә, кәефләренә зарар итмәс өчен я бөтенләй күрсәтмәенчә халыкны караңгылыкта калдыралар. Яисә тышкан уты төслегенә якты биреп, халыкны караңгы төндә адаштыралар гынадыр. Бу мәсьәлә зәтән, ягъни нигездә иң әһәмиятле, иң зур фикер сарыф кылына торган эштер. Ләкин бу эш безнең булгарларның бәхетсезлегенә каршы башка милләтләрнең хилафына булгандыр. Башка халыкларда күбрәк әрбәбе хәмият, бигрәк әрбәбе каләм зур байлардан вә зур дәрәҗәле затлардан чыкмыштыр. Әмма бездә бер артык сүз ычкындырса, шуның җәзасы ничә айлар ач йөрергә мәҗбүр була торган, яисә шул сүз өчен бөтен халыкның күзеннән төшеп, үзенең кечкенә бер эшнең артыкка китүенә сәбәп була торган сыйныфтан килмештер. Дүртенче маныгы тараккый безнең рус мәктәпләрендә укымавымыз, бу көнгә кадәр үзебезнең мәдрәсәләремезнең юк икәнлеген белмәвемез һәм дә үзебезнең бик надан, күт ю кагыйдәләреннән бик аз үтә алуымызны икрар кылмавымыздыр. Бу эш безнең китешемезгә бу вакытка кадәр бик зур зарар иттеке кеби, киләчәктә дә маныйх булачактыр.
Чөнки халкымыз арасында иң аңлаган дигәннәребез дә бу көнгә кадәр хөкүмәт мәктәпләрендә укудан качалар һәм качыралар. Мин бу эшнең бер дә сәбәбен белмәсәм дә, бик кайгырам. Минемчә, бик кайгырырга тиеш мәсьәлә һәм тизрәк шуның маныйкларын бетерергә тырышырга кирәкле мәсьәләдер. Безнең Русия идарәсенә табигъ булганымызга 350 ел булса да, шул озын гомердә руслардан һич файдадан башка нәрсә күрмәсәк тә, бу көнгә кадәр безнең Русия идарәсенә табигъ икәнлекемезне белмәгәннәребезнең саны чиксез булдыгы кебек, руслардан әллә нинди куркып, аларның һәммә эшләрне шикләнеп караучыларның да исәбе-хисабы юктыр. Бу безнең милләтемезнең китеше өчен һәм ватанымызның файдасы өчен бик зарарлы эштер. Шуның өчен бу эшне бетерергә хөкүмәт тә, әлбәттә, бик нык бил баглап тырышырга тиештер. Бу болгарлар арасында рус лисанын тарату, рус әдәбиятына мәйдан бирү һәм дә болгар әдәбиятына юл ачу берлән була торган эштер. Болгар әдәбияты болгарларның иң аңлаган кешеләрнең калепләреннән чыкканга, аларның күңелләрендә русларга ышану тәмам урынлашканга, алардан һич куркырга ярамыйдыр. Бу әдәбият руслар белән болгарларны якынлаштыруын да бик күп кеше тарафыннан укылып, бик күп кешенең фикрен тиз ачылуына да сәбәп булуына шөбһә юктыр. 5нче маныйгы тәрәккый эшләгән эшләремезнең һәммәсенең төпсез, әсәссез, ягъни нигезсез булуыдыр. Безнең һәммә эшемез бу ел булса, киләсе елга юктыр. Моның сәбәбе бәгъзе кешеләр безнең димагымызның, ягъни миебезнең шундый кысур берлән яратылуыннан дисәләр дә, минемчә, монда да эшкә өйрәнмәгәнлекемезнең бик күп зарары бардыр. Бу безнең һәр хәрәкәтемездә күрелә торган авырудыр ки, мотлак моның давасын табып, бу бәләдән котылуга тиештер. Бер авылда ачылган мәктәп 1 сәнә дәвам итә, икенче сәнәсендә бөтенләй ташлана. Бер мәктәпкә кергән шәкерт 1 ел укый да, икенчесендә чыгып, бер эшкә тотынган була, икенче елны анысында ташлый. Бу эшләр һәммәсе безнең күз алдымызда һәр көнне күренеп тора торган бер эштер. Тагы бездә бер эш бар. Һәммә кеше бик зур эшләмәкче була. Әгәр ул эштән ул теләгән кадәр үк зур эш чыкмаячагын белсә, хәзер ташлый. Тагы бик зур файда күренер төсле булган эшкә тотына. Аны да күрә дә, аны да ташлый. Әмма акыртын гына эшләп, озын гомердә бер әсәсле, нигезле нәрсә чыгаруны без яратмыймыз да, теләмимез дә. Безгә булса тиз булсын һәм бик файдалы булсын. Без 1 ел русча укып университет правасы алырга тырышамыз. 2 ел укысак, бер мәхкәмәдә 15 сумлык писер булып, милләткә бик зур хезмәт иткән кеше кебек, бик вакар берлән генә хәрәкәт итә башлыймыз. Менә шул эшләрнең һәммәсен мин инқираз галәмәтләре дип уйлыйм. Шул сәбәптән мин һәммәмезгә шул эшләрне рәтләргә тиеш дим һәм аңлаган кешеләргә фарыз дәрәҗәсендә үк дим. Әгәр тараккый итик дисәк, һәммәмез милләтнең иң кирәкле эшләренә тотыныйк һәм шундый кешеләргә ярдәм итешик. Барымыз, аңлаганнарымыз бергә бер юл берлән хәрәкәт итик. Һәммәмезнең теләгәнебез бер, һәммәбезнең истәгәнебез бердер. Тырышыйк, авырлыклар күтәрик. Бер нәрсәмезне дә кызганмыйк. Менә шуннан соң милләт төсле булса булыр. Югыйсә, чәй янында варенье илә азрак исереп, милләтнең истикбалләрен сөйләүдән берни чыкмый. Агачтан йимеш алыр өчен аны орлыктан сачып, һәр көнне никадәр хезмәт сарыф кылып, ничә еллар тырышканнан соң гына максудка ирешәләр. Без дә шулай итик. Бүген чәчеп, иртәгә алма җыярга тубал күтәреп чыкмыйк. Һәм алмасы булмаса, агачны бәреп сугып битермик. Тагы хезмәт сарыф кылырга тотыныйк. Бара тора, вакыты yetkәч, алмасы да булыр, файдасы да булыр. Бу китапта язылган сүзләр теләсә бик ачы булсын, теләсә бик төче булсын, минем калбимнән кайнап чыккан мәгънәләрдер. Ачылары да күз яшы биткәннән соң, йыгылый арыганнан соң, ни берлән дә күңелне тәгъбир кыларга мөмкин булмагач, көлке берлән тәгъбир кылынган хакыйкатьләрдер. Һәм дә ул көлгән гыйбарәтләрне чыгарырга илгәре бик күп яшьләр сарыф кылынганга, аларны үз гыйндемдә төшеләреннән дә кыйммәтледер.
һәм дә төшеләреннән дә тәэсирле булырга тиештер. Иншаллаһ ар-Рахман, ягъни мәрхәмәтле Алла теләсә. Аллаһы насыйп итсә, Шах Мөхәммәд Ишмукаев никах мәҗлесенә кайрам кылуыгызны, ягъни юмартлык киң күңеллек күрсәтүегезне үтенәдер. Шәршәнбә көн өйләдән чыгуга, әмма сәгать 2дә никах укылыр, 12 сентябрь. 1800 сәнә дип таралган дәгъвәтнамә, ягъни чакыру кагазы муҗабынча, Шах Мөхәммәд байларның өендә дә туй араклары, мәҗлес кирәкләре хәзерләнгән иде. Менә хәзрәтләр күренде. Әл-Мөхәммәд хәзрәт, Әхмәд Шах хәзрәт, Валиулла хәзрәт, Зәки хәзрәт, Җамал әзин, Хәким карый, Мәрдән суфи бер-бире артлы бай өенә таба киләләр иде. Туйлар мөбарәк булсын Шах Мөхәммәд. Әйе, шулай булсын инде дигән дугалар берлән хәзрәтләр эшкә керделәр. Аннан да атлы килеп чыга, моннан да килеп чыга иде. Күренгәне бер Шах Мөхәммәд байларга килеп сәлам биреп, туйлар мөбарәк булсын сүзләре берлән эшкә юнәләләр иде. Кунаклар килеп бетә язган иде. Бары Фәхри кода Шәһмәрдән ишан берлән Гали бай гына калганнар иде. Узак үтмәде, Камчат бүректән Фәхри кода Саури читек, Саури кәвеш, яшел чапан, яшел чалмадан Шәһмәрдән ишанда баягы туйлар мөбарәк булсын әйтеп эшкә кирип киттеләр. Пар тимер күк атларда озакламаенча Гали бай да килде. Шах Мөхәммәд байларның йортларыннан арткан ат берлән генә дә урам бөтенләй тулган иде. Капка төбендә карарга килгән кешенең дә исәбе хисабы юк иде. Кодалар килеп беткәч, Ишмукаев үзе дә өйгә кирип китте. 3 катлы таш өйнең һәммә yerендә мәҗлес хәзерләнгән иде. Шах Мөхәммәд бай залны бер кат күздән кичерде. 2 табан хәзрәтләр, 2 табан кодалар берлән зал шыгырым тулган иде. Гостиный, түбән өй, чарлакны һәммәсене карады. Күп кешеләр берлән исәнләште, күп кешедән туйлар мөбарәк булсын сүзен дә ишетте. Кирәкле кешеләр беткән төсле күренде. Һәм дөресте дә беткән иде. Шах Мөхәммәд карап бетергәч, хәзрәтләр, эш тәмам инде диде. Мәхәллә хәзрәте Әхмәд Шам муллада тамагын кырып, «Эһе-эһе» дип, «Соң инде укыйкмы, Фәхри агай?» диде. Фәхри, «Әйе, хәзрәт, укыйсыз инде. Шах Мөхәммәд кызы Айсылуны минем углым бик бауга никах укыйсыз» диде. Фәхри бай бу сүзләрне әйткәндә бөтен мәҗлес акыртын гына елмайганнар иде. Шах Мөхәммәд 10 мең мәһәр һәммәсе тәмам диде. Бу сүз соңыннан хәзрәт шаһид фәлән дигән сүзләрне сорамаенча ук, гуя аңарга кыз да, кияү дә ризалыкларын барып әйткәннәр кебек, Шәһмәрдән ишанга күзенең бер очы берлән карап, башын бөкте. Ишан хәзрәт, үзеңез укыңыз мулла Әхмәдшә, үзеңез дигәч, Әхмәдшә хәзрәт тагын бер «Эһе-эһе» дип, «Әлхәмдүлилләh» дип башлады. Бикләгән бер сүзендә калдырмады. Коръән газимнән «Вә ин хифтим илля тәгдилуй» аятын калдырса да, «Мөсәннә вә сүләсән вә рабыгыны» бик сузып, үзенә бер дәрт берлән укыды. Никах та бетте. Фәхри кода берлән Шах Мөхәммәд бай да хәзрәтләр табынында кулларына акча тотып, алды-артлы әйләнеп чыктылар. Биргән садакалар Шах Мөхәммәд байның, Фәхри коданың йөзләрен кызартырлык түгел иде. Хәзрәтләргә 50шәр, мөәзиннәр, кариларга да 25 сум иде. Мәҗлес башланды. Кашык, тарелка кузгалды. Бөтен өйдә чыкыт-чыкыт кашык, тарелка тавышы иде. Узак үтмәде, бу моңлы тавыш та бетте. Акрын-акрын ашлар килә башлады. Килгән аш сайын Шәһмәрдән ишан, яисә хәзрәтләрдән берсе тарафыннан «Бәрәкалла, ашны бик зур хәзерләгән икәнсез, мулла Шах Мөхәммәд» дигән сүз үзенә бер төрле тавыш берлән әйтелә иде. Ләкин бу сүз Шах Мөхәммәд байның да, Фәхри коданың да күңеленә электрик төсле тәэсир итеп, 2 кода да тиреләренә сыймас дәрәҗәдә кәефләнәләр иде. Хәзрәтләр дә белми әйтмиләр лә инде. Укыган кешегә һәммәсе билгеле, кодаларның бу кадәр кәефе киләсен белмәсәләр, яки бөтенләй әйтмәсәләр иде, яисә кәеф таба торган икенче сүз табылыр иде. Мәсәлән, бер дә булмаса, мулла Шах Мөхәммәд үзеңә Аллаһы Тәгалә вә тәбәрәкә яшь кызлар алырга язсын. Абыстаңа әле сөйләп тора иде, «Эһе-эһе, яхшы инде, тынычлык берлә торырга язсын» диерләр иде. Мәҗлес бик зур кырылган иде. Казан ашларының һәммә төрлесе булдыгы шикелле, кондитер ашы берлән дә дөнья тулган иде.
аш артыннан аш килеп, ахырында ширбәт килде. Һәммә кеше бер-берсенә карап, елмаешып, кесәләрен актара башладылар. Бөтен мәҗлесләрдә акча тавышы купты. Шытыр-шатыр иткән кагаз тавышы берлән сирәк-сырак шылтыраган алтын тавышлары бөтен өйне тотты. Озакламады, һәммә тарелка, ием-ием акчалар белән хатын-кыз ягына юнәлә башлады. Фатихадан соң хәзрәтләр баягыча кодаларның тәненә тәэсир кылырлык, ата күркәдин зур иттереп кабартырлык сүзләр әйтеп чыгып киттеләр. Кунаклар таралуы бик хозур булды. Һәммә кеше үз танышы берлә көлешә-көлешә Айсылу берлән бик бауга мәхәббәт теләп чыгалар иде. Хәзрәтләрдән андый сүз ишетелми иде. Алар аның урынына ихсанлы, ягъни ярдәмчел кеше, ихсанлы кеше дип кесәләрендәге акчаларны капшый-капшый сөйләшеп чыгалар иде. Ләкин ишек алдына чыккач та китәргә булмады. Чөнки Шаһмөхәммәд кода кучерларга 3 тәңкә акча, берәр булки, берәр яулык өләшә иде. Дөрес, аны элегрәк тә өләшеп бетерергә мөмкин иде. Шаһмөхәммәд бай һәммә кунак алдында акча кызганмаганын күрсәтер өчен шулай иткән иде. Озак үтмәде, Шаһмөхәммәд бай эшне бетереп кунаклар янына килде. Күзләре ут кебек уйный, һәммә кешенең йөзенә караганда, менә абзаң нишли дигән төсле иттереп карый иде. Шаһмөхәммәднең бу эше дә тәбриксез калмады. Ишан хәзрәт, "Химмәтеңә рәхмәт, мулла Шаһмөхәммәд", диде. Шаһмөхәммәд дип хәзрәтнең ни әйткәнен аңламаенча, "Шулай булсын инде, хәзрәт, шулай", диде. Акыртынлап кунаклар тарала башлады. Кунаклар арасыннан байлык нишләтә, курчак туена никадәр расхут, 2 яктан 40 мең, кеше үз кызын биргәндә дә алай расхут тота алмый, "И байлык яхшы нәрсә соң" дигән сүзләр ишетелә иде. Аман, я Раббым, 40 мең тәңкә, курчак туена 40 мең тәңкә. Кем әйтеп, кем ышаныр бу сүзгә? Ләкин ышансаң, ышанмасаң да, бу курчак туе иде. Һәм чыккан расхут та 40 мең иде. Сез бу эшләр ни өчен, ник курчак туена 40 мең? Бу эштән кемгә файда булды? Әллә гомум милләткә бер файда бармы? Ник булай иткәннәр диерсез? Мин тагы, бу туй курчак туй иде. Чыккан расхут 40 мең идедән дә башка җавап белмим. 40 мең, 40 мең, бер файдасыз 40 мең дисезме? Без илгәре үземезгә кәеф килердә йирләрдән 40 меңнәрне кызганмый идек. Бу туй үзе зур дәлил. Күпме расхут чыкса да чыкты, туй үтте, Шаһмөхәммәд бай берлән Фәхри дә читтә, менә акчаны кызганмыйлар, курчак туена 40 мең тотканнар дигән зур ядкар калдырдылар. Ләкин озак үтмәде, бу сүз аларны мактар өчен булмаенча, яманлар өчен әйтелә башлады. Сөекле укучы бәлки бу эшкә гаҗәпкә дә калыр, хакы да бар. Ләкин һәр нә исә бу эш мөхәррирнең үз хыялы түгелдер, вакыйгадыр. Һәм гаҗәплегендә дә гаепле мөхәррир түгел, бәлки вакыйганың үзе, һәм дә сезнең бу эшкә 20нчы гасыр күзе берлән каравыңыздыр. Безнең эшләрimiz арасында 19нчы гасырда эшләнгән эшнең 20нчы гасырда көлке булуы ис китә торган бер эш түгелдер. Безнең һәммә эшемез шулай. 18нчы гасырда эшләнгәнimiz 19нчы гасырда көлкегә калмыш. 19нчы гасырдагы эшемез 20нчы гасырда, 20нчы гасырдагы эшләрimiz дә 21нче гасыр кешеләренә көлке булуында да шөбһәм юктыр. Һәр нә булса булды, туй бетте. Күп вакыт үтмәде, әлеге Шаһмөхәммәд бай да, Фәхри кода да баягы 40 меңне икенче мәртәбә күрә алмаенча, дөресте генә кирәкләренә тотарга да таба алмаенча вафат булдылар. Сез инде нигә ул кадәр үз хәлләрен белмәенчә, киләчәкләрне уйламаенча кылынганнар диерсез? Эшләгән эшләремезнең ни өчен, ник икәнлеген белмәенчә кылуыбыз Булгарның искедән калган табигатыдыр. Әгәр бу табигать бездә булмаса иде, белмим, без хәзер нинди милләт булыр идек икән. Бабайларның үткән эшкә салават дигән сүзләре берлән күңелебезне җуатыйк та эшемезгә тотыныйк. 19нчы гасырда бер курчак туе 40 мең булдыгы шикелле. Җанлы курчаклар туе да 40 мең берлән калмаенча 80 меңгә бик еш җитә иде. Заманасына күрә гадәте, гадәтенә күрә кешесе, кешесенә күрә гакылы, уе күрәсең инде. Югыйсә безнең заманда ул 40 меңнәр,
80 меңнәр курчак туена тотарга түгел, үземез өчен кирәкле, милләтемезнең җаны дияр дәрәҗәдә булган мәдрәсәләр, мәктәпләр салыр өчен дә юктыр. Еллар үтә бара, халык арасында мода үзгәрде, байларымызның камчат бүрекләре кичерәйде, бикәләремезнең ак калфаклары кыскарды, әмма расхут көннән-көн арта иде. Мода кирәкләре дә, белмим, сәгате сайын үзгәрә иде. Сез ул вакытта гөләмәләр ни эшли иде? Халыкта бу эшләрнең ярамавын, булай кылансак киләчәктә милләтемезнең бетү ихтималын сөйләп, мондый эшләрдән тыелырга вәгазь кылмыйлар идеме диерсез? Мин әйткән идем ләсә, Фәхри берлән Шах Мөхәммәдкә, аның төслеләргә бәрәкалла, һиммәтеңә диләр иде дип. Ләкин озак үтмәенчә гөләма арасында икенче мәсьәлә чыкты, дин мәсьәләсе. Ул да безнең Болгар йортында ястү, ясих намазы фарызымы, түгелме, вакыт керәме, юкмы мәсьәләсе иде. Бөтен Болгар гөләмәсе шуның берлән мәшгуль булдылар. Һичбер мәҗлестә шул мәсьәлә чыкмый калмады. Һәм дә һәр пишмактин ла нусаллим, лам ла яҗуз мәмнух, ягъни риза түгел, буйсынмыйм дигән сүзләр ишетелгән кеби, әфюнле баштан гакыллы ва ныклы дәлилләр дә агып кына тора иде. Бу мәсьәлә көннән-көн халык арасында җәйлә иде. Көннән-көн ике тарафның да сүзләргә сүзләре күбәя иде. Ниһаять, һәр мәҗлис салада казна җыйны хәлен алды. Йомшаграк кешеләр һичбер мәҗлистән башларын авырттырмаенча чыга алмыйлар иде. Бер мулла бер көнне бер тарафта булса, икенче көнне икенче тарафта була иде. Алай булса да бер мәсләксез, сәбәпсез түгел иде. Вак салган көнне ястү тиеш түгел ягында, әфюн салган көнне мутлакан кирәк, хәтта кирәк түгел дигән кешеләрне тәхфир, ягъни кафир ясау кыла иде. Я билгакыз, ягъни киресенчә иде. Шах Мөхәммәд берлән Фәхри булмасалар да, алар төслеләр тагы бар иде. Алар гөләмәләр арасында чыккан бу икенче курчак туена бик кәефләре килә иде. Расхут курчак туе төсле үк түгел, кызыгы һаман кызык. Шуның өчен бу байгуралар бик еш мәҗлесләр ясыйлар, һәм Сазлы күлдә чыккан бакалар тавышына охшашлы муллаларның кычкырышларын, низахларын бик кәефләнеп, Коръуны вуста, ягъни урта гасырлар падишаһларының җарияләре җырлагандагы кеби, башларын селкә-селкә тыңлап торалар иде. Ниһаять, бу эш бик зур иде. Бәлки моңарга тотылган расхутлар да курчак туеннан ким булмагандыр. Гөләмәләр арасында низах купты, дошманлык артты. Һәр тараф рисаләләр яздылар, һәм ике якта үзләренең хак, тегеләрнеке хата дип кенә калмаенча, кафиргә, иманга барып җиттеләр. Сез тагы бу тавышлар, бу низахлар, бу расхутлардан гомумгә ни файда килде дисезме? Тагы шул сөалеңезне китердеңез. Әйттем түгелме соң? Без андый эшләремездә гомум милләт файдасын яки башка бер файданы күзәтмибез. Ул безнең бабайларның иске гадәте дидемиш. Тагы ни кирәк инде? Бу вакытларда халык арасында мәсҗид бина кылына башлаган. Мәдрәсәләр ачылып дәрес әйтелә, сабак укыла башлаган иде. Ләкин мәдрәсәләребез, мәктәпләремездә ни өчен, ник укылдыгы игътибарга алынмадыгы өчен шәкертләремезнең гомеренең күбесе үзләренә кирәкмәс нәрсәләр укы берлән әрәм була иде. Милләтнең рафах, ягъни муллык хәле өчен иң лазым булган әхлак, хөсне мөгамәләгә, ягъни дусларча мөгамәләгә һич әһәмият бирелмәдеге өчен шәкертләремез бер милләтнең башчысы булу түгел, хакыйкатән, ягъни чынында бер эшкә ярамый торган кеше булып чыгалар иде. Бу кешеләр үзләренең тәрбияләре җитмәгәнне белмәү берлән генә калмаенча, мәдрәсәләр, мәктәпләрдә дә тәрбия кылган булып, милләтнең балаларын кешелек дин мәхрүм кылалар иде. Шул кешеләр зәһәре берлән милләтемезнең күп кешеләре бөтен нәрсә хакында ялган уй берлән торып, дөнья ва ахирәткә үзләренә бер төрле назар, ягъни караш кылып, хәтта үлеп тә китәләр иде. Һәр вакыт дөрес әйтүдән яхшы эш юк. Бу муллалар хакында да дөрес әйтергә кирәк. 100дән 95-е мин әйткәнчә кешеләр булса да, берникадәр инсаннар заманасына ярарлык тугры фикерле кешеләр дә булганнар. Ләкин бунлар бик аз улдыкларын динме, яисә үз фикерләрен сөйләргә батырчылыклары булмавыннанмы, халык арасында
кирәге кадәр үз фикерләрен тарата алмаганнар. Кәсеп бу вакытта заманасына күрә ярый иде. Бу тугрыда гөләмәләр никадәр Аллаһы разак, ягъни ризык, садака бирергә кирәк, кәсеп берлән табармын димә, кафир булырсың кебек кәсептән ихлас кайтара торган сүзләрне китап әйтә дип яңлыш халыкка сөйләсәләр дә, бабайларымызның калган сату итү, алыш-бириш итүне бетерә алмаганнар иде. Шуның өчен Болгар сатучылары Азияның һәммә тарафларына китеп зур сатулар итәләр иде. Ләкин bunlarның сатуларының файдалы булуы ни өчен, ник икәнлеген белеп эш йөртүдән түгел иде. Бәлки Азия халкы берлән катышып сату итәргә кеше булмаудан һәм ватандашларымыз русларның әсәрәте тәхетендә изелеп ятулары сәбәбен дин, андый эшләрне эшләү бик аз гынасының көчендин килүеннән иде. Һөнәр дә заманына күрә ярарлык дәрәҗәдә иде. Хәтта болгарлар тарафыннан никадәр заводлар, фабрикаларда ачылмыш иде. Әмма бу фабрикалар, заводлар рус фабрикаларыннан ким эшләмиләр иде. Иген игү, ашлык сачу, мал асрау заманына күрә ярый иде. Ягъни бу эшләрне эшләүдә алга киткән булмасалар да, русларга караганда артка да калмаганнар иде. Замана үтә бара, халык арасында тәбәддилләр, ягъни үзгәреш күренә башлады. Русларның яңа низам берлән ачылган мәктәпләре балаларны икенче төрле фикер берлән тәрбия кыла башладылар. Һәм узак үтмәде, русларда һәр сыйныфның үзенә күрә мәктәпләр тәсис итилде, ягъни оештырылды. Рус милләтенә икенче рух бирелде. Рус дигән гынван, ягъни атама мөхкәдәс сайла башлады. Узакламады, һәр эштә яңа фикерле, яңа мәгълүматлы руслар мәйданга чыкты. Булар кирәк тиҗарәттә, ягъни сәүдә, кирәк башка кәсепләрдә үзләренә кирәкле гыйлемне белдекләре өчен болгарларның кәсепләренә бик зур зарар иттеләр. Чөнки булар үзләренең эшләренең ни өчен икәнен белеп эшлиләр иде. Әмма безнең мәдрәсәләребез һаман шул иде. Фикремез һаман шул иде. Дөньяга назарымыз һаман шул иде. Русларның бу эшләрен күреп, алар артыннан бара башламадык. Бәлки бабаларымыз гадәтен югалтмыйк дип, кирәкмәс гадәтләремезгә чормалып яттык. Гөләмәләребез бәгъзеләремезнең руслардан гыйбрәт алып, үзләренә кирәкле фән тәхсил, ягъни өйрәнү кылуларын күреп, яки хөкүмәт мәктәпләрендә укуларын белеп, замана бузылды. Бу эшләр һәммәсе ахыр заман галәмәте дип кычкыра башладылар. Һәм бу сүзләрнең һәммәсендә дин исеменнән әйткәнлекләреннән халкымызның бик күбесе бу эшләргә, ягъни хөкүмәт мәктәпләрендә тәхсил кылуларына дингә мөхалиф, ягъни каршы килгән эш дип карауларына сәбәп булдылар. Узак үтмәде, болгарлар өчен русча тәхсил кылырга мәктәпләр ачылды. Халыкта тагы яңа фикерләр йөри башлады. Шәһәр халкы, авыл халкы гөләмәсе наданы моңарга каршы килделәр. Һәммә мәҗлестә тавыш, һәммә мәҗлестә шуның хакында низах иде. Халык арасында тагы дин мәсьәләсе чыкты. Гөләмә арасында дин нуктаи назарыннан русча уку хараммы, мәкрухмы, әллә мубахмы мәсьәләсе өченче курчак туе булды. Бу мәктәпләрдә ни укылганын белмәенчә, бәгъзесенең авызыннан көфер дигән сүзләр шаткы кеби оча иде. Гөләмәләр арасында мубах, ягъни эшләсәң гынах та, савап та булмый торган эш, хәтта фарыз дигәннәре дә бар иде. Шул хусуста халык арасында ялган хәбәрләр тарала башлады. Кечкенә бер сүз мәсафә, ягъни ара еракланган сайын үсә-үсә котышкыч була иде. Мәктәпләрдә дин укыталар, һәммә кешегә русча уку лязым булачак имеш. Мәдрәсәләр ябылачак, мәсҗидләр ябылачак, балаларны көчләп алып русча укытачаклар. Фәлән шәһәрдә бер кешенең угылы русча укыган икән, фәлән муллага килгән рус та сезнең динни, безнең динни барыбер бит дигәнди. Аман я Раббы, бу ни куркыныч хәбәрләр. Менә әле күрше хатыны да кунакка барган йөреннән балаларны тиеп киткәнне ишетеп кайткан. Галәви ишанда ахыр яхшы булмас ди. Һәммәйдә күз яше, һәммәйдә хәсрәт. Шәһәрләрдә халык сату итү, кәсеп итүне ташлады. Сала халкы шәһәрләр ни эшләр икән дип һәр көн хәбәр көтәләр, һәр көн хәбәр алалар. Аман я Раббым, тагын кара хәбәрләр. Бер солдат хезмәттән кайткан, баяры бер книгә күрсәткән ди. Анда бер вакыт һәммә халык бер диндә булыр дип язылган ди. Ахыр заман, ахыр заман. Шәһәрләрдә мәчетләргә җыела башладылар.
Салаларда жиын ясадылар. Прошение берик, прошение, падишахның үзенә берик, аз, кис, без үз динемезне ташламыйбыз. Приговор депутат, Петербург, һәммә кешенең авызында кайный иде. Узакламадылар, Русиядә булган һәр мәхкәмәгә, волостной судтан сенатка кадәр прошение яудыра башладылар. Һәммә ирдә бер сүз иде. Аз, кис, үз динемезне ташламыйбыз, һәр прошениедә язылган иде. Хөкүмәт бу эшкә гаҗәпкә калды. Халык арасыннан бу фитнәне бетерергә кеше ибәреп, хөкүмәтнең һичбер андый фикерне юклыгыны бәян кылдырды. Халыкта икенче тавыш чыкты. Русча укылмасын, динемезне ташламыйбыз, аз, кис. Яңадан прошение, яңадан депутат. Хөкүмәт тагы русча укыган кеше укый, укымаганга көчләү юк. Ул да сезгә файда өчен, эшеңез көнеңез рус берлән булгач, русча белү кирәк иш дип халыкны йомшартты. Озак үтмәде, тагы хәбәрләр. Аман Раббым, тагы нинди куркынычлы хәбәрләр. Фәлән авылда ширкәү салырга приговор сораган. Фәлән авылда учитель алынган, фәлән авылга училище салынган. Тагы күз яшьләре, тагы аһлар, тагы хәсрәтләр. Хәтта мич башындагы картлар, карчыклар да бу хәбәрне ишетте. Алар да кайгырды. Һиҗрәт, һиҗрәт, моннан китү. Моңа ничек торырга кирәк? Аз, кис, динемезне ташламыйбыз. Аннан да приговор, мондин да приговор, яңадан прошение, яңадан фитнә. Һәммә халык нишләрен белмәенчә әйберләр сата, юлга хәзерләнә башлады. Аннан берсе китәргә план язып чыгара. Моннан берсе Мәдинәдәге булмаган Габдулла шәйх исеменнән хәзер күчү фарыз икәнлеген язып тарата. Тегеннән берсе Истанбулда тормышның җиңеллеген солтан тарафыннан фәлән нәрсә бирелә диеп үзеннән үрдәк очрайды. Анда бер мәҗнүн төш күргән. Икенче җирдә бер карчык үлгән вакытында угылына кулы берлән кыйбла тарафына изәгән. Һәммәсе китәргә дәлил иде. Улемаларның бәгъзесе рус мәктәпләрендә тәхсил кылган кешеләргә һич курку юклыгын, һич бер вакыт дингә тиелмәячәген сөйләп, халыкка насихат бирсәләр дә, икенче кешеләр тарафыннан бу сүзләр күңел каралудан гына сөйләнгәнлекне риваят кылынадыр иде. Ниһаят халыкның бик күбесе юлга хәзерләнде. Малларын, туарларын саттылар, җиһазларын, әсбапларын тараттылар. Ием кеше сәфәргә китә башлады, һиҗрәт кыла башлады. Авылларда күз яшьләре берлән кыямәт купкан кеби, кайсы туганын, кайсы баласын, кайсы кеше атасын узата иде. Һәр көнне китүче, һәр көнне күз яше, һәр көнне аерылулар, һәр көнне моңлы җыр тавышлары, мәсҗидләрдә тәкбир тавышлары кыямәт көне кебек күренә иде. Кая баралар, кая китәләр, ник китәләр? Бу мәшәкатьләрне ник күрәләр диерсез? Буларга бу мәшәкатьләрне күтәрү хәтта калбкә бер рәхәтлек тә бирә иде. Һәммәсе дин өчен дөнья ташлау диеп бик шатланып әйтәләр иде. Хөкүмәт буларның бу эшләренә каршы килмәде. Булдыра алган кадәр кешеләр ибәреп вагаз әйттерде. Ләкин фитнә көннән-көн зурайды. Көннән-көн халык арасында төрле хәбәрләр таралды. Күчүчеләрнең саны көннән-көн артты. Русиянең һәммә тарафында бер хәбәр, һәммә yerендә бер фитнә иде. Күчүчеләр күчтеләр, монда калганнар да әйберләрне сатып китәргә хәзерләнә башладылар. Һәммә кеше киткәннәрнең хәленнән интегеп хәбәр көтәләр иде. Менә хатлар, менә хәбәрләр, изге yerдән изге хәбәрдер. Изге хәбәр, изге. Киткәннәрнең кайсы Дәрбәндтә, кайсы Батумда, кайсысы Севастополь, Одесста, кайсысы Бакуда факирлектә, мохтаҗлыкта, кая барырга белмәенчә калганнар. Китәргә дә акча юк, кайтырга да акча юк. Кая барсыннар бу бичаралар, нишләсеннәр? Бунларга ни гакыл, ерләренә кайтсыннармы? Ерләре кая? Анда кайтып нишләсеннәр? Ат юк җигәргә, тун юк кияргә, өй юк кирергә, йер юк сөрергә, нишләсеннәр? Бунлар булай, икенчеләре ничек? Шын мөхаҗирләр ничек? Төркиягә чыгып кала алганнар диндә шул хәбәр. Истанбулга чыккач, иң әвәл карантин. Карантин. Ул ниткән карантин? Моннан дин өчен күчә торган кешеләргә. Без күчүчеләр, безгә карантин кирәкмәс, без дин өчен күчәмез. Безгә йер бирегез, ат бирегез, үгез бирегез.
Кайсылар хәтта емеш бакчасы бирегез дип тә язган иде. Сүзләре берлән терек докторларына гүзерләр, прошенияләр биргәннәр. Бер айдан соң карантинда беткән. Буларның да акчалары беткән. Инде ни эшләсеннәр соң? Буларга йир кая, бакча кая, атлар кая, үгезләр кая? Теге язуда һәммәсе язылган иде. Чиновник булырга теләгән кешеләргә кирип укысалар, укыган өчен жалуния да бирелә дип язылган иде ич. Һәммәсе дөрес түгелмени? Һәммәсе ялганмы? Тагы әле аның өстенә төрекләр монда ник күчәсез дип җидәтәләр. Дин өчен анда русча укыта башладылар. Әллә нинди безгә кирәкмәгән нәрсәләр укыталар дигәч тә, бер дә кызганмаенча шаркылдашып көләләр. Тагы мыскыл итеп өстенә сез дин өчен түгел, бәлки наданлык өчен монда килгәнсез диләр. Кайсылары, карындашлар, сез безгә файда итәргә диеп чыксаңыз, кәсеп итеңез. Менә сезгә Көтәхия вилаятеннән йир. Көтәхия Анатолиядә бер шәһәр. Сезгә хәзерләп куйган бакчалар юк. Иң яхшысы, Русиягә яңадан кайтыңыз. Үз кәсемеңез берлән тора башлаңыз. Динегезгә бер кеше дә тимәс. Русча укыту сезгә зарар түгел ул. Укысалар, укытсалар, бик укыңыз. Укытмасалар да укырга тырышыңыз. Әгәр сез безгә безне укытмыйлар дип килсәңез иде, без сезне кызганыр идек. Сез безне укыталар дип монда ислам динендә фарыз булган гыйлемнән качып киләсез. Үзеңез мухаҗир фи сабилиллаһ дисез, ягъни Алла юлы өчен күчеп китүче. Бу һиҗрәт түгел, бу наданлык кына дип вагаз итәләр иде. Бу вагазлар Русиядә вакытта булса иде, бәлки тыңлаган булырлар иде. Хәер, Русиядә дә мондый вагазларны ишеткәннәр иде дә, аларны күңел каралганнан гына әйткән кешеләр сүзенә багышлаганнар иде. Дөресте, бунларны котырткан кешеләрнең күңелләре каралган икән. Татар гакылы артыннан йөридиләр, бик дөрес сүз. Булар да хәзер һәммәсе һиҗрәт түгел, үз җирләрендә туру фарыз икәнлеген белделәр, әмма соңрак. Монда калган карындаш кабиләсе байрагы бер аягына кәвеш, бер аягына төрек ботинкасы киеп булса да кайттылар. Әмма фәкыйрьләр мәңге гөрбәттә, мәңге фәкыйрьлектә калдылар. Туган йөрен, карындаш кабиләсен бер күрер өчен зар йыглап, фәкыйрьлектә үлеп беттеләр. Монда калганнары да әйберләрне сатып, мал-туарларын таратып китәргә хәзерләндекләреннән, аларга да илгәреге дәүләтне җыю, илгәреге малны кайтару бик җиңел булмады. Нәйсә бунлар үз җирләреннән кузгалмалдыкларыннан еллар да яхшы килү сәбәпле акыртын гына искечә тора башладылар. Алай булса да, бу фитнә һәр кешенең күңелендә бер җәрәхәт калдырганга, бик озак еллар онытылмады. Тагы акыртын гына искечә тора башладылар. Яңа эш юк иде. Гәрчә Казанда матбагалар булып, һәр лисанда китап бастырырга, әдәбият нәшр итәргә рөхсәт булса да, дин китапларына башка Сәйфел-Мөлек, Йосыф китабы вә башка нә кешегә, нә дөньясына, нә әхирәтенә файда бирми торган китаплар басылса да, кирәкле фән китаплары, әдәби хикәяләр, милли театр уеннары һич күзгә башка күренми иде. Халык та, әлхәмдүлилләһ, тынычлык дип, яткан ягы берлән ята иде. Менә тагы яңа хәбәрләр. Яңа укыту чыккан ди. Ысулы Изидме ди, ысулы Язидме ди. Иске китапларны укытмыйлар ди, үзләре китап чыгаралар ди. И Раббым, тагы нинди эшләр? Ит үзендән кортлый диләр. Бик дөрес, үз арамыздан чыккан бит. Ул нинди эш ул? Булай укыту ярамый дип әйтәләр ди. Әбҗәтне бөтенләй калдырганнар ди. Иҗек тә укытмыйлар ди. Аккыш баласы төсле тыйсынта дип сайрап торучы балалар булмаса, мәдрәсәләрдә, мәктәпләрдә ни ям булыр? Белмим инде, белмим. Ахыр заман бигрәк якындыр ахырсы. Берсе бетә, икенчесе килеп чыга. Моны кем уйлаган иде? Я шәйхем мәдәд, ягъни ярдәм. Гөләмәләр ни карыйлар? Ник халыкка сөйләмиләр? Бу нинди эш бу? Әле бер китапта ләне калдырганнар ди. Урыска тарту шул инде. Урыска. Гөләмәләр арасында тагы тавыш, тагы низах. Булай укыту ярыймы, юкмы? Әлбәттә ярамый. Булай укытылса, бөтен кеше язу таныр, бөтен кеше укый белер. Төрки телендә кирәкле китаплар булса, укыган кеше һәммәсе мулладан сорамаенча үз хаҗәтен белер. Аннан ары муллаларга ни кала?
Ни сөйләсә, аны дөрес сөйләргә кирәк. Әле хәзер муллалар, ай ахмак, китапта шулай әйткәннәр дисәләр, бөтен мәҗлис авызын ача алмый иде. Инде бетте, гыйләмага кадер бетте. Һәммә кеше укыгач, һәммә кеше белгәч, ул нигә ярый? Ахыр заман галәмәте, ахыр заман тавышы һәр җирдә ишетелә иде. Бу вакыйга әүвәлгеләргә караганда да зур булды. Чөнки бу үз арамыздан чыкканга күрә, бик күп кеше булай укытуны яратмасалар да, яратучылар да бик күп иде. Узак үтмәде, шәһәрләрдә ысулы җәдид мәктәпләре ачыла башлады. Гыйлем арасында сүз күбәйде. Кара халыкта арышның пыты ничә тиен, тире бәһәсе кыйммәтме урынына ысулы җәдид нишли әле? Фәлән хәзрәт аларны бик сүккән дип әйтәләр, дөрестме сүзләр ишетелә башлады. Халык арасында 4нче курчак туе әвәлгеләрдән дә ким булмады. Курчак уйнаучы сакаллы балалар, байлар тагы бу эшкә катыштылар. Һәр кеше үзенә бер төрле сүз сөйли иде. Тагы бәхетсезлеккә каршы гәзитә дә шуны яза башлады. Халык арасында тагы гәҗитче ни яза, бик мактыймы инде ысулы җәдидне сүзләре ишетелә башлады. Улема арасында тагы низах, тагы кычкырыш. Кафир, кафир. Ысулы җәдид хәрам. Гәҗитчегә ышанырга ярамый. Ул ни белә? Фәлән ишан әле бер ысулы җәдид кешесен пароходта күргән ди. Йер түгәрәк дип әйтәләр ди. Аңарга инде кем ышансын? Берсен-берсе рәт кылып, ягъни кире кагып, китаплар чыга башлады. Һәммәсе дингә тәтбиқ, ягъни яраштыру кылган булып, нә динне белмәенчә, нә ысулы җәдид нидән гыйбарәт икәнлеген белмәенчә, рисаләләр яза башладылар. Табигатьтә бер кагыйдә бар. Бер яңа эш чыкса, ул мутлакан үсә. Шул кагыйдәнең дөрестлегеннәнме ысулы җәдид көннән-көн алга бара иде. Бу эшләргә караганда бер вакытны бөтен халык арасында шулай низам берлә укыту таратылып, безнең Болгар милләте дә башка милләт төсле булу өметен уйлатуда иде. Ләкин безнең бәхетсезлеккә каршы булар арасында да төрле низахлар чыкты. Милли файдадан битәр шәхси файдалар карала башлады. Төрлечә тарикларга, ягъни юлларга бүленә башлады. Һәр кеше үзе белгәнчә, дөрестен әйтсәм, үзе белмәгәнчә мәктәп өчен китаплар чыгара башлады. Бу китапларны үз мәктәбендә һәм якыннарның мәктәбендә укыттыра башладылар. Бу китаплар күбесе ысулы тәгълимгә муафиq булмаганга, ысулы җәдид исеменә бәтнәм, ягъни яман ат бирә башладылар. Казанда, Оренбургта, Троицкида, Уфада, Чистопулда, Каргалыда, Семипулатта, хәтта Астраханда да ысулы җәдид мәктәпләре ачылды. Карайларда да, ягъни авылларда да мәктәпләр күренә башлады. Яңа укыту һәммә җирдә акыртын гына тарала башлады. Һәр нә кадәр укытулар төрлечә булса да, һәм ысулы тәгълимгә муафиq булмаса да, әвәлге Нух заманнан калган ысулга караганда файдалыгында шөбһә юк иде. Һәммә җирләрдә мөгаллимнәр кирәк була башлады. Халыкта укыту сүзләре еш-еш сөйләнә башлады. Мөгаллимнәр өчен дарил мөгаллимин кирәклеге ва иске мәдрәсәләрнең эшкә ярамавы да ачык фикерле кешеләр арасында кат-кат сөйләнә башлады. Халык арасында хәмият, ягъни башкаларның зарарын күрүеннән саклану, инсаният, ягъни кешелек дигән сүзләр ишетелә башлады. Тәрҗемән гәзитәсенең һәр номерында мәгариф ва тәрәккый милләт өчен чаралар эзләү лазым иде ки, мәгарифсез милләт җансыз кеше кеби улдыгы ачык-ачык иттереп, кай вакыт бик ачы, кай вакыт төше гыйбарәләр берлән мәкаләләр күренә башлады. Мәктәпләргә мөгаллимнәр хәзерләү лазим улдыгыннан, анда-монда ысул кергән кешеләрдән, күбрәк җирдә ысул дигән сүзне ишеткән кешеләрдән мөгаллимлеккә өйрәнә башладылар. Бу эшләрдә дә байларның бик зур катышы булды. Бик күбесе моңардан курчак туйлары ясашып, килгән кешеләрдән иң әвәл үзенең кылган эшләрен "Әлхәмдүлиллаһ, мин мактанмыйм, менә Ирсай авылны мөгаллим җибәрдем, Борнай авылына барган идем, муллаларына әйттем: "Эй хәзрәт, сез шулай өйрәтәсезмени? Сезнең халык шуны беләмени? Укыткан балаларыңыз кая? И дин караклары" дип әйттем дигән сүзнән соң, милләт өчен бәгъзен иң лазим эш тәҗвидне бик яхшы белү. Бәгъзесе остазлар, хәлфәләр, башка улуг кешеләргә, байларга тәгъзим кылуны өйрәтү иң тиешле идекне тыңлаучыны
теләсә нинди кеше булсын, үзенең рече, хөтбә берлән тәмам туйдырып чыгаралар иде. Бәгъзе аңлаган кешеләр безгә хәзер ничек булса укырга, укытырга кирәк, ни булса да укысын, ни белсә дә белсен, рус мәктәпләрендә укырга кирәк, үз мәктәпләрimiz юк, алардан качмаска кирәк. Барыбер качып кутыла алмыймыз. Милләтебезне инкыйраздан коткарасымыз килсә, мотлакан рус мәктәпләрендә уку тиеш. Без хәзер гомуми эшләремездә үз файдаларымызны бик тикшермәскә кирәк. Милләтебез бик артка калган. Милләтебезне башка милләтләр арасына кертер өчен һәммәмез бар куәтебез белән тырышырга кирәк. Ихсан байның сүзе берлән милләт алга китмәгән шикелле, Галимулла сүзеннән дә милләткә һич файда юк. Эшкә тотынырга кирәк, эшкә. Аңлаган булып сөйләп йөримез, милләт димез, тәрәккый димез, мәдәният, мәгариф димез. Бунларның берсен дә аңламый әйтәмезме? Әллә аңласак та, хәзер безнең заманда шул сүзләрне әйтү мода булганга күрә генә әйтәмезме? Бәгъзе кешеләр мода булганга күрә әйтәләр, ләкин аңлаганнарыңыздан милләт намына эшкә тотынуыңызны үтенәм. Аз булса да эшлә. Эшләгән эш бер вакыт файдага ярый. Булай сөйләүдә ни файда бар? Ул варенье берлә чәй янында сөйләүдән генә нә милләт таракый итә, нә милләтнең бер кирәге бетә. Әгәр без милләтебезнең хакыйкатьтән артка калуын аңлаган булсак, җиң сызганып эшкә тотыныйк. Әгәр аңламаган булсак, сезгә әйтәм, дусларым, бу көенчә барсак, милләтебез бетәчәк, бетәчәк. Милләтебезнең рухын саклар өчен нә мәдрәсәләребез бар, нә мәктәпләребез бар, нә милли театрыбыз бар, нә үз телебездә, үз мәгъишәтебездә язылган хикәяләребез бар. Бунларның һичберсе булмагач, ничек бу милләтнең истикбалы парлак, ягъни киләчәге яхшы дия аламыз? Яки эшкә тотыну, яки инкыйраз, сез туганнар аңлаганнар, иң әүвәл үзебезне кеше ясарга тырышыйк. Моның соңында һәммәбез дә милләтнең иң кирәкле тарафларын карап, милләткә хезмәткә тотыныйк. Бу эшләребез үзебезгә исем алыр өчен генә булмасын, милләт файдасы өчен булсын. Вакыт җүзъи, ягъни вак эшләргә әһмият биреп, милләтебезне иң кирәкле эшләреннән мәхрүм калдырмыйк. Әйткән идем ласа, укыйк, укытыйк дип. Тагы шул сүземне әйтәм. Безгә хәзер үз мәктәпләребез, мәдрәсәләребез биргән мәгълүмат кына итәрлек түгел. Шуның өчен рус мәктәпләрендә укыйк, рус мәктәпләрендә укытыйк. Бик күп кешеләребез кеби ярар иде дә булмый инде дип, үзебезне яки балаларыбызны наданлыкта, ялган фикерләр, ялган уйлар, ялган хәмиятләр берлән шылгап калдырмыйк. Рус мәктәпләрендә укып күңел карала дигән сүзне сезгә әйтергә оят инде. Әввәлдә русча гына укыган мирза балаларын мисалга китермәңез. Алар милләт фәлән дигән сүзне аңлап укыганнар түгел. Белмим, күңел каралу, ялган уйлар, дөньяга ялган карашлар бетү булса, ул каралу түгел, агару дигән кебек сүзләр сөйләсәләр дә, мондый кешенең сүзенә бик үк игътибар кылмыйлар иде. Мәдрәсәләрдә тәртип берлән тору, тәртип берлән тәхсил кылу мәдәрисләр арасында да бик музаккара кылына башлады. Бик күбесе булай укуда бер мәгънә юклыгын аңлаганга, тәртипне бик кабул итәргә телиләр иде. Ләкин шул мәдәрисләр вакытлы гына керер, фәненә күрә мәдәрисе булыр сүзләрне ишеткәч, ниндәй аңлаган мәдәриснең дә йөрәге шу итеп китә иде. Чөнки күз алдына үзенең хәзер зур чалма киеп, башны бер яккарак салындырып, кулына калын катыргылы китап тотып, дәрескә дип, бик зур эш иттереп бару килә иде дә, ислах кылынса, андый кыяфәтләрнең бер дә кадере калмавын уйлап, ничек булса да аңарга гына шул илгәрегечә калдырып, ислах кылдырырга тели иде. Шуның өчен үзенең киңәшчеләренә, милла салих алай мәслихәт булмаз. Сезнеңчә ничек соң? Шәмсетдин агай, мин мәслихәт дисәңез разый, ләкин шәкертләр ул вакытта әдәпсезрәк булыр диләр иде. Мондый кешеләр үзләрен бик зур, һәммә кеше кадерләргә, олугларга тиеш заты галиләр дип белгәнгә, шәкертләрнең ул тәкъдирдә бунларны мөдәррис итеп кенә күрүләрен бер дә күтәрә алмыйлар иде. Үзләре сүз арасында милләткә хезмәт итү хакында бик озын сүзләр сөйләсәләр дә, бу тугрыда эшләреннән генә
Милләткә ни булса да булыр, үземнең дәрәҗәмне бөтенләй үк төшереп ибәрәсем килми дип уйлыйлар иде. Мәдрәсәләрдә дә вакыт үтә-үтә аз гына булса да үзгәрүләр күренә башлады. Гәрчә тәгълим-тәгаллимдә тәртип кабул ителде диер дәрәҗәдә булмаса да, шәкертләр өчен урыннар иркенәйтелә башлады. Мәдрәсәне пак тотуда бидгат булса да, бидгат хәсәнәдән, ягъни күркәм яңалыктан сайыла башлады. Һаваның барлыгына булса, бозылуына ышанып ук бетмәсәләр дә, кеше әзрәк булса, сугышка иркен булуына инкар кылмый башладылар. Бәгъзе мәдрәсәләрдә дәрес тәртипләре дә ислах кылынган иде. Ягъни илгәреге тәртипләр алыштырылган иде. Ләкин илгәреге тәртип ысулы тәгълимнең бер кагыйдәсенә тугры килмәсә, яңа программ, яңа тәртип икенчесенә килми иде. Бу мәдрәсәләрне мәдрәсә дисәк тә ифтира, ягъни ялган була. Мәктәп дисәк тә ифтира була. Белмим инде, гаҗизхана дисәк ничек булыр. Минемчә, бу исем дөрестрәк булырга кирәк. Чөнки монда укый торган кешеләргә безнең халкымыз рәзил, ягъни түбән, фәкыйрь, бәхетсез кешеләр дип карыйлар. Һәр ни булса да, безнең тарафымыздан милләтне алга ибәрер өчен һичбер эш булмаса да, мәдрәсә шәкертләре арасында яңа фикерләр туа башлады. Русча укуның игә кайтканда пароходта очраган марҗа берлән сөйләшер өчен генә кирәк түгел икәнлеге аңлашылды. Гәзитә уку, яңа китаплар уку, төрекчә тарих, төрек романнары уку күзе ачыграк кешеләр арасында бер гадәт булып китте. Мондый шәкертләр үзләренең кеше икәнлекләрен һичбер кешедән курыкмый, теләсә ни эшләргә ихтиярлары бар икәнлеген белделәр. Алай булса да, Коруны выста гадәте булган Фатиха, бәддуга дигән сүз бунларны тимер чылбыр төсле мәдрәсә сасыларын иснәргә бәйләп тота иде. Акрын-акрын русча уку шәкерт арасында җәелде. Җәйләрдә рус авылларына барып, яки бер шәһәргә барып уку гадәт төсле булды. Һәр шәкерт гәзитә аңларлык русча белүне бик зур сәгадәткә саный башлады. Бу елларда тагы бер бәхетсезлек килеп чыкты. Русиядә гомуми тәхрири нәфүс, перепис мәсьәләсе халык арасында тагы бик зур низа куптарды. Ләкин бу елларда халкымыз арасында шактый аңлаган кешеләр күп булгангамы, бу мәсьәлә әвәлгесе кеби үк куркынычлы булмады һәм тиз басылды. Мәйданга яңа әдәбият чыга башлады. Тәрҗемән гәзитәсе, урыс гәзитәсе, төрек гәзитәләре уку халык арасында бер мода булды. Яңа рухта яңа әсәрләр халыкка тәэсир кыла башлады. Фәнни рисаләләр, гыйбрәтле милли хикәяләр, халыкны уятыр өчен язылган китаплар гомумдә мәкбул була башлады. Тагы яңа өметләр туа башлады. Русиянең һәр yerендә җәмгыяте хәйрияләр ачыла башлады. Фәкыйрьләр карау, аларга ярдәм итү, исламият мәйданга чыкканнан бирле мәгълүм мәсьәлә булса да, бездә 19 гасырның ахырында гына аңланылды. Бөтенләй аңламый калуга караганда бусы да ярый әле. Бил-фигыль, ягъни чынлыкта эш булмаса да, шактый гына эшләргә юл ачылган иде. Халкыбызның уку ягы бу дәрәҗәдә булса да, ягъни гомумән алга китү булса да, тиҗарат җәһәте бик каты тәннәзел иткән иде. Бик күп фирмалар банкрот булган. Илгәреге сәүдәгәрлек табигаты бетмәсә дә, бик кечкенә эш берлән генә кәсеп итә башлаганнар иде. Кызыл мал берлән сату итү, вак-төяк галантерейный әйберләр берлән сәүдә бетмәгән булса да, күбесе лимон, әфлисун, алма, карбыз, иске мыскы берлән сату итүдән уза алмыйлар иде. Банкрот булу халык арасында гадәт булганга, безнең болгар сәүдәгәрләренә һәммә yerдә ышаныч беткән иде. Шуның өстенә бу калган сәүдәгәрләрдә дә ни өчен икәнлегене белеп эш йөртү гадәт булмадыгыннан, буларның да тиз көннән исемнәре югалачагы билгеле иде. Иң кайгылысы шул иде. Халкымыз әхлак җәһәтеннән бик бузылган иде. Казан халкы бөтенләй itlikкә салынган иде. Көндезләрен вак-төяк сату иткән булып маташалар да, кичләрендә гостиницалар, пивной ва фәхиш урыннарда кичләр үткәрәләр иде. Исереклек шул дәрәҗәдә тараккый иткән иде. Әйтеп бетерерлек түгел. Зина, фәхиш тә иң кабахәт дәрәҗәдә патшалык сөрүдә иде. Һәр yerдә башы ачык ислам кызлары, мөселман хатыннары күзгә күренә иде. Бу эшләрнең бу кадәр артуына сәбәп тә халкымыз арасында эчү ва исереклекнең артуы иде. Ирләрimiz көне-төне кәсеп иткән акчаларын хатыннарына
балаларны алып кайтыр урынына фәхишханәләрдә яки мәйханәләрдә вакытларын үткәрдекләреннән, хатыннары теләр-теләмәс тамак туйдырыр өчен булса да фәхиш юлына кереп китәләр иде. Икенче, асрау тоту шәһәрләр гадәтедер. Бу асрауларның бик сирәге генә бай яки бай угылының кулыннан котылалар иде. Һәм бәгъзе кешеләребез арасында фәкыйрь кешеләрне акчага кызыктырып, кызларны харап итүдә бик таралмыш иде. Шул сәбәпләр өчен Казан хатын-кыз арасында бөтен гомерен әрәм итеп, ир ләззәте, бала ләззәте татымыйнча, үзләренең бөтен исемнәрен югалтып, дөньяның иң кабахәт ирләрендә җиназалары күтәрелүчеләре дә бик күп иде. Әхлак җәһәтеннән башка якта бик күп кимчелекләр бар иде. Мәсәлән, чибәррәк бер кеше Казанның печән базарыннан бер мәртәбә чыкса, икенче мәртәбә я чыга ала, я юк иде. Яхшы дигәннәре мин яхшы дип гыҗып, ягъни тәкәбберлек берлән тулган иде. Усал дигәннәре мин барбыр инде усал исемен күтәргән дип, усаллыгын арттыра гына бара иде. Буларның һичберсенә сүз әйтеп аңлатуның чарасы юк иде. Чөнки һәммәсе үзе язу танымаган булса да, үзен бер галим, бер әдип, бер философ дип белә иде. Һәммә эшләргә катышырга итәрлек гыйлемем дә бар, акылым да бар дип, һәммәсе эченнән генә менә абзаң нинди дип күкрәкләрен кагалар иде. Буларда тагы бер кызык ихтикат, ягъни ышану бар иде. Кеше нинди начарлык кылса да, намаз уку берлән кичерелә, нинди начарлыкта русча белүдән артык күрелә иде. Чөнки русча белмәгәннәргә үз араларында агай-эне диләр иде. Шул исем тегеләрнең бөтен гөнаһларын кичерә иде. Бәлки һәр надан милләттә шундый кимчелек бардыр. Без әле бөтен дөнья хәлен карамаганга, аларның табигатьләренә, килешләренә, кыланмышларына карамыйнча үз хәлемезне гел тикшерәмез. Гомумән караганда, бу гасырда милләтебез бик тәнәзел иткән иде. Европа берлән катышу хусусән руслар берлән муанасәт, ягъни аралашу артса да, анлардан да әхлаксызлык, исрафчанлык, вөҗдансызлыкка башка әхлак өйрәнә алмаганнар иде. Чөнки бунларның иң сәфилләре, иң начарлары берлән катышалар иде. Дөрес чибәррәкләре берлән катышучылары да бар иде. Мәсәлән, мирзалар, аларның күбесе рус мәктәпләрендә укыган һәм русларның гали фикерле кешеләренең әсәрләрен күргәннәр иде. Шулай булса да, белмим, алар үзләренең булгарлыкларын онытканнар иде. Әллә үзләрен үк онытканнар иде. Бу гасырда булардан зарардан башка һичбер файда булмады. Булар үзләренә башка милләт кешесе кебек күреп, милләттәшләренә татар дип әйтүдән башка бер яңа эштә чыгара алмадылар. Һәр вакыт милләт хакында сүз киткәндә, кайсысы безнең татардан, кайсысы татардан буламысың дип кул гына силтиләр иде. Гүя ки милләтнең бу кадәр артка калуы буларга башка булгарлардан калганла. Дөрестен әйткәндә, халыкның алга китмәвенә сәбәп булар татар дигән булгарлар түгел иде. Бәлки татар дип үз милләт дин үзләре качкан татарлар иде. Чөнки булар рус мәктәпләрендә укыгач, үз милләтебезнең кайсы төше йетми, алга китәр өчен ниләр кирәк, шуларны уйлап, сырхау милләтебезнең авыруын белсәләр дә, һичбер дару бирмиләр иде. Күбесе булгар милләте тараккыйны кабул дип тә белми иде. Дөрестен генә әйтсәк, бу кешеләр русча уку, фәнүне җәдидә, ягъни яңа фәннәр белү, яңа әдәбият күрүгә замана модасы дип кенә карыйлар иде. Камалаты нәфис, ягъни рухи камиллек өчен яки милләткә файда итәр өчен түгел иде. Әмма гыйләмәгә килсәк, бу гасырда алардан бер нәрсә дә чыкмады. Яңа тарикат, яңа ишанлыклар, дөньяга яңа ялган карашлар, гавамны алдарга иблис үзе белмәгән хәйләләр чыкса да, булардан да милләткә килгән файда түгел, гомум милләткә ишан хәзрәтнең кырсагы берлән Мәгъдүм әфәнденең дән артмый иде. Дөрес, файда иткән галимнәр, файда иткән мирзалар да бар иде. Ләкин алар 100гә 1 түгел, 1000гә 1 иде. Бу гасырда гылуми исламия тәхсил кылып, русча укыган кешеләр яки төрек гарәп әдәбияты берлән күзләре ачылган кешеләрнең үзләреннән зур файдалары күренде. 19 гасырның ахырында күренгән яңа мәктәпләр, яңа китаплар аларның сәмәрии гайрәтләридер, ягъни гайрәт җимеше. Әгәр булгарлар арасында шундый яңа фикерле дигән бер сыйныф килеп чыкмаган булса иде,
Бу вакытка кадәр яткан ягымыз берлән ятар идек. Рәхмәт бу кешеләргә. Болгар дигән бер халык бар икәнлеген үземезгә белгерттеләр. Үземезнең кайсы җирләремездә кимчелекләребез бар, шуларны күземезгә күрсәтә башладылар. Үз милләтебезне терелтү өчен чаралар эзли башладылар. Үзләрен үзләре фида кылдылар, рәхәтләрен югалттылар. Бөтен милләтебезнең уятсыз кешеләреннән төрле кабахәт сүзләр берлән сүгелүне дә күтәрделәр. Вә төрле ялган ифтираларга, ягъни яла ягуга разый булып, милләт юлында кылган хезмәтләренә рәхмәт, ял сорамаенча һаман эшләрендә булдылар. Күзләреннән яшьләр чыгарып, халыкка безнең милләтебезнең бу китеше өметле түгел, ләкин милләтебез мөнкариз булмасын, ягъни бетмәсен, халкымыз бетмәсен дисәк, милләтебезнең кирәкләрен карау тиеш идекен. Көне-төне зурысына, кечесенә сөйләделәр, ләкин ни файда? Гөҗепле болгарлар япь-яшь, сакал чыкмаган, якасының карасы берлән күлмәк ялавы күренмәгән, башында чалмасы юк кәкрәймәгән муенлы, яннан сасы тирисе чыкмаган бер егетнең сүзен ни эшләп ишетсеннәр дә, аның сүзеннән ниндәй гайрәт алсыннар. Шулай итеп, бу гасырда үтеп китте. 20нче гасыр башланды. Бу гасыр безгә ни бирә? Бу гасырда безнең болгарлар ни эшли дип уйлый башладылар. Фикерле сыйныфына кергән кешеләр бу гасыр безнең өчен тәрәккый гасыры булса иде дип дугалар кылалар иде. Һәм дә үзе дә бу гасырның башында ук тәрәккый галәмәтләре күренә башлады. 19нчы гасырда башланган әдәбият нәшре бу гасырда акрын-акрын тәрәккый итә башлады. Милли хикая көннән-көн күбәя башлады. Аннан да, моннан да яңа эшләр, гыйбрәтле хикаяләр күренә башлады. Фикерлеләр арасында театр, милли театр кирәклеге сөйләнә башлады. Байлар арасында да милләткә кирәкле кешеләр хәзерләү тиеш икәнлеге беленә башлады. Рус мәктәпләрендә укыган кешеләргә кыек күз берлән карау азая башлады. Бухариларның ялган фикерләренә, әфьюн берлән шеригән башларыннан чыккан сүзләренә Коръән аяты күк карау бетә башлады. Хәтта милләтебезнең бу кадәр артка калуына сәбәп шулар идеке сөйләнә башлады. Һәр яктан тәрәккый хәбәрләре колакларны шыгырдата башлады. Оренбург, Троицкий, Уфа, хәтта Казан күк шәһәрләрдә сала муллаларын сугыштыру өчен яки авылдагы Әхмәтҗан агайның кызын остазбикә итәр өчен салган мәчетенә караганда, кечкенә генә булса да мәктәп салуның файдалы икәнлеге беленә башлады. Мәдрәсәләрне ислах кылу яңа бер мәсьәлә булып халык арасында кабарды. Мең шөкерләр булсын, әфьюнле башлы муллалар ахирәткә юнәлә башладылар. Аллаһы Тәгалә урыннарын иҗмах кылсын. Тәрҗемән гәзитәсе һәр номерында тагы әһәмиятле мәкаләләр нәшр кыла башлады. Рус гәзитләрендә дә мөселманнар тарафыннан язылган мәкаләләр күренә башлады. Һәммәсе Русиядә булган мөселманнар берлән русларның иттихадына, ягъни берләшүенә хезмәт итә иде. Рус мәктәпләрендә көннән-көн укучылар күбәя башлады. Казан, Оренбург халкы арасында да рус мәктәпләренә кирип тәхсил итү, хәзрәт Фатиха бирсә, бик зарарлы түгеллеге сөйләнә башланды. Алай булса да, тиҗарәт вә һөнәр мәктәпләрендә ислам баласының аяк басканы юк иде. Хатын-кызны укыту, хатыннардан мөгалимәләр җитештерү 19нчы гасырда ук башланган булса да, бу гасырда чынлап сөйләнә башланды. Билгеле, бу мәсьәләдә әүвәл муллалар тарафыннан бик каты уклар берлән атылды. Ләкин озакламады, уклары файда итмәгәнне, порохлары начар икәнлегене аңладылар. Гавам халкы да бунларның кычкырган сүзләре буш, юк сүз аткан уклары, туплары халыкны куркытыр өчен генә икәнлеген һәм шарт иткәннән башка әсәре калмавын белделәр. Кызлар өчен мәктәпләр ясый башладылар. Яшьтән тол калып, ничә еллар эштә гомерен кичергәннән соң, эштә балмаенча, сабак кызлары укытырга тотынган карчыкларга кадер бетә башлады. Кызларны мөгалимнәрдән укыттыруны да бик чит күрми башладылар. Рус мәктәпләрендә аз гына булса да, бу көнгә кадәр укучыларыннан һич файда булмаса да, ислам кызлары күренә башлады. Бер милләтне тәрәккый иттерер өчен иң әүвәл ана yetiştirү кирәклеге фикерлеләр тарафыннан язылган рисаләләр дә күренә башлады. Һәм сирәк-сырак кына булса да, аналыкка хәзерләнгән кызлар ишетелә башлады. Кызлар язу белсәләр,
егетләргә хат язалар мәсьәләсе яңадан башыннан аягына кадәр мөхакәмә кылына башлады. Һәммә йирдә дә укыган кеше берлән укымаган кешенең бер түгеллеге беленә башлады. Хатын-кызларның кеше идекләре, аларның да дөньяда булган һәрбер нәрсәдән файдаланырга хаклары булдыклары, аларның кәнизәк түгеллекләре һәм ирләрнең куәй шәһванияләрен ифадә кылыр өчен генә, ягъни җинси куәт үтәү өчен генә яратылмадыклары, нинди ризаләтне җигәргә дә ярый торган бер бәддига төшкән, сачлары озын, акыллары кыска бер хайваннар гына түгеллекләре һәммә йирдә сөйләнә башлады. Алай булса да, аларның шул хәлләреннән файдаланып, үзләрен урта гасыр падишаһлар төсле һәрвакыт кадерләнеп кенә торасы килгән кешеләр бу эшкә бер дә разый булмадылар. Хусусан гөләмәләр, әйе, шәргы шәриф хатын-кызларны укыту зәләл, ягъни бузыклык дип әйтә инде мәсьәлән дигән сүзләре берлән бик каты мөгәрәзәләр кылсалар да, аларның халык арасында рәтләп игътибарлары юккамы, әллә замана шуны үзе теләгәнгәме, хатын-кызда уку көннән-көн арта иде. Һәр милләтнең яртысы хатыннар, һәр милләтнең рухын саклаучылар хатыннар, һәр милләтнең теленең хусусый тәләффузларын, ягъни әйтелешен, шивасын саклаучылар хатыннар, киләчәктәге ата булачак ирләрне, ана булачак хатыннарны тәрбия кылучылар хатыннар идеке һәр кемгә мәгълүм бер мәсьәлә булгач, минемчә аларны тәрбия кылырга кирәкме, я юкмы мәсьәләсе һәр кемгә җавап бирерлек бер нәрсәдер. Һәм шул кадәр тамаклар авырттырып кычкырышырлык, укыса егетләргә хат язар, фәлән итәр, икенчеләре укымаса егетләргә хатын барыбер язар да, үзе язу белмәгәч кешедән яздырыр да, гыйффәте дә югалыр, сире дә чыгар кебек низахларга һич урын калмыйдыр. Яхшы ананың баласы яхшы, кыйты ананың баласы әшәке булуында һич кемнең шөбһәсе юктыр. Һәммәмезнең белгән кешеләремездән генә гыйбрәт алырга кирәк. Әдәпле Михринең кызы һәр вакыт әдәпле булдыгы кеби, уятсыз Мәрфуганың Әсмәсе дә һәр вакыт ирдәүкә кыз булдыгы һәммәмезнең мәгълүмедер. Әгәр тәрбияле ана булса, баланың киләчәктә кем булачагын уйлый ала торган хатын булса, ул билгеле баласына ашату ишертү, ирне ачуланса, сандык өстенә күтәреп бәрү берлән генә канәгать кылмаенча, аның хылкының яхшы булуы, сәламәтлегенең саклануы, мәгълүматының артуы, күзенең ачылуы өчен дә тырышачактыр. Билгеле, бу аналар милләт вә дин нуктаи назарыннан һәм җәмгыяти бәшәрия, ягъни кешелеклелек җәмгыяте нуктаи назарыннан бик мөхәддәс затлар булачаклар. Һәм дә милләт, дин җәмгыяте бәшәриягә зур хезмәт итәчәкләрдер. Әмма укымаган, тәрбия алмаган ирләрне дә шул яз көнендә сыерлар үгезләрне өчен телиләр, шуның өчен генә кирәк дип белгән хатыннардан һәм балаларына да бук чүлмәге дип караган кызлардан балалары өчен, ирләре өчен, җәмгыяте бәшәрия өчен ни файда көтәргә кирәк? Сезнеңчә ни файда булыр? Шөбһә юк. Булар гөнаһсыз балаларны бузудан бүтәнгә ярамыйлар. Шул балалар безнең милләтнең әгъзалары булганга, алар милләткә зарар итәләр һәм динемезнең дә афрады, ягъни затлары булганга, кирле-мырлы аңлап дингә зарар итәләр. Булар җәмгыяте бәшәриянең бер төкләре булганга, аңарга да зарар итәләр. Шул эшләргә сәбәп булган аналар, аларның шулай калуларына сәбәп булган гөләмәләрне сез милләткә файда итүчеләр дип әйтер идеңезме, әллә юкмы? Сезне мин белмим, әмма мин үзем зарар итүчеләр дим. Кыямәт көнне шуның өчен бик зур газапка мөстәхик, ягъни лаек булачакларында, һәр көнне 1000 мәртәбә иткән тәһлилләре дә, иртә кич укыган вирдләре дә, буларны бу мәсъулияттән, ягъни җаваплылыктан коткармавында һич шөбһәм юктыр. Һәр нә исә башланган эш биткән эш дигән кебек, хатын-кызның бер вакыт кеше булурында зур өметләр бар иде. Ләкин бу өметләрдә кырыга чыкты. Без теләгәнчә ана yetişтерә торган кызлар мәктәбендә укыла торган фәрннәрнең берсе итәк санау, икенчесе фәлән абзыйның килененең хәлен тикшерү, өченчесе укый торган китапның чыгарга ничә бит калганын санап биткәннән соң баштан бит карау иде. Шуның өчен бу кызлар шул фәннәрдән бик яхшы белсәләр дә, безгә кирәкле тәрбия фәненнән бихәбәр иделәр. Нәйсә 20нче гасырның 20нче гасыр идеке бездә дә билгеле иде. Европа халкы чыбыксыз телеграфлар, телефоннар эшләтүне кәшиф,
ягъни ачыш кылдылар. Әмма без аннан да зур нәрсә кәшиф иттек. Ул нәрсә дисеңме? Ул ишанлык. Шундый нәрсә ул. Әгәр ул бер кешедә булса, дөньяның һәммә тараккыяты бер якта торсын. Ул сиңа дәүләт бирә, ул сиңа дәрәҗә бирә. Ул сиңа кирәксә фатиха, алырга теләүчләргә гүзәл-гүзәл хатыннар бирә. Хасилы җаның ни тели шуны бирә. Европа гөләмәсе безнең шәрык халкын хәйләкәр, үткен тайфа дигән сүзләренә мин моңарчы ышанмый идем. Моннан соң ышандым. Ышанмый хәл дә юк. Телеграф берлән халык берлән сөйләшеп кенә була. Моның берлән бөтен халыкны үзеңә кол итеп була. Моннан зур тагын ни эш бар? Бу яктан эшләр шулай барса да, әдәбият аз гына булса да тәрәккый итә башлады. Болгарлар арасында мөхәррир исемен күтәрерлек кешеләр күренә башлады. Бик оста язылган бик матур гына гыйбрәтле хикәяләр, яисә бик оста язылмаса да, бик яхшы нечкә калепләрдән чыккан романнар күренә башлады. Китап нәшер кылу, китап берләр сату итү милләт өчен, бөтен җәмгыяте бәшәрия өчен бик файдалы эш икәнлеге сизелә башлады. Әввәлдә ит сатып, бер вакытны ит кибетен китап кибетенә алыштырган кешеләргә башка китапчылар мәйданга атылды. Фазаиллы шөһүр, Коранча битие, Кысыргак догасы, Фалнамә, Татлы тамыр, Гатырша майы, Дарчин кайрысы, тәсбих, шомырт ыны, күкерт вә шуның шикелләр берлән сату итү китап сәүдәсе түгеллеге беленде. Халык арасында аз булса да яңа әдәбият мәйдан ала башлады. Ләкин мулла тасвир кылынган хикәя булса, муллалар, байлар тасвир кылынган хикәя булса, байлар арасында яздырмаска кирәк, шуларны бетерергә кирәк. Городской главага әйтик. Безнең халыкта иң зур мәхкәмә, Городская дума, иң зур хаким шәһәр башлыгыдыр. Хәтта Кытай берлән Япон сугышы вакытында думаның бу сугышны туктатмау халыкка бик гаҗәп тоелды. Шулай итик, булай итик кебек сүзләр шапралар иде дә, икенче яңа китап чыкканча туктыйлар иде. Һәр нәйсә язучылар һаман язалар иде, китаплар чыга иде. Безнең абзыйлар шулай главаны күрә алмаенча торалар иде. Әхлак җәһәтеннән Казан халкы тагы артка калдылар. Бик күп кешеләр тәһзибе әхлак төзәтү өчен дип төрле тарикатларга, ягъни дини юнәлешләргә керсәләр дә, әхлак көннән-көн бетүдә иде. Моның да сәбәбе һәр начарлык намаз укыгач бетә, ишаннар иҗмах юлын күрсәтүчеләр мәсьәләләренә бик каты ышанып, ишанга кергән кеше никадәр начарлыклар кылсалар да, кыямәт көндә кутыладыр ихтикады, ягъни ышануы урынлаштыгыннан, һәр кеше иҗмах юлын үзем беләм дигән кебек теләсә ни кылынуыннан иде. Һәм дә халыкта һөнәр булмаганга, байлар эшсезлектән начарлыкка салышалар иде. Фәкыйрьләре шундый кеше арасына төшеп, үзләрен үзләре белмәенчә начарлыкта изеләләр иде. Пишән базары хатын-кыздан вак-төяк нәрсә эшләтеп кәсеп иткәнгә, кәләпүш, калфак алганга, шул кәсепкә төшкән бер хатынны ирекле, ирексез фахиш юлына тарталар иде. Булар шәһәр хатыннарының 125-нче бүлеге булганга, шәһәр халкы арасында фахиш ниһаят дәрәҗәгә йеткән иде. Моннан 100 ел элек ирләре эчмәгән бер милләтнең хатыннары да эшә башлаган иде. Сыра заводлары, гостиницаларның күбесе Казан мөселманнарының акчасы берлән байыйлар иде. Шул елларда сала халкы арасында артык яңа бер эш булмаса да, аларда да инкыйраз галәмәтләре көннән-көн күбәя иде. Ерләре кысылганнан һәм дә зирагат, ягъни игенчелек гыйлемен белмәүдән, тамакларын туйдырыр өчен ирләре шәһәрләргә төрлесе төрле кара кәсепкә тарала башлаганнар иде. Хатын-кызлары Казанга вә башка шәһәргә китеп, асрау булып тора башласалар да, бара-тора аларның да күбесе фәхиш юлына китәләр иде. Оренбург, Троицкий, Орский, Ханкирмән мөселманнарның хәлләре бу гасырда күп алда иде. Оренбург, Троицкий, Орскилар казак берлән эш иткәнгә, алар берлән эш итүгә артык белү кирәк булмаганга, Ханкирмәннәр искедән руслар берлән сәүдә итеп, сәүдә хакында яхшы гына мәгълүматлары булганга, биренмәенчәрәк баралар иде. Ләкин алай булса да Оренбург, Троицкий, Орский халыклары арасында ялкаулык, эшләмәенчә тамак туйдыру уе бик тәрәккый иткән иде. Бу шәһәр халыклары бер катлырак булсалар да, буларда да Казан бүләге фәхиш бик тәрәккый итүдә иде. Тиҗарәт җәһәте дәхи артка калды. Чөнки сатуларымызның күбесе
үз арамызда үтә торган әйберләр берлән генә булганга, үземез Европа модаларына ияргәнгә, фәкыйрьләребез руслардан калган талчук киемнәре кия башлаганга, эшләгән эшләремез бик аз үтә башлады. Файдамыз никадәр кимесә, расхутымыз шул кадәр артканга, көннән-көн фәкыйрьләнә бара идек. 20нче гасырның урталарында ирекле-ирексез мөфлислек, ягъни банкротлык күбәйгәнгә, мөселман урамнарында мөселман йортлары сатылып бетмәсә дә, һәммәсенең дә өстенә хатыннары исеме язылган иде. Бер йортта Әхмәтҗанова, икенче йортта Мөхәммәтҗанова, өченчесендә Абдуллина фамилияләре ялтырап яталар иде. Хәтта шул хусуста Европадан килгән көнчыгышны өйрәнүче үзенең Казан мөселманнары хакында язган сәяхәтнамәсендә мондагы мөселманнар хатыннарга башка шәрык халыклары кебек карамыйлар. Һәммә эшләрендә хатыннар, кәсепләрендә хатыннардыр. Һәм дә Казанда мөселман ягы дигән бер йирдә ничә мәхәлләдә һәммә йорт мөселман хатыннарыныңдыр. Булар ирләреннән мустақилән йортлар бина кылдырып, сатулар иттереп торалар, сүзләре язылган иде. Ләкин заваллы, ягъни бишара мөстәшрик сәяхәтнамәсенең һичбер yerində бу мөселманнарның ирләренең эшләре кая, йортлары кая, кәсепләре кая мәсьәләләрен карамаганда, уйламаганда иде. Бу елларда русча укыганнардан яисә читтә гыйлем алганнардан шактый эшләр чыкты. Төрле фәнни, әдәби, тарихи китаплар мәйданга атылды. Бәгъзи яшьләр милләтне инқираздан коткару өчен бар куәтләре берлән төрлесе эшкә тотындылар. Авылларга китеп халыкларны укыта башладылар. Шәһәрләрдә фәкыйрьләрне тәрбия кылыр өчен җәмгыятьләр ачтылар. Аларга акча күбәйтер өчен әдәбият акшамнары, театрлар уйный башладылар. Хәтта бара-тора Казаннан Оренбургка, Оренбургтан Троицкига, Орски, Самара, Әстерхан вә башка мөселман шәһәрләренә йөри торган театр компаниясе дә вөҗүткә чыкты. Үз мәгышәтемездән бик гыйбрәтле уеннар уйнала башлады. Ләкин моннан да акча җыеп булса да, театрдан максуди биззат, ягъни төп максат булган әхлак төзәтү мәсьәләсе бер дә алга китмәде. Чөнки олырак мөселманнар барсалар да, бара-тора шәрик мәгышәтен күрәсе килгән руслар театрны тутыра башладылар. Русча белгәннәре рус театрларына, белмәгәннәре ат комитләренә баралар иде. Бу гасырларның башында ук булгарча гәзитәгә ихтияҗ бик яхшы аңланган иде. Шуның өчен аңлаганнары, аңлыйм дип йөргәннәре, һәммәсе гәзитә турысыннан уйлыйлар иде. Хәтта бер вакытны бер мәҗлестә аштан соң гәзитә турысыннан күп сүз сөйләнгәч, берничә абзыйлар главадан сорамакчы да булганнар иде. Ул да шулай әллә нишләп калды. Рус гәзитәләрендә милли лисанда, ягъни телдә гәзитәгә ихтияҗ мөхакәмә кылына башлады. Ниһаятендә гәзитә сорый да башладылар. Почта берлән килгән акчаны үзе кулын куеп ала торган Габделшәмси хәлфәгә бирмәделәр. Хәтта хәлфәнең күптән балалар укытуы мәгълүм, Казан мәдрәсәләренең берсендә тәхсил кылуы билгеле булса да, бер урында тәхсиле гыйлем кылмаган кешегә андый эш бирелми дип каты җавап кайтарылган иде. Яңа гына Алат юлыннан күчеп килгән читек кавыш берлән сату итүче Шаһвали да сорады. Аңарга да, белмим, ни өчендер бирмәделәр. Хәтта бу хусуста агай-ине тагы главага менмәкче дә булганнар иде дә, сайланган кешеләрнең берсенең эше бик авырта башлагач, изгеләр тотты бугай дип, Касим шәйхкә әтәч ибәреп кенә кутылды. Бара-тора шибәррәк кешеләр дә сорый башладылар. Ахырында фәкыйр генә, яңа гына университет бетергән бер мөселман рөхсәт алды. Казанда Кабан исемендә әдәби, фәнни, мәгышәт мәсьәләләрен музакара кыла торган атналык бер гәзитә мәйданга чыкты. Халык акырынлап кына гәзитә укырга өйрәнә башладылар. Озак үтмәде, шуннан әллә кайдан бер шәкерт чыкты да, агай-инене бик көлеп яза башлады. Хәтта корсакларына шикле, атасыннан калган дыха толыпларына шикле каләмнән үткәрә башлады. Бу мөселман гаибен ачу, бу мөселман гаибен ачу дип, харчевниларда 2 дә 3 чәй алып, харчевникчының үзендә утыртып, бикләтергә кирәклеген бик сөйләсәләр дә, иртәгесен икенче гәзитәдә шул сүзләр үк чыккач, бөтенләй кул селтәделәр. Озак та үтмәде, Игенче вә һөнәр исемендә бик сада бер телдә гавам өчен тагы бер гәзитә чыга башлады. Бу гәзитәне алучы бик аз булса да,
bir аңлаган бай малайы атасының халыкны талап җыйган акчасы халыкка китсен дип, гәзитәне бушлайда бик күп тараттырды. Казан халкы бер милләт дияргә ярый иде. Үзләренең гәзитәләре бар, театрлары бар, хатыннарның йортлары бар иде. Шушысы бик яман, мәктәпләр, мәдрәсәләр дә бер дә юк иде. Бу гәзитәләр Кырымда дәвам итә торган тәрҗемән гәзитәсе берлән бер мәсләктә халыкка файдалы мәсьәләләрне мөлахаза кылып, ягъни игътибар белән фикер йөртеп, ватанымыз ва милләтimiz тугрысында хәмияте ватания, ягъни ватанны саклау хисе уята торган озын мәкаләләр, фәнни мәгълүматлар берлән халыкның рухын күтәрәләр иде. Вакыты берлән ул гәзитә битләрендә чыккан тел мәсьәләсе берлән дә бөтен дөньяны тутырганнар иде. Төрле кеше төрле фикердә булып, бәгъзесе әдәби лисанымыз халис, ягъни саф татарча булсын, бәгъзесе кырымчарак булсын мәсьәләләренең музакаралары гәзитләремездән рус гәзитләренә ва аннан Европа, Америка гәзитәләренә кадәр китә иде. Бу мәсьәләдә 40 мәсләк, 80 кадәр фикер киткән иде. Әдәби лисан мәсьәләсе бетә башлагач, лисанның рәсми хаты хакында озын мәсьәлә башланган иде. Бәгъзеләре ни тавыш ишетелде, шулай язылсын, иске язу әсәс, ягъни нигез тотылмасын диләр иде. Икенчеләре, безнең телемездә әдәбиятымызның иске әдәбияттан килүе югалмасын, иске китапларымыз, иске әдәбиятыбыз ул вакытта бернигә ярамаячак, шуның өчен аларга карарга кирәк, аларга муафик язарга кирәк диләр иде. Язалар иде, сөйлиләр иде, кычкырышалар иде, үз юлларында эшлиләр иде. Әдәбиятымыз хакында озын-озын мәкаләләр мөхәррирләремезгә ачы-ачы, ләкин хаккани, туры тәнкыйтьләр, театрымызга юл күрсәтә торган сүзләр языла иде, укыла иде. Бөтен халык арасында мөхакәмәгә тотыла иде. Гәзитләремездә тиҗарәт мәсьәләләре ачык-ачык мөхакәмә кылына башлаган иде. Һәммә yerдә тиҗарәт мәктәбе тәсис кылу, ягъни оештыру хусусында сүзләр ачылган иде. Болгарлар арасында көннән-көн яңа фикер арта. Көннән-көн халык төрле фикергә китеп, нуктаи интизактан, ягъни төп фикердән еракланалар иде. Гәзитә, рисаләләр, авыздан авызга сөйләнгән сүзләр, никадәр хәмият, хаккы пәрвәр, ягъни халык тарафдарлары, мәхәббәте миллиядән чыккан фиряды фиганнар, ягъни ялварулар булса да, никадәр ачык, никадәр аңлашыныр тарызда, ысулда язсалар да, аңлаучыларның да гадәде, ягъни саны көннән-көн артса да, базарларда, җәмгыять урыннарында, һәммә кешенең авызында милләт булса да, эшчеләр бердә күренмәгәнгә, билфигыл бер эштә юк иде. Шуның өчен җитдирәк кешеләр бу сүзләр, бу кычкырышлар, бу язулардан бер нәрсә чыкмаганга тагы яңа курчак уены, ләкин актыккы курчак уены, саубуллашу манзарәсе дип эшләреннән киеп торалар иде. Сөйләнгән сайын сүз күбәя, уйланган сайын уй күбәя, үлем хәленә килгән милләтне караган сайын яңа аурулар табыла. Ауру хакында мөхакәмәләргә керешелә, кычкырышыла, бакырышыла иде. Нидән бу мәсьәлә чыкканлыгы, ничек хәл кылынганлыгы, ауруга дару кирәклеге тәмамән хәтердән чыга иде дә, мискин, хәлсез, актык сулусындагы Болгар бабайның башын авырттырудан башка эше булмый иде. Ул мискин, етәр инде, зинһар етәр, актык көннәрем, актык сәгатьләремне генә тыныч куеңыз. Сүзеңезне ишеттем. Мине бик кызганасыз имеш. Бик рәхмәт. Моңынча сезнең шулай мине кызганамыз дип йөрүегезгә ышанып, менә тереләм дип тордым. Тордым дияргә ярамый. Сез алдап тоттыңыз. Сез булмасаңыз, бәлки мин икенче докторга күренер идем. Күренмәсәм, ауру икәнемне белмәенчә, акыртын гына картая үлеп китәр идем. Никадәр вакыттан бирле ширли, фәлән дару итәргә кирәк дисез. Үзегез дару итмисез, яисә дару дип әллә нинди агулар бирәсез. Бусында бу файда бар, бусында бусы бар дисез. Сез алдыйсыз.
Сезнең даруларыңыз берлән бөтен тәнем җәрәхәтләнеп бетте. Сезнең файда була дип биргән нәрсәгез һәммәсе зарарга булды. Сез минем тәнемне генә җәрәхәтләндереп бетермәдеңез, бигрәк яхшы булдыңыз. Рухымны да төзәтмәкче булдыңыз. Тәһзибе әхлак дип, ягъни әхлак төзәтәм дип, минем өстемә әллә нинди кортлар җибәрдеңез. Ул кортлар бөтен тәнемне ашап бетерделәр. Караңыз, әнә хәзер йөрәгемә итәләр. Миңа һаман түз әхлакың төзәлә дисез. Мин үзем бу дәрәҗәгә килгәч, сезнең сүзеңезне тагы тыңлыйммы? Йөрәгемне дә ашап бетерсеннәрме? Гаеп итмәңез инде, анысы булмый. Бу кортларыңыз бетәргә ярамый имеш. Илгәре буларга бер дә ирек юк иде дә, бик яхшы тора идек. Әхлаклы идекме, түгелме? Ләкин сезнең кебек, бусы тәнгә файдалы, бусы әхлакка файдалы дип фахиш, зина, ишанлык агуларын эчми идек. Гаеп итмәңез. Бу кортлар бик күп ашадылар. Минем әхлакым да төзәлгәндер инде. Мин ул кортларны үтермәкче булам. Тәнемә бераз яшит таратмасмы? Алай да үләрмен инде. Үлсәм дә азрак күңелем тынычлап, картлыгымда алданганнарымнан үч алып үләрмен дип, кортларны куарга тотынса да, бабайның әгъзасын ашап бетергәнгә, һичбер әгъзасы кортларга каршы хәрәкәт кылырлыгы калмаган иде. Шуның өчен бабай селеккән сайын кортлар ябыша баралар иде. Йөрәгенә кадәр yetkәннәр иде. Бабайның бу сүзен күп кеше картлык дин дип, күп кеше авыру кеше шулай сөйләүчән була дип, аның ул сүзенә карамаенча, аны коткарырга дип озын киңәшләр, озын сүзләргә тагы китәләр иде. Ләкин эш һаман юк иде. Әдәмиятыбыз шулай барганда, башка эшләремез тагы үз киенчә килгәндә, безнең Болгар бабайның яшь вакытында тәһзибе әхлак өчен ихтимал кыла торган, ягъни кулланыла торган музыкасы ни дәрәҗәдә иде дисезме? Әллә сәүтел мәләһи фиск вә тәләзиз бих кефер дисезме? Ягъни музыка тавышы бузыклык, аның белән ләззәтләнү кефер дисезме? Сез теләсәңез ни әйтеңез? Бабай аны бик ярата иде. Һәм бабайга яшь вакытында да, картая башлагач та ул бик файда иткән иде. Бабайның үзенеке булганга күрә, аңарга аның бер уены, аның Волга буйлап, Ефрат, Дижлә буйларына кадәр озынның озын көйләрен көйләп, сатуга йөрүләрене, Дунай буйларында кубызын шилтерәтеп, халыкның исен китәреп, алардан мал җыеп йөрүен исенә төшерә иде дә, мин шул булгармыни, шул микәнни? Ул вакытта һәммә yerдә минем тазалыгым, өстем башымның яхшылыгына, кайтсам, өемнең тынычлыгына исе китмәгән кеше юк иде. Хәзер нинди булганмын? Өстемә әллә нинди сәләмә кеше киемен киенгәнмен. Илгәрге кызыл йөзләр урынында саргайган битләр булган, уйнап тора торган күзләр урынында өметсез карый торган тирән-тирән чокырлар булган. Озын юллардан кайткач, хәл итәргә ята торган тыныч өйләрем кандала базы, корт ясы булган. Аның да һәр көнне бер агачысына, һәр көнне өстемә җимерелергә якынлаша. Һәр көнне шуларга карап, яшь вакытларны искә төшерәм. Картайдым, фәкыйрьләндем, авыруга сабыштым дип, үзенең хәзерге хәле берлән иске хәле арасын чагыштырып карарга сәбәп була иде. Бу музыка хакыйкатән әхлак мугаллиме була торган нәрсә булса да, хакыйкый әхлакны тәһзиб өчен шул музыка йитсә дә, музыкага халкымызның назары яки карашы башкарганга, ягъни аның әхлак төзәтүче икәнлегенә ышанып, шуның берлән файдалану урынына, аны үзен әхлак бузучы дип каралганга һәм әхлакка хезмәт итә торган кеше арасында аны мәхрух, ягъни начар күрелгәнгә, аны әхлаксыз кешеләр кулына төшергән иде. Шуның өчен ул әхлаксызлар кулында әхлак бузар өчен бер алат, ягъни корал булган иде. Әввәлдә бәгъзе руслар яһүдләргә исерткеч, фәхишне үз музыкабыз берлән безнең үземезне китәр өчен буяп күрсәтә башлаганнар иде. Һәм вакыйган бик файда иткәннәр иде. Һәммә yerдә музыканы фәхиш, исерткечнең гаибен капларга истигъмал кылу халык арасында тарала башлаган иде. Музыканың бу эшен күргәч, ягъни әхлакка файда итәр урында, әхлаксызлыкка тарта башлагач,
Музыка мотлак зарарлы хөкеме чыгарылды. Шуның өчен музыка үзе дә фәхиш хезмәтчесе булды. Болгар музыкасы шул кадәр былчыракланган, болгар җырлары шул кадәр әхлаксызланган иде, аларны бер минут тыңлау бик авыр була иде. Шул сәбәптән милли тел, милли әдәбият, милли театр мәсьәләләре арасына милли музыка мәсьәләсе керә алмаган иде. Шул мәсьәләләр берлән мәшгуль кешеләр дә милләтнең тәрәккисенә милли музыкаларның кирәклеген, милли рухны саклау, милли музыка эше икәнлеген хәтергә дә кертми кебек үтеп баралар иде. Болгар халкы никадәр музыка сөя торган милләт булсалар да, аларга кирәгенчә каралмаганга һәм аларны белүне җинаять итеп саналганга, ул дивар артларында гына калган иде. Хатын кызымызда моңарга мәхәббәт тагы артык булса да, алар да изелеп кенә калганнар иде. Ниһаять, 19 гасыр ахырларында музыка җинаять түгеллеге сөйләнмәсә дә, акыртын-акыртын гына рәтләнә башлады. Казанда Минкин Гариф исемендә бер кеше болгар музыкаларын нотага сала башлады. Ниһаять, никадәр иске вә яңа көйләр рәткә салды. Бу кеше бәлки яхшы түгелдер, бәлки яхшыдыр, бәлки моны гөләмәләр яратмый торганнардыр. Мин анысын белмим, ләкин бу кеше милләткә шул кадәр хезмәт итте. Моның хезмәте мотлакан кыямәткә кадәр онытылмаячактыр. Яшәсен Гариф Минкин, яшәсен милләт тавышлары, бездин балаларымызга, балаларымыздан аларның балаларына кадәр хасиле, ягъни кыскасы, иң актыккы булгарга кадәр авыздин төшмәячәк. Андин соңда шундый гүзәл музыка калдырдыгы өчен Европалар арасында да онытылмаячактыр. Моннан соң болгарлар арасында музыка машиналары күренә башлады. Болгарларның залында Сакмар суы, Тәфкилев, Әллүки, Казан алган ки вә башка киләр ишетелә башлады. Ирләрimiz, кызларыбыз һәммәсе 100-1000 елдан бирле бабайларыбыз тарафыннан эшләнгән музыканың бабайларыбызга уйлаткан уйларны, бабайларыбызга биргән хисләрне балаларына бирә башлады. Бу да байларга гына махсус булганга, гавам халкы арасында һәр кыз мунчага төшеп биергә, кубыз уйнарга тырышса да, иркенлек булмаганга, аларның бик азыгынасы халык арасында азган, муллалар каршысында ахмак сүзе берлән тәгъбир кылына торганнары гына файдаланалар. Искедәге бабайларның хисләрен аңлый алалар. Үзләренең кайгыларын тарата алалар иде. Әдәбият берлән музыка милләтнең атасы берлән анасы икәнлеге һәр кемгә мәгълүм бер эш. Тарих берлән мөсбәт, ягъни исбатланган бер хакыйкать булса да, ата никадәр сәламәт булса да, анасыз бала тумау мәгълүм эш булса да, ата-анасыз бала зинадан туган икәнлеге ышанычлы эш булса да, милләтнең атасы берлән анасы булган музыка берлән әдәбиятны бергә торырга никах укытырга, берсенә берсе файда итешергә, берсен-берсе саклашырга вәгъдә кылынышуларын алырга теләмиләр дә иде, алмыйлар да иде. Шуның өчен безнең көткән баламыз яисә тумаячак, туса, зинадан туачак иде дә, безнең йөземезне генә кызартачак иде. 20 гасырның башларында, 19 гасырда Казанда музыка гизлечә, ягъни яшерен тәрәккый итсә дә, гомум файдалана торган җирләр юк иде. Болгарча музыка акшамнары, концертлар һич ишетелми иде. Шуның өчен андый музыка ишетергә теләгән кеше, музыка берлән үзенең кайгыларын таратырга тырышкан кеше, үзене кайгылар, мәшәкатьләрдән айырып алып, үзен генә карарга теләгән кешеләр музыка тыңлый торган урын юкка, кайсылары фәхиш yerine баралар иде, кайсылары икенче халык музыкасын тыңлыйлар иде, кайсылары кайгыларын йотып, өйдә утырып калалар иде. 20 гасыр башында ук музыка ва әдәбият акшамнары ачылуы мөлахаза, ягъни бәхәс кылына башлады. Һәм бер музыкант тарафыннан иң әвәл Казанда, аннан башка шәһәрләрдә музыка акшамнары тәэсис, ягъни оештыру ителә башланды. Ләкин халык моңарга әвәлге назарын үзгәртмәгәнгә, гөләмә бик тирис, ягъни кире торганга, бу эш тәрәккый итә алмады. Башлаган кешенең акчасы юкка, дәвам итәргә акча кирәк булганга, күп үтмәенчә бетеп, һәм гомерләр үтә-үтә, тарих берлән күмелеп, илгәре бездә дә музыка акшамнары булган икән дип сөйләргә генә калган иде.
Шул вакыйгадан соң музыкага артык әһмият бирүче дә чыкмаган иде. Һәм музыка үзе дә мәйданга чыгып эшкә тотынмаган иде. Шуның өчен музыка тагы фәхиш эшенә чумган, тагы үзенең латафаты табигыясене, ягъни табигый гүзәллеген югалткан иде. Гәзитәләрдә ахырга таба музыка хакында язылган мәкаләләр күренә башласа да, алар да музыка кешеләре тарафыннан язылмаенча, музыка хакында мәгълүматлары бар кешеләр генә язган булганга, калептән чыкмаганга, халыкка ул дәрәҗәдә тәэсир кылмый иде. Гаяз Исхакый 200 елдан соң инкыйраз. Сүнү, бетү, юкка чыгу. Халык арасында музыкадан гармунны, скрипка-фәләрне шыгырдату бетмәсә дә, аларның нәзафәте табигыятьләренә, ягъни табигый паклыкларына кайтаручылар күренми иде. Шуның өчен музыкамыз көннән-көн тәдәни итә, ягъни артка кала, көннән-көн миллилеген югалта, көннән-көн халык арасында әһәмияте бетә иде. Рәссамлык безнең халыкта булганы да юк иде, биткәне дә юк иде. Динемездә тәрсим мәмнух, ягъни рәсем ясау тыелган булгангамы, әллә үземездә рәсемнәрдән мәгънә алырлык хис булмагангамы, рәссамнар юк иде. Рәсемнәремездә вак-төяк мәчет сурәтләре, Хәрәм Шәриф, ягъни изге урын сурәтләре, Мәккә, Мәдинә манзаралары гына булганга, аларда фотограф берлән алынудан башка төрекләр яисә гарәпләр тарафыннан эшләнгәннәр иде. Китап кибетләремездә Башмак Шәриф, Гасаи Мөбарәк, Комган һәм дә Яхая Минху, И Алла, Ходаим дип ахлар берлән яна торган, күзләреннән дәрья кебек яшьләр ага торган, сулаган сайын авызыннан ут чыга торган мөэмин күңле исемендә вә шуның кебекләре мәйданга чыкса да, булар рәсемнәр бирә торган файданы, хис арттыруны бирү урынына үзләрен тупаслата, дөнья хакында, тормыш хакында ялган уйлар берлән гавамның башын гына тутыра иде. 20нче гасыр башларында рус рәссамнары Болгар мәгишәтеннән рәсемнәр ясый башладылар. Һәм Русиядә вә хәтта Европада рәсемнәрнең мәгънәлеге, үзенә бер төслелеге, оригиналлыгы, оригинальный, берлән бик мөхтәбәр булдылар. Хусусан ирпәк, ягъни яулык сарган болгар карчыгының кунак силавы, бер болгар картының сату сәфәренә китәр алдыннан юл киемнәре берлән балалары, хатыны хазир яки күз алдында булган бер мәҗлестә дуга кылуы, бер болгар шәкертенең мәдрәсә пишмагында йылтырый торган ут яктысында күлмәк өстеннән генә юрганын салып, казый муталага кылуы, ягъни укуы, бер мулла кызының чаршау артыннан гына үзенең иптәшләре берлән аталарыннан качып язу өйрәнү рәсемнәре табигыйлар иде, дөрестләр иде. Бу рәсемнәр әввәлләре һәммәмезгә дә үземезнең тормышыбызны күрсәтә башладыклары кебек, арамызда шундый эшкә кабилиятләребезнең, ягъни сәләтлелек дәртен уяндырырга да сәбәп булган иде. Шуның өчен 20нче гасыр урталарында болгарлардан рәссамнар чыга башлаган иде. Һәм дә мәйданга болгар рәсемнәре атыла башлаган иде. Бу рәсемнәр арасында болгар кызларының киндер агартуы, болгар егетләренең тау башында яз көнендә су ташуында музыка уйнаулары, ат ашата торган малайларның бәрәңге пешерүләре халык арасында мөхтәбәр булган һәм дә рәсемнәрен дә игътибарга керткән иде. Моңарга башка әхлак галәменнән, әхлаксызлык манзараларыннан бик күп рәсемнәр ясалган иде. Кара халык, замана фикеренә авышкан халык, булардан зарар булуны һич уйламаенча, өйләренә тага, балаларына мәгънәләрен сөйләп күрсәтә башласалар да, гөләма таифәсе, ягъни төркеме, тагы бик каты аякланып, рәсемнең харамлыгы хакында, диварларга элү ярамау хакында,
рәсемнең күңел каралтуы, фәрештә качыруы хакында күп сүзләр сөйләнеп кенә калмаенча, мәсҗидләрдә вәгазьләр сөйләнеп, шул хусуста китаплар, рисаләләр дә язылды. Гөләмәләр арасында ярый диючеләр дә булганга, тагы бер низах купты. Дин мәсьәләсе музакара кылыр өчен мәҗлесләр ясала башланды. Яңа курчак туйна мәйдан тагы ачылды. Язылды, укылды, сөйләнелде, кычкырышылды, тагы бер ни чыкмады, мәсьәлә шул көенчә калды. Ләкин бу тавыш рәссамнарга шактый гына зарар булды. Рәсемнәре аз үтә башлады, үзләренә халыкның назары башкарды. Рәссамлыкка хәзерләнә торган яшьләрнең күбесен ата-анасы, карындаш кабиләсе туктата башладылар. Туктамаганнарына тагы бузылган дип карый башладылар. Узак үтмәде, рәссамнарыбыз кайсылары үлделәр, кайсылары тамак туйдырыр өчен рәссамлыкны икенче дәрәҗәгә калдырдылар. Ни булса да булды, бер вакытны мәдрәсәләр, мәктәпләр биткән кебек, музыкамыз әхлаксызлыкка чумган кебек, рәссамнарыбыз да биттеләр. Сез шул вакытта фәннәр ни дәрәҗәдә иде? Аларга игътибар бар идеме? Фәнни китап бар идеме диерсез? Бар иде. 19-нчы гасырның башында фәнни әдәбият мәйданга чыккан иде. Чыгуы илә бик олуклап каршы алынмаса да, акыртын гына тәрәккый иткән иде. Һәр фәннән мөхтәсәр, ягъни кыска, мөкәммәл китаплар бар иде. Һәр фәннең әһле бар иде. Һәр фәнгә чыгарылган рәддияләр, ягъни кире кагулар, һәр фәннең кирәклеге хакында язылган рисалә бар иде. Һәр фән азмы күпме укыла иде, фәнни мәсьәләләр хакында мөхакәмәләр кылына иде. Ләкин бу фәннәр мәктәпләрдә, мәдрәсәләрдә тәхсил кылынмаенча, романнар кебек һәр кешенең үзе тарафыннан гына укылганга төбенә төшеп йетелми иде. Һәм дә фән белүчеләр дә фәннең кагыйдәләрен генә беләләр иде. Аны эшкә татбик кыла, ягъни яраштыра алмыйлар иде. Шуның өчен фәннең тәрәккый итүе күз ачылуга гына сәбәп була иде. Милләткә матди файда итә алмый иде. Булмавына караганда монысына да шатланырга ярый әле. Ләкин шулай булса да, бу фәннең дә алга китүенә, аның милли булуына бик күп кешеләр, бик күп гайрәтләр, бик күп хезмәтләр сарыф кылсалар да, моннан да дингә зарар күргән гөләмаларыбыз монда да бик зур низахлар чыгарганнар иде. Булар әвәлдә һәйәт, ягъни астрономия мәсьәләсеннән генә чыкса да, бара-тора гыйльмел арыз, ягъни җир турындагы гыйлем, тарих, җография, хикмәте табигыя, ягъни физика фәннәренә дә барып йеттеләр. Һәммәсендә дә дингә мөхаләфәт, ягъни каршы килү, шәригатькә сыймаулар китереп чыгаралар иде. Үз дәлилләрен куәтләр өчен Коръәннән, хәдистән тирес-мырыс мәгънәләр чыгарып, әллә ниләр кыландырып бетерәләр иде. Бу да үзенчә бер курчак туйы иде. Бу низахлар гәзитәләремезгә, журналларымызга, хәтта календарьларымызга да кергән иде. Моннан да актыкка хөкем тәкфир иде, ягъни күфр. Фән әрбәбе, ягъни фән ияләре никадәр фәнне яратсалар да, никадәр фәнгә хезмәт итсәләр дә, хезмәтләре асаслы булмаганга, фәнне дошманнан саклар өчен бер кальга, крепость, фән мәктәбе бина кылынмаганга, бу фәнimiz дә бер вакытны музыкамыз, рәссамнарыбыз кебек һәлак булачагында шөбһә юк иде. Ел үткән сайын фәнни китаплар арта барса да, укучылары азая иде. Һәм дә әвәлдәге кебек фән фидаиләре бер дә күренми иде. Шуның өчен бу да озакламаенча бетәчәк иде. Гылуме исламия, ягъни ислам фәннәре хакында сөйләргә дә юк. Чөнки бездә аның тәрәккый иткәне дә юк иде. Тәддәни, ягъни түбән төшкәне дә юк иде. Нинди зур мөдәрисләрimiz, нинди шөһрәт тапкан галимнәрimiz булса да, һәммәсе исламның ни икәнен, исламның рухын аңламаганнар вә диннең фәлсәфәсеннән хәбәр ала алмаганнар иде. Безнең галимнәремезнең гыйлеме һәр вакыт бер хөкемне төрлечә мөлахаза кылып, бер тарикча, ягъни юнәлештә аңлау булмаенча, диннең гадәтләрен белүгә генә мөнхасир иде, шик куя иде. Шуның өчен бездә истинҗа мәсьәләсен, ягъни тәһарәттән соң паклану, хәйз, ягъни күрем, нифас, ягъни бала тудыру мәсьәләсен белгән кешеләр Пәйгамбәрбез галәйһиссәламның кая туганлыгын белмәсәләр дә, һич шәргый бер мәсьәләнең фәлсәфәсен белмәсәләр дә,
Гөләмә итлак кылына иде, ягъни атала иде. Шуның өчен булар нинди генә файдалы яңа мәсьәлә чыкса да, үзләренең китабыл истинҗаларына карарга тотыналар иде. Анда булмагач, харамлыгы берлән хөкем кылалар иде. Мәдрәсәләргә карасак, аларда да өмет юк иде. Иске мәдрәсәләр замана үтә искереп, хәрабә хәленә килгәннәр иде. Баниләре, ягъни нигез салучылары әллә кайчан үлеп беткәнгә, мәдрәсәнең кирәгенә вакыфлар, ягъни изге эшкә бирелгән мал калдырылмаганга, мәдрәсәләр илгәре торырлык булса да, бара-тора әвәле тәрәзәләре гамәлдән чыгып, аннан соң ашханәләре яраксызланып, гомер үтә түшәмнәре, диварлары да бозылып, торырлыктан чыккан иде. Шуның өчен теләр-теләмәс бәгъзе мәдрәсәләр ябылган, бәгъзеләре ябылмаса да, мәдрәсәләрнең бер башында гына тора башлаганнар иде. Аңарга башка да ул мәдрәсәләрнең дәресе ислах кылынмаганга күрә, ысулы тәгълим бик начар булганга, һәм аннан тәхсил күргән кешеләр бер нәрсәгә дә ярамаганга, ул мәдрәсәләргә керүчеләр көннән-көн азаюда иде. Бәгъзе мәдрәсәләрдә 20нче гасыр башларында ислах фәлән дигән сүзне ишеткәләгән булсалар да, бу сүзләрне әйтүчеләр үзләре дә ислах ни дигән сүз, мәдрәсә ни дигән сүз икәнне белмәгән кешеләр булганга, фәкать фонограф төсле кешедән ишеткәнне генә сөйләгәнгә, яисә шулай сөйләү модада булганга, менә әйе, ислах кирәк ахырсы, без ысулы җәдидкә инкар кылмыймыз, гөләмәләрне генә сүкмәскә кирәк дип сөйләнсәләр дә, берни дә чыкмаенча калган иде. Яңы байлар, җәмгыятьләр бу мәдрәсәләрне төзәтергә, ислах кылырга акча да таба алмыйлар, һәм ширигән фикерле гөләмәләргә сүз дә аңгарта алмыйлар иде. Алар һаман шул кыруны үз гадәтенчә китап күтәреп, дәрескә кердем дип йөрүне бик зурга саныйлар иде. Яңа кешеләр кыямәттән бигрәк гыйлем кирәклеген дә сөйләп, бер-берсен аңлаша алмаганга, икесе дә берсенә-берсе кул селтәгәннәр иде. Шуның өчен гөләмәләр аларны кафир дип, тегеләр гөләмәләрне дин кортлары, дин бетерүчеләр дип йөриләр иде. Мәктәпләр әввәлрәк ысулы җәдид яңа чыкканда шактый гына ачылган булса да, алар да әсәссез булганга, бани үлү берлән яисә мугаллимме китү берлән, яисә хәзрәтнең сарыкларының бәрәннәре бу ел күбәю сәбәпле, абыстай бәрәннәрне шунда яптыра башлавы берлән биткән иде. Кызлар абыстайларда укып йөрсәләр дә, мәктәп исеме бирергә ярарлык кызлар мәктәпләре булганы да юк иде, биткәне дә юк иде. Шул сәбәптән бөтен Русиясендә 1-2 мәдрәсәгә башка, һәм дә җәмгыятьләр идарәсендә укыла торган 4-5 мәктәпкә башка укыр йирләр юк иде. Хөкүмәт мәктәпләрендә тәхсил итүчеләр бик аз иде. Күбесе иске тәгассыпларының дин, ягъни фанатизмнарыннан кутыла алмаган иде. Бәгъзеләр балаларын укытырга теләсәләр дә акча юк иде. Шуның өчен русча уку интеллигентларга гына махсус иде. Алар да берәмләп яисә унлап кына саналганга, укучылар шул саннарыннан күп узмыйлар иде. 20нче гасырның яртылары йетте. Болгарлар һаман акрын гына, кая барганнарын белмәенчә генә, ни эшләгәннәрен дә уйламаенча гына инкираз юлы берлән баралар иде. Мәктәпнең иң күбесе булган авыл халкы, бәгъзесе йир йетмәүдән, бәгъзесе йир йетсә дә, шәһәрләрдә торырга кызыгудан төрлесе төрле якка бәхет эзләргә таралганнар иде. Һәм көннән-көн таралуда иделәр. Бунлар билгеле, әвәлдә кара эштән башлап миллиончик булачаклар иде. Шуның өчен һәммәсенең дә башта ук миллионнар берлән эш башларга әлегә акча булмаганга, заводларда айына 8 тәңкәгә эшләп, шул миллионнарны җыярга башлыйлар иде. Мондый йирләрдә бердән һавасы булмаганга, икенчедән 8 сумга җәмәгатьне тәрбия кылу икмәк берлән судан артмаганга, буларның миллиончик булуы һаман артка кала барса да, сәламәтлекләре көннән-көн кимеп, ахырыннан вакытлы-вакытсыз бер эшкә ярамый торган картлар, яисә үзләрен дә тәрбия кыла алмый торган гарипләр булып калалар иде. Бундый йирләрдә шундый киләчәктәге миллиончиклар бик күп булганга, һәм фатирлар фәләннәр дә бергә булганга, андый җәмгыятьле йирләрдә таралуы табигый булган фәхиш булар арасында бик тараккый итүдә иде. Бу фәхишнең таралуы һәммә ризаләтнең башы булып, әхлакның бөтенләй югалуына сәбәп булдыгы кебек,
мондый баракларда фаҗигалар да бик күп булуына башчы була иде. Алар берлән генә дә калмаенча, фәхиш бәләсе булган йогышлы чирләр дә, сифилис, җизам таралып, ул кешеләрдән балаларына, карындашларына, ашташларына җәелеп, һәм дә авылларга кунакка кайтканда, авыл халыклары арасында да бүләкләр калдырып, бөтен милләтне сифилискә вә башка йогышлы чирләргә ияртеп бетерәләр иде. Вакытында докторларга мөрәҗәгать кылынса, аларның киңәшләре берлән дарулансалар, бәлки бу авырулар да ул дәрәҗәдә бөтен халыкка җәелмәс иде. Бердән докторларымыз юклыктан, икенче даруларымыз юклыктан, өченче акча юклыктан, дүртенчедән тыйыпка ышанмавыбыздан һич аларга каршы чарасы калмаенча, Алла сакласа, берни булмас әле сүзләре берлән генә торалар иде. Һәм көннән-көн инқираз ырлыгын чәчә баралар иде. Моңарга башка да әвәлләре киң һавада тамак туйдырып күп ит ашарга өйрәнгән бер халык булып, бердән һавасыз бүлмәләрдә ит урынына каткан икмәкләргә керешкәнгә, табигатьләре күтәрә алмаенча, чахотка, катар, белмим тагын ни кеби авырулар берлән мөптәләләнеп, ягъни дучар булып, көннән-көн үлүнең гадәде, ягъни саны күбәюдә иде. Бер яктан җәмгыять тәрбия кылырга итәрлек эш эшләү бик авыр булганга, икенче яктан кирәк вакытта хайванлык өчен хатыннар табу бик җиңел булганга, өйләнү, кияүгә бару бик сирәкләнгән иде. Гомере буенча өйләнмәенчә сакалы агарган картлар һәм дә кияүгә китмәенчә кирче, ашчы, тегүче яисә бөтенләй сатучы булып гомер үткәргән карчыклар һәм дә шуларның юлы берлән бара торган хатыннар, шулар юлы берлән барырга сабак алып килә торган кызлар, егетләрнең исәбе хисабы юк иде. Бу эшнең бик күбәюенә, никах талак мәсьәләләренә кирәге кадәр әһәмият бирелмәдеге, аларга бер уенчык кына итеп каралдыгы да бик зур сәбәп булган иде. Шуның өчен булган өйләнү дә, кияүгә бару да, икесенең бергә торыр өчен кылган вәгъдәләре булмаенча, бер төрле мәҗүсилек гадәтләреннән генә иттерелгән бер эш төсле генә карала иде. Һәм дә гаилә тормышының дәвамына да сәбәп булмый иде. Никахның, талакның бу төрлесен хәзердә бетерү мөмкин түгел иде. Чөнки алар хәзер бөтенләй урынлашып бетеп, безнең генә арамызда милли гадәтләрдән саналган иде. Бу эшләрнең башлануы 19-нчы гасырда гына булса да, ул гасырның гыйләмасы, идараи руханиясе моңарга әһәмият бирмәдекләреннән бу эш җәрәхәткә кунган микроб кебек тиз гомердә бик күбәеп, бөтенләй канымызга кадәр кушылып киткән иде. Шул сәбәптән бала табу, бала тәрбия кылу бик сирәк иде. Чөнки андый балаларны табу да аналарына бердән табу мәшәкате, икенчедән тәрбия кылу мәшәкате булачак булганга, ике мәшәкатьтән дә бер юлы котылыр өчен, тапмас өчен әллә нинди агулар шәләр иде. Бу агулар күп вакытта үзләренә дә бик каты тәэсир кылып, шундый хатыннар арасында үлеп һәм гарип булып калуның исәбе хисабы юк иде. Бәгъзе яшьрәкләре үзенең йөкле булуын белми калганнары, яисә эчкән дарулары файдалы булмаганнары тапкаласалар да, балаларның күбесе зәгыйф туа иде. Һәм дә тагы тәрбиягә җай булмагач, я суларга ташлана, яисә үземездә андый йортлар салу хәрәм булганга, руслар тарафыннан ясалган йортларга ыргытылына иде. Шул эшләр сәбәпле көннән-көн үлүчеләрнең саны күп булса да, туучыларның гадәде кимүдә иде. Бу эшләр безнең инқиразымызның сәбәбе иде кем белгән кешеләр аз булмасалар да, алар да берни эшли алмыйлар иде. Бетәмез дип фәрьятлар язып, халык арасында тараталар иде. Ләкин укымаган халыкка, укыган булса да шул дәрәҗәдә ахлаксызланган халыкка шундый рисаләләр берлән генә тәэсир итүнең һич имкяны юк иде. Тагы да тәэсирләнсәләр һәм мөхәррирләрнең сүзләренә ышансалар, нишләсеннәр? Һәммәсе ташласын да китсеннәрмени? Кая китсен? Нишләсен? Ни берлән тамак туйдырсын? Икенче заводка китсенме? Әллә тагы бер шәһәргә дворник булып кирсенме? Әллә бер рус авылына хезмәтче, көтүче булсынмы? Булай итсә ни чыгарсың? Шул үлүләр, шул авырулар, шул изелүләр бетәрме? Һәйһат! 19-нчы гасырда күз яшьләре берлән йыгылый әйткән кешеләрне һәм дә халыкка шул хакыйкатьне белдерергә тырышкан мөхәррирләрне гөләмаларымыз тәкъдиргә ышанмыйлар, кафир дип,
Baylarımız alar артыннан барып, яр якасына килеп yetkән милләтебезне тегеләр сүзе берлән тотып алмаенча, яр астына төртеп төшерделәр. Ярның төбе юк икәнен белгәч, төшүчеләр төшмәскә димләгән кешеләрнең сүзе дөрес икәнен белсәләр дә, кире кайтырга юл таба алмагач, һәм дә яр башындын карап тора торган кешеләр арасында буларны кызганып күз яшьләре берлән йыгылаучы теге кешеләрне, һәм дә буларның мәтәлли китүләреннән көлеп тора торган чалмалы әфәнделәрне күргәч, түбән таба киткән сайын ләгънәт укысалар да, үлгәч тәүбә кабул булмый дигәнчә, бер йыгылгач тору фикре дә уй киенчәгенә калганга күрә, менә алмаенча түбән китүгә дәвам иткәннәр иде. Бу йыгылучыларның күбесе мәтәлли башлары әйләнеп биткәнгә, үзләренең кая икәнлекләрен күрергә күзләре томаланганга, кая барачакларын, анда ни булачагын уйларга зиһеннәре чуалганга, гүя туйга барган төсле көлә-көлә баралар иде. Бәгъзеләре барган сайын юллары караңгыланачакларын, ниһаят бөтенләй күзгә төртсәң күренмәслек бер караңгыга барып чыгачакларын белсәләр дә, алар да кире кайта алмыйлар. Үзләре генә кайта алсалар да, башкаларны кайтара алмыйлар иде. Шулай киткәннәр иде, баралар иде. Ышына чыкканча барачаклар иде. 20нче гасырның ахыры җитә башлады. Бу гасыр берлән безнең дә бик күп нәрсәмез бетте. Гәзитәләребез бетте, мөхәррирләребез бетте. Бетмәсә дә 20нче гасырның башларындагы кеби кабилият, дәрт белән язганнары калмадылар. Гәзитәләребез бетте. Иң әүвәл 50 сәнә дәвам иткәннән соң тәрҗемән гәзитәсе биткән иде. Мөхәррирнең вафатыннан соң вак-төяк кешенең кулына төшкәнгә, аларда гәзитә нәшр кылырлык, бердән гайрәт юклыгыннан, икенчедән хәмият, ягъни саклау юклыгыннан идарә ябылган иде. Гәзитә туктаган иде. Бу эш әрбәбе милләткә бик авыр тыелган иде. Чөнки шул кадәр зур хезмәт иткән бер мөхәррирнең йоклаган бер милләтне уяткан бер затның үзе берлән бергә гәзитәсенең үлүе, мәсләги югалуы, biz Bulgarlar tarixында истиклалimizni, ягъни müstaqilligimizni югалтудан ким түгел иде. Һәм вакыйганда моның битүе бик зур тәэсир кылган иде. Халык тагын йоклый башлаганнар иде. Ва уянуларыннан файда һич булмады. Гәзитәнең иткән хезмәте, мөхәррирнең бөтен галәмнең тәкъдиреннән гаҗиз калырлык гайрәте бетте дә китте. Казан гәзитәләре матәм тоттылар. Һәммә йирләрдә яшьләремездә матәм булды. Ләкин көн үтте, ай үтте, ел үтте, тагын тормыш үз хәленчә бара башлады. Тәрҗемән хакында ва аның мөхәррире Исмәгыйль бәк хакында китаплар, рәсемнәр, тәрҗимәи хәлләр булгарлар арасында кулдан кулга гына йөрсә дә, бара тора ул да сүнә башлады. Шуннан күп үтмәде, 10-15 елдан Казандагы Кабан гәзите, аның артыннан Әстерхандагы Хәзәр гәзитәсе, мөхәррирләре бөтүе берлән һәм дә алучылары азлыгы берлән ябылганнар иде. Бу мәсьәлә тагын бик тавышлы булды. Яшьләр акча җыярга тотындылар, җыйдылар, яңгыздан Кабанны нәшр итә башладылар. Тагын узак үтмәде, ардылар, акчалары бетте. Гәзитә ябылды. Берәм журнал, рисаләи документалар бетә башлады. Иң соңга игенче гәзитәсе калган иде. Ул да дәвам итә алмады. 20нче гасырның ахырында бер гәзитә дә калмады дияргә ярый иде. Болгар исемендә руслар тарафыннан нәшр ителә торган тарихи журнал берлән Сату исемендәге гәзитәгә башка берсе дә калмаган иде. Бу гәзитәдә ахырга таба игъланнар берлән генә киченә башлаган иде. 21нче гасыр керде. Руслар Европа халыклары бик зур бәйрәм иттеләр. Гәзитәләр, журналларда, махсус китапларда 20нче гасырның хисабы чыкты. Башка халыкларда һәр җирдә алга бару күренә иде. Һәммә халык шуның өчен гайд, ягъни бәйрәм ясыйлар иде. Әмма без нишли идек? Ни өчен гайд ясый идек? Белмим. Әллә башым тыныч калды инде, йоклаган як берлән тик йоклайык диптер. Ни булса да, безнең эшләребез һаман артка бара иде. Бу гасырның башында бездә бер дә яңа эш булмады. Халык һаман тарала бара иде. Сала халыклары заводлар, фабрикаларга күчә баралар. Шәһәр халкы да вак-төяк талчук кәсебе берлән кара эшкә генә кала баралар иде. Менә тагы бер бәхетсезлек.
Казанда bir Müslüman xərçəvnəsindən bir avru çıktı. Bu şundağı bir şəkirt birlən yerib mədrəsəgə köçtü, həm də numardağı kişilər arqılı avullarga, həm də şunda zavodlarda işlətirgan kişilər артыннан zavod fabrika Müslümanlarına taraldı. Bu ələn indi bir şiir idi, yığışlı idi, bik tiz ütirə idi. Dağı ғajab şulsı, bu Müslümanlar orasından çıqqan idi. Həm şular orasındağına padişahlıq sürə idi. Bir Qazandağına hər günni 100 Müslüman ülə idi. Bulayğına qalmadı. Orenburg, Əstrixan, Ufa Müslümanları orasına da köçtü. Həmmə yerdə də şul buldu. Həmmə yerdən xəbər türlü qorxunçlu sözlər getirdiler. Hükümet bunu bitirge bik iştihat kıla başladı. 50 kadar doktorlar çıkarıldı, balnitsalar açıldı, lakin avruğa haman şara yok idi. Çünkü avrunun ne ikenligi haman keşif kılınganlığı, yani açılganlığı yok idi. Onarga karşı şarası da tabılganı yok idi. 50 kadar yerde, 50 kadar cemiyeti tıbbiyeler, yani meditsina cemiyetleri bulsalar da, hiç fayda çıkkanı yok idi. Müslümanlarının uluğu haman kimimi idi. Nihayet bir Bulgar doktoru, bu güngacha tıybda məğlum bulmagan bir yığışlı avru ikenligin isbat kıldı. Hem de bizning məişetimiz onun mikroplarına bik faydalı bulganğa, Müslümanlar orasındağına şul kadar terakki ituğun bildirdi. Hem uzak ütmedi, ellen indi iski vastochni darular kibik bir daru keşif kıldı. Avrunu azayta başladı. Həmmə yerdə bunun davamı istiğmal qılına, yani kullanıla başladı. Lakin bu bik uzaq ütkeç bulganğa, Bulgardağı ölümün hesabı yok idi. Avru yaz günü başlanıp, jay boyu padişahlıq sürgenge, Bulgar halkının yartısını ütirip bitirgen idi. Bunun qalgan yartısının 30%, yani prosenti, atasız, onasız, qarindaş qabilesiz qalgan yetim balalar, yartısı işke yaramıtırgan qart qırı idi. Bulgar halkı şul kadar bitken idi, hiç eytip bitirirlik tügül idi. Bundan 3 ay ilik girilep turgan avullar, zavodlarının, barakların tuturgan bulgarlar, şehirlerinin dvornik, izvoşçik, Şvitsar vazifalarını ifa kılgan, yani başkargan Müslümanlar bitken idi. Bazarlar, yerminkelerde, vaq diyek, soyak sandırak, iski mıskı birlen satu etken halıklar birlen, jir upkan gibi bulganlar da bitkenler idi. Avullarda yapılgan iler, ata-anasız kalgan balalar, uğulsuz garip karşıklar, irsiz kalgan hatınlar, hatınsız kalgan irlerinin hesabı yok idi. Bulgar halkı arasında hiçbir avru kürmegen yurt yok idi. Hiçbir kaygı kürmegen üy de yok idi. Kazanda, Orenburg'da, Ufa'da, Əstrixanda, Semipulat'ta, Orski, Troyskilarda, hem başka Bulgar bulgan şehirlerde, avulda uramlar boş kalgan, mescitler məhəlləsiz kalganlar, medreseler müderrissiz, şəkirtsiz kalgan idi. Kazan, Orenburg ve başka bazı şehirlerde, halkı bulmağınğa bazı mescidlerde namazlar oqılmay başlagan idi. Şunun için bu mescidlerinin baratıra bir harap buluğunda hiç şüphe yok idi. Bu avru, bu bele halkının kıtın alğanğa, bik kubisinin tırmıştan bütünley gayretin qaytargan idi. Bik kubisinin en yakın kişilerin, hatınların, irlerin, balaların, ata-anaların, dostların alıp gitkenge, olar bilen birge gayle səgadəti, tırmış kızıklarda bitken de gitken idi. Şunun için her bir Bulgar ağır tabiqatlı, her nersege bir ümidene, yani ümitsiz qarıytırgan, dünyadan bütünley ümit üzgen idi. Her birisi ölmegenge turamız indi digen kibik gine yaşay başlaganlar idi. Şunun üstüne hemme yerde kupkan miras meselesi, qalgan bir uç Bulgar halkın da kırıkka yarı bitirgen idi. Tuğanlar tuğanları birlen, atalar balaları birlen, hatınlar irleri birlen miras için tartışalar idi. Bularning mirasları da ne kadar kişkine bulsa, nizagısı şul kadar zor idi. Bir samavur meselesinin tavuşu kukke çığa, bir tun tavuşu da məhkəmədən məhkəməgə köşüp, 50 kadar halkının başını eğlendireydi. Bir gece dağvası da ne kadar kişilerinin ağızların burunların kan yası idi. Tavuşunun kışkırışının hesabı yok idi. Məhkəmələrgə verilgen qarizalarının, hükümlərinin igi şigi yok idi. Her kişinin məhkəmədə işi var idi.
Һәр кешенең берсендә аласы бар иде, һәр кешенең икенчесенә бирәсе бар иде. Хөкүмәт бу эшләрне карарга хосусый хаким, хосусый мәхкәмәләр ачса да, эшнең чамасы да юк иде, рәте дә юк иде. Әхлак бузылганга, ялган шаһитның исәбе-хисабы юк иде. Ике якта дәгъваларын ялган шаһитлар берлән, антлар берлән исбат кылалар иде. Һәр кеше үзенең мөхалифенең, каршы якның, шаһитларының ялган гуаһлыкларын, ягъни шаһитлыкларын икенче гуаһлар берлән исбат кыла иде. Тегесе бу гуаһларның акчага сатылуларын, акча алган вакытта булган кешеләр берлән бәян кылалар иде. Һич ишен ачыгу мөмкин түгел иде. Хөкүмәт мәэмурләре, ягъни чиновниклары, хакимнәр никадәр рәтләргә теләсәләр дә, һич файда итә алмаганнар иде. 3 елдан соң да шул мирас низаклары дәгъва көенчә калган иде. Ахырдан хөкүмәт духовный собраниегә бу эшләрне карарга кушты. Ул бер дә вакыт үткәрмәенчә бер циркуляр таратып, духовный собраниенең мирас низакларын карарга мәзүн, ягъни хукуклы икәнлеген белгертте. Һәм бик тиз эшләренә карарга башлап, мирас дәгъвачыларның бәгъзесенә 1 атна, бәгъзесенә 2-3 атна, 6 атнага кадәр нәфил руза берлән җәза бирде. Үлемнән калган муллаларга, ахуннарга собраниенең әмерен тотарга бик каты боерды. Низаклар тагы күбәйде. Ураза тотты, ураза тотмады, мулланы тоттырмады, фәләнне тоттырды, низаклары кушылды. Собрание һич куркмаенча муллалар ахуннарны руза берлән җәза кыла башлады. Бу эшнән соң мирас мәсьәләләре тагы әһәмият берлән тикшерелә башласа да, ул вакытта собраниенең идарәсендә булган 80 мең атна руза таралып беткәнгә, нишләргә белмәенчә, ул да аптырап калган иде. Бу мәсьәләләр шулай йөреп, бер төрле дә хәл кылынмаган иде. Бусы шулай булса да, халыкта тагы зур мәсьәлә бар иде. Шул кадәр атасыз, анасыз, тәрбиячесез калган балаларны ашатырга, киендерергә кирәк иде. Бу мәсьәлә бик авыр булып, һәр кешенең авызына кергән иде. Ләкин ничек ярдәм кылырга, ничек аларны тәрбия кылырга мәсьәләләре һич хәл кылынганы юк һәм кылыначак та түгел иде. Чөнки буларны тәрбия кылырга әллә никадәр байлык, әллә никадәр гайрәт, әллә никадәр урын кирәк иде. Бездә берсе дә юк иде. Хөкүмәт тарафыннан вә хусусый тәэсис кылынган, ягъни төзелгән җәмгыятьләр карасалар да, болгарлар аларга бирәсе килми иде. Шуның өчен яза белгәне язу берлән, сөйли белгәне сүз берлән, эшли белгәне эш берлән шул мәсьәләгә хезмәт итә башладылар. Яңадан хәмият уйнады. Яңадан гәзитәләр, журналлар, яңадан әдәбият нәшр кылына башланды. Фәкыйрьләр файдасына театрлар, музыка акшамнары бирелә башлады. Җәмгыятьләр тәэсис кылынды. Һәммә yerдә шул мәсьәлә, һәммә yerдә ярдәм тавышлары иде. Узак үтмәде, Оренбург, Казан кебек шәһәрләрдә гаҗизханә, ятимханәләр ачылды. Һәммә yerдән керергә теләүчеләр гаризалар, үтенечләр белән мөнәҗәт кыла, ягъни ялвару башланды. Узак үтмәде, зур җәмгыятьләр ясап ачтылар, ришләр сөйләделәр, ашадылар, иштеләр, берсен-берсе макташтылар. Ахырдан бу елга 4 бала алырга хөкем иттеләр. Шул мәҗлес түк рәис җәмгыятенең дворнигының угылы берлән секретарның ерак кына бер карындаш баласына башка икесен сайлап алдылар. Меңнәр, 100 меңнәр мохтаҗларга урын кирәклеге беленде. Кычкырышылды, бакырышылды, сүгешелде, макташылды, ахырдан 4 бала алынды. Я Рабби, бу ни эш? Ник без булай? Моңарга сәбәп нәрсә? Белмим. Шуның өчен ирекле-ирексез меңнәрчә балалар русларга кушылып китәргә вә меңнәрчә ир балалар саилче, ягъни хәерче, жулик булырга, меңнәрчә болгар кызлары кара сачлары, майлы күзләре, кибарии, ягъни горур кыяфәтләре берлән тамакларын туйдырыр өчен гыйрызларын, ягъни абруйларын, намусларын, гыйффәтләрен сатырга мәҗбүр булдылар. Һәммә yerдә шундый кешеләр булды. Гәзитәләрдә мөлахазалар, ягъни фикерләр языла башланды. Шуларны коткарырга әллә никадәр җәмгыятьләр ачылды. Ләкин ни чыкты? 2-3, ниһаяты 10га кадәр кешеләрне тәрбиядән яисә коткарудан узмый иде. Бу сан, бу ярдәм мохтаҗлар санына караганда диңгездәге тамчы кебек булганга, һич тәэсире юк иде. Ахырдан моңардан да ардылар. Гәзитәләр башка мәсьәләгә борылдылар. Тегеләй халык авызында да ул сүз бетә башлады. Халык ул эшкә шул кадәр ияләште, ул гаепкә дә саналмый башлады.
андый кызлар, андый егетләр һәр вакыт андый түгелләре берлән катышканга, буларның ачкан җәмгыятьләре булмаса да, бик күп кешене үз мәсләкләренә кертәләр иде. Шуның өчен фәхиш гадәт хөкмен алган йыгышлы ширләр дә калган ярты халкымызны каплаган иде. 21 гасырның 25 елларыннан халкымызда тагы артык бер хәмият, артык бер гайрәт мәйданга чыккан иде. Әллә никадәр мәктәпләр, мәдрәсәләр ясалган, халык арасында халык аңларлык дәрәҗәдә китаплар, гәзитәләр нәшер кылына башлаган иде. Хәтта моның берлән генә калмаенча, 19 гасыр, 20 гасырның олугларына һәйкәл куюда мөлахаза кылына башлаган иде. Бу тавыштагы бик зур итеп иганәләр җыюга кадәр йеткән иде. Һәйкәлнең берсе тәрҗемән мөхәррире Исмагыйль Бәккә, икенчесе Болгар әдәбиятына бик зур хезмәт иткән бер затка, өченчесе Болгар музыкасын ислах кылган Болгарга иде. Булардан соң мөәррихләргә, ягъни тарихчыларга, фәнгә хезмәт итүчеләргә, сәнәгый нәфисәгә, ягъни нәфис сәнгатькә хезмәт итүчеләргә кую да уйланган иде. Исмагыйль Бәккә һәйкәлне Кырымда куярга кирәк булса да, ул вакытта Кырымда калынучылар да бәгъзесе тереккә күчеп, бәгъзесе теге авыру берлән үлеп беткәнгә, Казанда ачылу уйланган иде. Шуның өчен Казан мәйданнарында һәйкәлләргә урыннар да хәзерләнгән иде. Исмагыйль Бәк бер бик караңгы, халык берлән тулган игә бик якты электрик лампасы яккан итеп куелачак иде. Әдип кулына тоткан бер китапта тизмәләгән каләм берлән дим сукыр кешеләрнең күзләрен ачкан итеп куелачак иде. Бүтәннәренә дә, хезмәтләренә күрә эшләрен белдерерлек төс кыяфәт уйланган иде. Ләкин бу калган халык та көннән-көн кими барганга, көннән-көн ярлылана барганга, бунларның бу гайрәтләре, бу хәмиятләре дә вакытлы килгән бер бизгәк авыру гына булганга, аның бетүенә дә вакыт итә башлаганга, гәзитәләрдә бу мәсьәләне сирәкләтә башлаганнар. Халыклар да ул кадәр сөйләми башлаганнар иде. Бара-тора акыртын гына бетә-бетә, бөтенләй беткән иде. Баягы гайрәтләр, баягы хәмиятләр 50 елга кадәр милләт дип әйткәләп торсалар да, шул елларда дим сүнгәннәр иде. Яңадан мәдрәсәләр ябылган иде, яңадан мәктәпләр биткән иде, яңадан гәзитәләр, журналлар туктаган иде. Һәммә yerдә бер сүкүнәт, ягъни тынлык, һәммә yerдә бер моңлык сөрә башлаган иде. Хәтта шул елларда чыккан Болгар көйләре соң дәрәҗәдә моң, кайгылы, әллә нинди өметне бетерә торган иде. Иртәгә үләсен сизенгән хаста кебек, як-ягына моң карый башлаган иде. Әдипләр, мөхәррирләр күбесе үлеп, үлмәгәннәре рухан бетеп, милләтimiz җансыз дәрәҗәсенә йеткән иде. Фәкать шул елларда гына чыккан Җәгъфәр исемле мөәррих һич арымый иде. Тарихи хикәяләр, тарих китаплары язып мәйданга китерә иде. Ләкин бу да буларның әүвәлге рәхәт гомерләрен исенә төшереп, бу көнгә зәгыйф, авыру, кызганыч, аяныч хәлләрен чагыштырып кайгыртудан башкага, үзенең хәленең өметсезлеген белдерүдән башкага ярамый иде. Җәгъфәр никадәр әдәбиятка хезмәт итсә дә, никадәр үлеп бара торган хәмиятне уятырга тырышса да, искә дипләрнең рәсемнәрен таратып, тәрҗемәи хәлләрен язып, халыкта милләт фикерен бетермәскә тырышса да, мәктәпләр, мәдрәсәләр биткәнгә, балаларның тууы соң дәрәҗәдә булганга һәм тәрбияләренә һич әһәмият бирерлек гайрәт калмаганга, халыкның кимүенең һич исәбе юк иде. Әмразы Сария, ягъни яшерин ширләр шул дәрәҗәдә таралган иде, нинди пак кешегә дә аңардан котылу бик авыр иде. Чөнки варисы булуы да бик күп булдыгы кебек, дусларыннан иптәшләренә, иптәшләреннән иптәшләренә иярүеннән һич сакланырга имканы юк иде, ягъни мөмкинлеге юк иде. Хөкүмәт бунларны битермәк өчен җәмгыятьләр ачып, больницалар ачса да, һаман файда юк иде. Чөнки туган бер бала авыру туа иде. Авыру тумаса, атасыннан иярә иде, агасыннан, тутасыннан иярә иде. Шуның өчен хөкүмәтнең хосусый кешеләренең гаҗизханәләре бу авырудан әгъзалары шри торган картлар, карчыклар, яшьләр, балалар берлән тулган иде. Авыл халкы бик аз калганга, аларда шул авыру бик таралганга, алар да акыртын гына шәм кебек тик торганда иреп бетәләр иде. Фәхишханә Болгар кызларыннан, хәбисханәләр, ягъни төрмәләр Болгар егетләреннән бушана бара иде. Ниһаять 21 гасырның ахырына йетә башлады.
Җәгъфәр һаман язса да, һаман илгәриге әхлакымызны, гадәтләремезне югалтмаска тырышса да, халыкның гадәте генә түгел, үзләре дә бетә иде. 21 гасырның 97 елларында булган гомуми тәхрири нөфустә, ягъни халык санын алуда, Җәгъфәр Русиядә 3800 болгар барлыгын белде. Булар аңарга шул кадәр авыр булды, һич әйтеп бетерерлек түгел. Моннан 200 ел элек 19 гасырда үзләрен яздырмас өчен сугышкан тәхрири нөфустә 15 миллион болгар халкы 200 елда 3800-гә калган иде. Бу цифрлар арасының күплеге Җәгъфәрне болгар халкының тәмам бетүенә ышандырган иде. Шуның өчен 15 миллионнан вакытта үзен үзе саклый алмаган, үз кирәген эшли алмаган, фараз берлән гомерен үткәргән бер халык 3800 аксак, чулак, сукыр, күзсез, гарип берлән алга китүнең имканы юк иде. Моннан соң Җәгъфәр дә рәтләнеп язмый да башлады. Чөнки язуның файдасы юклыгын белгәнгә тәмам гайрәте кайткан иде. Алай булса да, ичмасам, мөнкариз булсалар да, тарихтан исемнәре югалмасын дип, болгарларның фәнгә, әдәбияткә, музыкага иткән хезмәтләрен җыя башлады. Һәм болгарларның ачык тарихына бик күп әсәрләр җыеп, мәгышәтләре тугрысында, гадәтләре хакында бик күп нәрсәләр язды. Җәгъфәрнең әсәрләре һәр кеше өчен бик кыйммәт булганга, руслар өчен дә үзләренең ничә гасырлар бергә торган ватандашларының, хәтта бәгъзе җәһәтләреннән үзләренең мөгаллимнәренең мәгышәтләрен белү, тарихлары, музыкалары берлән әшнә булу, әлбәттә матлаб, ягъни таләп булачак иде. Шуның өчен Җәгъфәрнең һәр әсәре русчага тәрҗемә кылынып, меңнәрчә нөсхәләр тарала, рус галәменең һәр сыйныфы тарафыннан укыла, мөхакәмә кылына, ягъни тикшерелә, хәтта болгарларны кызганалар иде. Болгар әдипләренең әсәрләре, тәрҗемәи хәлләре, болгар белик Кәлим, Хәким, фәйлософларның фикерләре русчага тәрҗемә кылына иде. Болгар музыкасы русларның иң зур шәһәрләреннән иң вак шәһәрчекләренә кадәр таралган иде. Русларның иң биек сыйныфы да, иң түбән сыйныфы да болгар музыкасы берлән тәэсирләнәләр иде. Болгар әдәбиятында әллә нинди русларның үзләрендә күрелмәгән бер җитдилек, калептән чыкканлык, нинди таш йөрәкләргә дә тәэсир кылырлык бер артыклык табалар иде. Болгар музыкасында кайгылыктан башка бер рухание хаканият, инсанның бөтен фикрен, уен җәлеп итә торган бер хасият табалар иде. Шул кадәрле гали музыканың моңанча үзләренең аталары, бабалары тарафыннан илтифатка алынмадыгы мөлахаза кылына иде. Моңнанча үзләренең ата-бабаларының шундый ләззәттән мәхрүмлекләре өчен аларны кызганалар иде. Аларның бәгъзе нуксанлыкларын да, ягъни кимчелекләрен, хәтта ул музыка берлән тәэсирләнә алмаганнан дип уйлыйлар иде. Театр, музыкальный вечер игъланнарының башына болгар музыкасы дигән сүзне бөтен халыкны җәлеп кыла торган бер сихер кебек карыйлар иде. Музыка магазиннары, музыка журналлары, музыка мәктәпләре шул мәсьәлә берлән мәшгуль иде. Рус театрларында болгар драмалары иң беренче урында иде. Болгар әдәбияты, болгар әдипләре һәм рус тарафыннан мөхәддәс затлар сайылына иде, ягъни санала иде. Хәтта никадәр кешеләр үзләренең нәселләре болгарлык булуын дәгъва берлән, болгарилыклары берлән иqдимат та итәләр иде, ягъни ышаналар иде. Хаслы, ягъни саф русларның түбән сыйныфында бер болгар бизгәге бар иде. Бу сүзләр белмим, хакыйкать иде, белмим, үлгән сыгыр сөтле буланың хакыйкатьлеген исбат өчен тагын бер дәлаләт кенә иде. Ни булса да, әдәбият һәм халык шуның берлән мәшгуль, һәммә кешегә болгар дигән сүз әллә нинди бер хисен уяндыра иде. Бер болгарга кая күрсәләр дә, аның берлән танышалар иде. Аның берлән дусланышалар, аңардан үзләренең мәгышәтләрен сөйләндерәләр иде. Язу таныган һәр рус болгар мөхәррирләрнең исемнәрен бер мөхәддәс итеп йөриләр. Аларның тәрҗемәи хәлләрендәге вакыйгалары салоннарда сөйләнә. Аларның көлкеләре һәммә кешене дә көлдерә иде. Хаслы, ягъни саф руслар шул дәрәҗәгә килгәннәр иде. Әгәр шул вакытта яңа болгар милләте уяначак булса, үзләренең ярты тормышларын бирәләр иде. Шул ук вакытта русларда икенче бер мәсьәлә дә бар иде. Ул да 22-нче гасырны көтү иде.
Рус халкы бу гаетне бик шатлык берлән көтәләр иде. Һәм руслар бу гасырда бик күп эшләр эшләгәнгә, үзләренең эшләрен карау хакыйкатен дә гает булачак иде. Чөнки мәшәкать, хезмәт, гайрәт сарыф кылган бер эш булгач, карауның эшләүчегә биргән ләззәтне дөньядагы һичбер ләззәт берлән чагыштыру мөмкин түгелдер. Руслар моны беләләр иде. Бу көннең киләсен, бу сәгадәтнең тизрәк китүен җаннары, тәннәре берлән көтәләр иде. Һәммә yerдә бәйрәмгә хәзерләнү, һәммә кешегә киләчәктәге шатлыктан ләззәтләнү йөзләренә чыккан иде. Рус гәзитәләрендә, журналларында русларның инсанияткә, үз милләтләренә нә хезмәт итүләре хакында озын мәкаләләр бизәкли иде. Бу мәкаләләр Булгарның инкыйраз мәкаләсе берлән алды-артлы укылгач, русларның хезмәтләрен тагын ачык күрсәтә. Руслар да бер мөнкарис милләт булу ихтималымыз да бар иде бит. Әмма үлеп бетүче без түгел бит дип тагы шатланалар иде. Бу тавышлар зурая бара иде, чөнки бу көн якыная бара иде. Ниһаять бер елдан була, бер айдан була, бер атнадан була дип сөйләнә башлады. Ахырда иртәгә була көне дә йетте. Һәммә кешедә хәзерләнү, һәммә кешедә бер шатлык, һәммә җәмгыятьтә шул көнгә хәзерләнү, һәммә гәзитәләрдә мәкаләләр хәзерләү, журналларда рәсемнәр хәзерләү иде. Җәмгыятьләр арасында тарих җәмгыяте Петербургка үзенең әллә никадәр әгъзасын җыеп, Болгар хакында булган мәгълүмат нәшр кылыначак. Болгарның музейсе халыкка күрсәтеләчәк иде. Болгар әдәбияты, Болгар музыкасы, халыкка болгар тормышы хакында мәгълүматлар биреләчәк иде. Һәм дә Болгардан бер кеше дә булсын өчен актыккы болгар Җәгъфәрне чакырганнар иде. Җәгъфәр җәмгыятькә хәлне сөйләмәгән иде. Бикә берлән килергә вәгъдә итте. Руслар шул эшләрне эшләгән вакытта безнең Җәгъфәр абзый да һәр вакыт үз эшендә иде. Ул болгар халкының мөнкарис булуына тәмам ышанганга, аларның калдырган әсәрләрен җыярга тотынган иде. Шуның өчен ул Идел буйлап, Казаннан алып Әстерханга кадәр киткән иде. Әстерханның хәрабә мәсҗидләрен тарих җәмгыятьләре үз идарәләренә алып, өстләренә кайвакыт салынганлыгын, кемнәр бина кылынганлыгын, ничә гасырлар гыйбадәтханә булганлыгын, кайсы елда халкы бетеп ташландыгын һәммәсен язганнар иде. Мәдрәсәләр төрлесе төрле нәрсәгә әверелгән иде. Бәгъзеләре ятимханә, бәгъзеләре гаҗизханә, бәгъзеләре ночлежный домнар булганнар иде. Әстерханның мәшһүр зиярәтләре, зиярәт өстендәге чардуганнары, ихатасы һәммәсе тарих җәмгыяте тарафыннан карала иде. Буларга махсус каравылчылар куйганнар, зур зиярәтләргә кем зиярәте икәнлеген, кайвакыт тууын, кайвакыт үлүен, нинди хезмәттә булуын, нинди яхшылыклар кылуын язып куйганнар иде. Җәгъфәр әфәнде һәммәсен карады, һәммәсен күрде, һәммәсе берлән калбән сөйләште, һәммәсенең күз яшьләренең агуын үз күзеннән яшьләр агыза-агыза тыңлады. Мәсҗидләр, ник булай иттеңез? Булай калырга булсак, безне салмау кирәк иде. Әйе, сез безне кирәклегебез өчен салмаган идеңез. Кайсыңыз үзеңезнең мулла булмаса, тамак тудыра алмаслык улыңызга урын өчен иде. Кайсыңыз сукыр, чулак, гарип, эшкә ярамаган, кияү чыкмаган кызыңызны остазбикә итәр өчен иде. Безгә кирип гыйбадәт кылган булып йөрдеңез. Калбән гыйбадәт кирәк дип, яисә гыйбадәтне файдалы дип түгел иде. Фақат шундагы Әхмәтҗан, Мөхәммәтҗан агайларга күренеп, берсенең кызын алырга, икенчесенең акчасын алыр өчен иде. Безне шундый начарлык кыла торган урын ясасаңыз да, шыдадык, ник булай иттеңез? Әллә гыйләмаларыңыз никадәр халык җыеп, вагаз дип башларын чуалтып, малларын алырга кырган тузакларына урын булмадыкмы? Һәммәсенә бер сүз әйтмәдек. Ниһаять, ни берлән кайтардыңыз, ташланыңыз да киттеңез дигән кебек була иде. Җәгъфәр әфәнде бу сүзләрне үзенә хитап кебек уйлап, шул биналарга җавап бирер өчен Болгар тарафыннан куелган дәгъва вакиле кебек сүз эзләсә дә, бер нәрсә дә таба алмаенча, тегеләрнең сүзләрен раслап баш иеп кала иде. Мәдрәсәләрнең ташлары Җәгъфәр әфәндегә үзләренең хәлләреннән зарланган кебек күренәләр иде. Алар гүя аңарга безне мәдрәсә дип исем бирдеңез. Безгә мәдрәсә дип гөнаһсыз гыйлемгә дәртле балалар тутырдыңыз.
Безнең илә каплап, шул балаларга сез нинди золымнар кылмадыңыз? Укырга килгән баланы, дөньяга торыр өчен туган баланы, укыткан булып, дөньясыннан, ахирәтеннән биздердеңез. Аларны эшкә ярамаслык иттереп, тамак туйдырыр өчен түбән, кабахәт, надан кешеләреңезгә кол иттерү дәрәҗәсенә төшердеңез. Укыйм, белим, дөньяда торыйм, башкалар торганны карыйм, бергә торамыз дип ыжгырып тора торган балаларны дөньяга, ахирәткә дошман итүеңез берлән генә калдырмадыңыз, алардан башка кешеләрне дә шулай зәһәрләргә агу иттегез. Диварларымыз буенда көнегез-төнегезне кирәкле нәрсәләр уку, ирәнү урынына тәсәлсел, ягъни излеклелек, дәвр, иҗтимах нәкизәен, ягъни ике каршылыкның бергә килүе тавышлары берлән үткәрдегез. Кая тәсәлсел, кая дәвр, һәммәсе бетте, һәммәсе бетте. Сезне дә битерделәр, безне дә битерделәр. Безне мәдрәсә дип ачып, балалар җыеп, бездән ахлаксызлар мәркәзе ясадыңыз. Халык күзенә кызыл яулыкларга төргән зур катыргылык китабыңыз берлән күзләрен сихерләп, дәрес әйтәмез дип, милләтемезнең булачак кешеләрен харап иттеңез. Шундый зур начарлык иттеңез. Безнең нинди дошманымыз да безгә ул кадәр зарар итә алмас иде. Без шул фаҗигаләрне күрдек. Тукта рәтләнмәсме дип түздек. Сезнең шул начарлыкларыгызны исемемез берлән яптык. Сез һаман тәүбәгә килмәдеңез. Шуның өчен җәзасын күрдегез. Биттеңез. Биттеңез. Ишетмасам, башымыз тыныч калды. Актык гомеремездә мәдрәсә дип алдап торудан котылдык дигән кебек булалар иде. Җәгъфәр әфәндегә вакыйган буларның бу сүзләре дөрес кебек беленә иде. Ул хәтта ник бездә бу мәдрәсәләр булды икән, әгәр булмаган булса иде, милләтемез укыр йөрimiz юк дип кирәгенчә ясаган булырлар иде. Ясый алмасалар, икенче халыкларның ясаган йөрләрендә укырлар иде. Һәммәсе бәхетсезлеккә каршы, һәммәсе бәхетсезлек дип уйлый иде. Зиярәтләрдәге олуг кешеләр моннан 200 элек Булгарның бөтен тарафыннан зиярәт өчен килгән каберләр Җәгъфәр әфәндегә ни хәл, син генә нишләп йөрисең инде дигән кебек булган иде. Җәгъфәр әфәнденең тәкъсир, сезне зиярәткә килдем җавабына каршы көлеп, кем кушты, кем чакырды? Сез олуглау дисезме аны? Ул мине мыскыл итү генә. Сез мине олуглыймыз дип, минем каберем янына тезләнеп утыруыңыздан миңа ни файда? Сез мин әйткән сүзләрне ишеткән, тыңлаган булсаңыз иде, миңа гомеремә бер кешегез килмәсә дә һич кайгырмас идем. Һәр көнне килеп, әллә нинди кылган кабахәтлекләрегезне миннән гафу кылдырмакчы булдыңыз. Үзегез кылырга уйлаган кабахәтлекләрегезгә минем каберем янында утырган 3-4 гарипкә биргән садакаларыгыз берлән минем ризалыгымны, хәтта фатихамны сатып алмакчы булдыңыз. Сезгә миннән фатиха алырга кирәк дип кем әйтте? Ай. Бер төрлеләрегез борынгыларча буламыз дигән булып, аларның ишәкләре тышкан урынга сез дә тыштырмакчы булдыңыз. Безнең әйткән сүзнең, пәйгамбәремезнең әйткән сүзенең мәгънәсе берлән йөрмәдеңез, сүзе берлән йөрдеңез. Шуның өчен сезнең тарихыңызда сүздән бүтән нәрсә булмады. Җөмләңез дин кайгырттыңыз. Җөмләгез милләт кайгырттыңыз. Милләткә нишләдегез? Бусы булай кирәк, тегесе тегеләй кирәк дип сөйләдегез дә, тамакларыгызны туйдыргач, кырсакларыгызны тутыргач, таралдыңызмы? Әй уятсызлар, уятсызлар дигән кебек була иде. Һәм Җәгъфәр әфәнде үзе дә бу сүзләрнең дөрестлеген белеп, колагыннан аягына кадәр кызарып, бер сүз әйтә алмаенча кала иде. Әстерхан янындагы мөселман авылларының хәрабәләре, йимерелгән мәсҗидләре, зияретләрендәге ташлары, тарих җәмгыятьләренең музаханәсендә китаплары, киемнәре, зиннәт әйберләре, табак савытлары Җәгъфәр әфәнденең шул кадәр башын тутырган иде, ул һич нәрсә хакында уйлый алмый иде. Ул көнен дә, төнен дә төшендә шулар берлән мәшгуль иде. Бәхетсезлеккә каршы Җәгъфәр әфәнде урамда болгар кие уйнап йөри торган арганчы күрде һәм аңардан болгар кийләрен уйнатты. Ләкин һич сабыр итә алмый үксеп иларга тотынды. Ул кулыннан уенчыгын алган бала кебек, тәти казакиен котлатырга барганда егылып, тәти казакиен сазга былчыраткан бала кебек егылый иде. Шуның өчен Җәгъфәр әфәнде,
Бу музыка Җәгъфәр әфәндегә тагы Булгарның бөтен дөньяны дер селкетеп, бөтен мәдәни галәмдә сату итеп йөрүләрен, хәзер үзенең музыкасын уйнарга да кешесе калмауларын, 1-2 елдан белмим, 1-2 көннән музыкасын тыңларга да, тыңлагач, егыларга да кеше калмаячагын уйлап егылый иде. Бу яшьләр 19-20 гасыр яшьләренең яшенең калдыклары, бу яшьләр 19-20 гасыр картларының тәгассыбының, ягъни фанатизмының нәтиҗәләре, 19-20 гасыр гөләмәсенең утырткан агачларының йимеше иде, зәккум агачы йимеше иде. Җәгъфәр әфәнде болгарларның һәр әсәрләре берлән күрешеп, мәчетләрен кочаклап, китапларын үбеп күрешеп, Әстерхандагы мәшһүр шагыйрьнең каберенә йөз сөртеп, Казанга таба юнәлде. Әстерханнан китү никадәр кәефсез булса да, пароходта аннан да кәефсез булды. Пароходның көпчәге өстендә Гром дигән пароходның исеменең ике ягында да саргайганрак, аз гына таныла торган мөселман хәрефе берлән язылган сүзләр күренә иде. Җәгъфәр никадәр ни язылганын белергә теләсә дә, пароход барганда аз гына укып аңларлык түгел иде. Шуның өчен әүвәлге пристанда ук бик тиз чыгып, шуны укырга тотынды. Ал ягында габд сүзе, ахыр ягында сыйрый сүзләрен укыды. Бу сүзләр Җәгъфәр әфәндегә яшен суккан кебек тәэсир кылдылар. Бу пароходның бер вакытны болгарларның беренче мөхәррирләре Габделкаим әл-Насри исеме берлән исемләнгәнен ва мөселманнар тарафыннан төзелгән Ел исемендәге ширкәтнең бер пароходы икәнлеген белде. Моның саргайып, буяулары кыелып, көчкә генә укылуы, гүя шуның ачуын китерер өчен ясаган кебек күренә иде. Җәгъфәр әфәнде нишләргә белмәенчә, тагы бик озын уйларга чумып, бик авыр сагышларга төшеп, кая барганын белмәенчә кайта иде. Үз исәбе берлән сарайга керергә кирәк булса да, бу кайгылар берлән дә шул кадәр кәефсез уйлар уйлап, я бөтенләй гакылдан сабармын дип кирмәскә уйлаган иде. Гакылдан сабуына да ис китмәс иде дә, рус тарихларында актыккы болгар гакылдин сабып үлде сүзен калдырасы килмәүдән иде. Шул кайту берлән Җәгъфәр шәһре Булгарга да кирмәде, туп-туры Казанга кайтты. Казанга менгәндә юлы Печән базарыннан үтәргә туры килде. Илгәреге үткән бер кешегә артыннан адресы берлән иман яисә көфер ибәреп тора торган, киеменнән алып хәрәкәтенә кадәр булган эшләрен иләкләрен дин сүзеп чыгарып тора торган болгарлар урынына ярым-ярты русча сөйләгән еврейлар берлән руслар тавышы гына ишетелә иде. Казан тарихында укып, һәр кибеттә нинди кеше сату иткәнне, нинди товар берлән кәсеп иткәнне белгәнгә, һәр кибетне күргән сайын шул кибетнең хуҗалары моның күз алдында һавасызлыктан кычкырып бакырып үлгән кебек булалар иде. Шуның өчен булар яныннан үтү, бу хәлләрне сизү Җәгъфәргә бик авыр иде. Аның берлән генә бетмәде. Печән базары мәчете тугрысына йетте. Ни күзе берлән күрсен, мәчетнең алдына алтын хәрефләр берлән Болгарский музей дип язган бер вывеска күтәрәләр иде. Моңарга әллә никадәр кеше җыелган иде. Ишек төбенә әллә никадәр сачаклар ыргытылган иде. Кич яндырыр өчен әллә никадәр электрик лампалары хәзерләнгән иде. Бу көн 2 октябрь булганга, русларның Казанга кирүләре бәйрәм көне мөнәсәбәте илә болгарларның мәчетләренең музейга әйләнү бәйрәме шул көнгә тугры китерелгән иде. Шуның өчен хәзер бәйрәмгә әллә никадәр кеше җыелган икән дә, бер тарих мөгаллиме болгарлар хакында бераз тарихча мәгълүмат биргәч, рәсми ачылачак икән. Җәгъфәр әфәнде моны белгәч, тизрәк моннан үтәчәк булды. Ләкин халыкның тыгызлыгы сәбәпле үтү авыр булганга, халык авызыннан бывшая мечета дигән укларның Җәгъфәрнең йөрәгенә кадәр кирүләренә сәбәп була иде. Мең бәла берлән Җәгъфәр бу күренештән котылды. Кабан буйлап китте. Кабан күле буенда Апанаевлар мәдрәсәсенә приют дип язылган язуны күрде. Тагы бер уфылдады да, хәзерге Екатеринский урамга чыга башлады. Чатка еткән иде, кыңгырау тавышы ишетелә башлады. Кая икән дип караса, Апанаевлар мәчете час булган икән дә, хәзер пожар чыккан вакытка тугры килгәнгә, шуның манарасында колоколны кагалар икән. Җәгъфәр ни эшлисен белмәде, уф дип сулады да күзен йомып тизрәк китте. Юлы Борнаевлар мәчетенә тугры килде. Ни күзе берлән күрсен, манарасын павильон ясаганнар.
Ак алъяпмалы официантлар башларын сачак берлән тутырган барышнялар торалар. Җәгъфәр нишлисен белмәде. Күз йомды. Күз алдында мәчет эчендә мулла хутба укый имеш. Өсте павильон имеш кебек була башлады. Тагы әҗемнәр мәчете янына китсә, анда да шундый бер кәефсезлек булыр дип, атын Мещанский урамнан Печән базарына борырга кушты. Тагы бәлә, тагы кайгы. Зәңгәр мәчет бөтенләй юк. Кая ул? Ахырда бер вакытны манарасы ишелүен гәзитәдә укуу исенә төште. Зур хәреф берлән больница дип язып куйган язу күрде. Һәм шуның илгәреге мәчет икәнлеген белде. Мәдрәсәсенең башында акушерский курс дип язылып куелган иде. Моннан да котылды, әлхәмдүлиллаһ. Тагы бер бәлә бармыни? Субай мәчетенә читальня дип язып куйганнар. Тагы аррак ничә шәкертләргә урын булган Галиев мәдрәсәсенең дә тарихын, үзләре мактап язган шигырьләре янындагы ташка «Убежище для неизлечимых больных» дип язып куйган вывесканы күрде. Монысы тагы бик авыр булды. Алай булса да, бу мәдрәсәнең тарихы исенә төшкәч, кылт итеп, монысы ичмасам әүвәлге вазгыятын югалтмаган икән диде. Извозчик та бурла-бурла арып беткәч, инде кая дип сорады. Җәгъфәр уянган кебек булды да, кая булса да бер номерга төшерүен үтенде. Булар шул урам берлән барганда, бик биек бер башняның башында флаг күрде. Һәм шуның яныннан бик күп халыкның сачак күтәреп чыгуын күрде. Исәпләп караса, бу йер Госманов мәчете тирәсе икәнен белде. Һәм чынлап карагач, бу башняда аның манарасы. Ул сачак күтәргән кешеләр дә илгәре мәчет булып, хәзер гөлләр, сачаклар кибете булган Госманов мәчетеннән чыгуын күрде. Монысына кайгырырга да өлгерә алмаган иде, извозчик атны туктатты. Җәгъфәр дә уянып, үзен әллә кайчаннан бирле вата торган уйлардан тынычланыйм дип, номерга керә башлады. Күзе капка башына төште. Госманов мәсҗиде мәдрәсәсенең вакыфы дигән сүз моның илгәреге мәдрәсә икәнлеген белдереп, тагы моны изә башлады. Җәгъфәр әфәнде ни булса да булыр дип номерга керде. Һәм дә бик арыдыгыннан тиз генә йокларга ятты. Төшләрендә тагы Әстерхан халкы, Хәзәр идарәханәсе, Печән базары мәсҗиде, Казан халкы берлән саташып бетте. Берсендә һәммә халык яланбаш, яланаяк көзге кояшта җылынган төсле күренәләр иде. Икенчесендә сачаклар, Болгар музыкалары, Болгар гәзитәләре берлән бер Болгар бәйрәме ясыйлар имеш кебек күренә иде. Болгарларның мөхәррирләре, әдипләре, билекләре һәммәсе Болгар мәйданы дигән ергә җыелганнар имеш. Һәммәсе халыкка безнең милләтебезнең бетүе ихтималы бар иде. Менә шул фидаилар аркасында, шул кадәр хезмәт саясендә менә бүгенге көнгә килеп йеттек. Хәзер нигезimiz таза, иске ширек нигезне алыштырдык. Халкымыздагы ширгән фикерләрне, кыруны выста, ягъни урта гасырлар уйларны битердек. Моннан 200 ел элек милләтебезнең иң куркынычлы вакытында милләтебезнең гыйләмасы исемендәге милләтебезне ашап тора торган заты галиләрне тирис иттереп, йер яхшыларга түктек. Йерimiz яхшырды. Йеримездән менә сезнең кебек затлар мәйданга чыкты. Мәдрәсәләрimiz, мәктәпләрimiz ислах кылынды. Илгәреге дәвр тәсәллис урынына гылыма риязият, ягъни математика гыйлеме, схоластика урынына фәлсәфә дәресләре куелды. Шәкертләргә тәсбих урынына фәлсәфә китаплары таратылды, укытылды, укылды. Бу дәрәҗәгә килде, бу көнгә йетте. Милләт тагы меңнәр яшәсен, яшәсен меңнәр тавышы бөтен дөньяны алган кебек була иде. Кул чабулар, Болгар музыкалары, тагы яшәсен мөхәррирләр, яшәсен болгарлар тавышы галәми тота иде. Җәгъфәр дә мөхәррирләр арасында имеш аның кулын һәммә мөхәррир кысып, хезмәтләрен тәбрик кылдылар имеш. Ул да күргәннәрнең төш икәнлеген белеп шатланды, балалар кебек сөенде имеш. Халыкның яшәсен Җәгъфәр Билгуар, ягъни профессор, яшәсен тавышларына, Болгар музыкасы тавышларына уянып китте. Үзе номерда күргәч, йөрәге шул итеп китте. Шул бәйрәмнәр төш икәнлеген белеп, әгәр дә 19-20 гасырда баягы мөхәррир сөйләгәнчә кылсалар, моның көн булуы да мөмкин икәнлеген уйлап, ник булмаган диде дә күзләреннән яшьләр агызып ятагына егылды. Бик озак балалар кебек йыглады.
күргән мөхәррирләрен, мәйданга җыелган әллә ничә меңнәр Болгар мәдрәсәләренең шәкертләрен, икенче ягында кызлар мәктәпләреннән килгән, һәммәсе бер төрле калфаклы болгар кызларын, мәйданда сәчәкләр берлән бизәнгән, флаглар берлән уратылган болгар һәйкәлләрен, болгар музыкасын, барысын да күңеленнән кичерде. Җәгъфәр әфәнденең бу төше гүя болгарларның икенче юл берлән барсалар, гөләмә сүзенә карамыйнча, хәмиятле кешеләр, милләт сия торган затлар сүзенә карасалар, нинди булачакларын белдерер өчен, гөләмәнең нинди зур җинаят кылганлыкларын күзе берлән күрсәтер өчен юри ясалган кебек иде. Гаҗәп, шул төшне 19-20 гасыр гөләмәләре үзләре күрсәләр, яисә гөләмә сүзе берлән йөримез дип, гөләмәләрнең милләтемезне зәһәрләүенә хезмәт итүче байлар күрсәләр, ни әйтерләр иде икән? Гөләманыкын беләм, шайтани дияр иде, башкаларныкын белмим. Аларның күңеле дөрестә булганга, аңламаенча гына гөләмә артыннан барганга, бәлки хаталарын сизеп, хәзер тәүбә кылырлар иде. Аларның да шул гөләмәләр кайсысының кияwe, кайсысының угылы булганга, бу хакыйкатьне ачу мөмкин булыр идеме, юкмы, белмим. Җәгъфәр, булай булмый инде дип, бик тиз генә торып, юынып, чәй эчәргә тотынды. Һәм дә чәйдән соң үзенең ни эшлисен уйлаганнан соң, хатыны Сөембикә янына кайтып, бераз тынычлап гомер үткәрергә, аннан соң Петербургта тарих җәмгыятенә барырга хәзерләнергә вакыт икәнлеген күңеленнән кичерде. Һәм шул уй берлән чәй сорады. Официант та чәй китергәндә, яңа гәзитә дип, шул көнге Казан гәзитәсендә кертте. Җәгъфәр әфәнде никадәр арыган булса да, гәзитә күргәч укырга тотыначак булды. Һәм кулына алуы берлән Последний болгарин исемендәге бер мәкаләгә күзе төште. Бу сүз буның тәненә әллә ни тәэсир кылды. Зияндашлы кеше кебек гәзитәне кысып тотты да, шуны укырга тотынды. Мәкалә Оренбургтан язылган иде. Оренбургның бер хастаханәсендә бер мөселман картының бик авыруын һәм дә саташып ятуын, хәзер дә үлеп беткән үзенең якыннарын чакыруын, Коръән укырга кеше китерергә теләүләрен, кайвакытта болгарча җырлап ибәрүләрен, шуннан соң йыгылап ибәрүләрен, аның артыннан хатыны, балалары, карындәшләренең исеме берлә кычкыруын һәм дә Оренбургта бер болгар да юк булганга, актык көннәрендә шул кешегә сөйләшергә кеше булмавын бик кызганыч итеп язылган иде. Җәгъфәр гәзитәне күтәреп бәрде. Үзе бер нәрсә уйламаенча катып торды да, кинәттән җан кергән кебек булып, шул көнгә йеттекмени? Кемнәр сәбәп булды моңарга? Ләгънәт аларга, ләгънәт диде дә, өстенә киенде дә, һичбер сүз әйтмәенчә, ишекне дә япмаенча чыкты да китте. Туп-тугры пристаньга төште һәм шул сәгатьтә Самарага китте. Үз уе берлән актыккы булгарны үлүеннән элек кенә булса да, күңелен тынычландырып, азмы күпме милләт хәлләрен сөйләп, кирәк булса, болгарча җырлап та, үләр алдыннан авызына су салып, иман әйтеп торачак иде. Пароходка кергәч тә, бер кешегә катышмый, пристаньда алган гәзитәсен укырга тотынды. Семипулаттан язылган бер мәкаләдә, андагы элгәреге мәдрәсәләрнең фәкыйрханәләр, гаҗизханәләргә әверелүен, мәчетләрнең тарих җәмгыятьләре тарафыннан идарә кылынуын ва иң ниһаятендә шул көндә генә больницада үлгән бер болгар кызының ничек үлүен, нинди авыру берлән ятуын, төсләрен, кыяфәтләренең нинди икәнлеген, хәтта гыйльмел нәсәб җәһәтеннән саф болгар кызы булуын, гомерендә Семидә, Мәскәүдә, хәтта Петербургта бик мәшһүрә туташ булуын ва шуннан соң безнең болгар кызларының шул туташлыкта бик тәрәккый итүләрен, гомум милләтемезнең китешенә шул эшнең ни дәрәҗәдә зарар итүен мөлахаза кылынган иде. Җәгъфәр әфәнде моңарга да ни әйтергә белмәенчә, үзе нәрсә уйларга да аптырап, катып калган иде. Ва бик озак, әллә ниләр уйлап, дөрестен әйткәндә, берни дә уйламаенча, пароходның бер башыннан икенче башына ашыгып йөрсә дә, бара торгач арып, аш бүлмәсенә кереп аш сораган иде. Аш өлгергәнчә нишләргә белми йөргәндә, Җәгъфәр әфәнде музык тавышы ишетә башлады. Бу тавышта әллә нинди бер үзлек, әллә нинди йомшаклык, әллә нинди моңлыкка башка, бу музыкада әллә нинди әйтеп аңлатылмый торган бер куәт бар иде. Җәгъфәр үзен белер-белмәс,
музыка уйнала торган йиргә барып кергән иде. Һәм үлгән кеше кебек уенчы марҗа янына барып каткан да калган иде. Бу уен Болгар уены. Бу көй болгарларның 19 гасырдан бирле билгеле, хәзердә бөтен галәмдә мәшһүр тәфкилев көе иде. Бик озак тыңлап торганнан соң, Җәгъфәр әфәнде дә рояльнең капкачы шап итеп каплангач, уянган кебек булган иде. Һәм үзенең болгар икәнлеген белмәсеннәр, белсәләр, сораша-сораша моның иң эчке җәрәхәтләрен ачарлар дип тиз-тиз киткән иде. Аш өлгермәгән булгач, кергәч кулына төшкән бер журналны ачып укымакчы булган иде. Моның бәхетсезлегенә каршы шул биттә үк «Ишанизм и его последствия» исемендәге мәкалә күзенә ташлангач, бөтен журналны йотардай булып укырга тотынган иде. Мәкалә озын иде, төрле яктан каралган иде. Ишанлыкның Һиндстан мәҗүсиләреннән исламнар арасына кайчан керүе ва бигрәк Болгар арасына ничәнче гасырда керүе, исламнарга шуның никадәр зарар итүе, бигрәк болгарларга ничек тәэсир кылуы һәммәсе язылган иде. Мөхәррирнең сүзенә караганда, болгарларның инқиразына асыл сәбәп шул иде. Чөнки шул кадәр гайрәтле, эшлекле, тырышчан болгарларны бернигә ярамаслык ялкау сыер төсле хайванлык дәрәҗәсенә төшерергә ишаннар гына сәбәп булган иде. Ва алардагы ут кебек гайрәтләрне сүндерергә дә шул зикрләр башчы булган иде. Шул кадәр тырышчылык ва эшлекчелекне бетерергә дә алар тарафыннан дөнья кую хакында булган сүзләр юлчы булган иде. Әмма бу болгар ишаннары, болгар гыйләмалары, буларның диннәрендә руханият дигән нәрсә булмаенча да торып, халыкның шул кадәр буларның курайларына биюләрен һич төшенергә мөмкин түгел. Белмим, булардагы гыйләмалар бик хәйләкәр булганмы? Әллә вакыйган да буларның ишаннарында гипнотизм куәсе булганмы? Ни булса да, болгарларга булар кадәр зарар иткән сыйныф булмаган сүзләре берлән мәкаләсен бетергән иде. Җәгъфәр әфәнде тагын нишләргә белмәенчә, «Я Рабби, ник мине бу көнгә калдырдың? Ник ичмасам 19 гасырның бер гыйләмасын гына булса да шул көннәрне күрергә калдырмадың?» дип уйлаган иде. Һәм шуның артыннан ук күз алдында яшел чапан кигән, борчак чүмәләсе төсле төрле якка ишелгән чалма кигән, сыйрылган балтырлы читектән өске тимәләре шишелгән бер кеше, «Шәригать, шәригать» дип күз алдында күренгән кебек булды. Җәгъфәр әфәнде моның кыяфәтенең кабахәтлегенә, иткән хезмәтләренең начарлыгына чыдый алмаенча, үтерәм, син генә бетердең дип барса да, теге хәзрәт һаман «Шәригать, шәригать» дип кенә бара иде. Җәгъфәр әфәнде дә йодрыгын тиенләп артыннан бара иде. Шул уйлардан аш хәзер дигән тавышка уянып киткән иде. Бу уйлардан котылыр өчен башын селкеп ашарга тотынган иде. Һәм дә моннан соң Оренбургка барып итмәенчә, гәзитә журнал, хасиле әдәби бер нәрсә укымаска кистереп куйган иде. Һәм дә Җәгъфәр әфәнде кеше берлән катышудан да кача иде. Чөнки катышса, танышса, хәзер кем икәнлеген әйтү, үзенең болгар икәнлеген белгертү тиеш булачак иде. Ул әллә никадәр сүзләр ачарга сәбәп булганга, Җәгъфәр әфәнденең ярасына кызганган булып, тоз сибүләр булганга, аны табигый яратмый иде. Шуның өчен пароходта вакытта бер мәртәбәдә тышка чыкмаска булган иде. Һәм үзенең вак-төяк эшләре берлә шөгыльләнеп, шул булгарның битү мәсьәләсен онытырга ни дәрәҗәдә тырышса да, авыру кешегә һәрбер сүз, һәрбер эш, хәтта исән кеше, авыру кешенең һәммәсе дә шул авыруын исенә төшергән кебек, Җәгъфәр әфәндегә дә пароходның үзеннән башлап звоноклары, чынаяклары, шәйләренә кадәр, рояльләре, пароходның исеме, ята торган урыннары, һәммәсе шул булгарның бетүен кычкырып торган кебек булалар иде. Самарга барып иткәч тә Җәгъфәр әфәнде тагы бер зур кәефсезлек булмадыгы өчен, дөресте генә Болгар хакында язылган шундый кәефсез хәбәрләр, сөйләнгән сүзләрне укудан, ишетүдән тыелдыгы өчен иркенләп сулап йөргән иде. Самарның һавасы да яхшы, манзарасы да матур булганга, Җәгъфәр әфәндегә иң яхшы хиссият ачканга, Җәгъфәр әфәнде бик кәефле иде. Нумирада Казандагы кебек мәдрәсә фәлән булмаганга, һәм дә мәчетләрдә дә төрле бинага әверелүгә очрамаганга, баргач та кәефе бозылмаган иде. Шулай кәефлегенә гәзитәгә карамаенча гына, мөмкин кадәр Болгар мәсьәләсен уйламаенча гына,
чәй эчкәннән соң шәһәр карарга чыкты. Самараның урамы буйлап барганда, һөнәр мәктәбе дигән бер язуга күзе төште. Һәм дә шундагы бәгъзе ачык тәрәзәләрдән пар, нефть исләре чыкканга, шак-шок тавыш ишетелгәнгә, Җәгъфәр әфәнде моны чын-чынлап карый башлады. Стенадагы караланы беткән кырымнар берлән күмелер-күмелмәс кенә тора торган бер рамкада әллә нинди болгар язуы кебек нәрсә күрде. Бу язу Җәгъфәрне тагы әллә нишләтеп җибәрде. Җәгъфәр күргән уңайга ук тәрәзәдән чак сикерми калды. Бик тиз капкасын табып, бер кешегә бер сүз әйтмәенчә, сораганга җавап бирмәенчә ашыга-ашыга кирип китте. Һәм эшләүчеләрнең сорауларына да илтифат кылмаенча, дөресте генә, аларның тавышларын ишетмәенчә, үзләрен күрмәенчә, машиналар, станоклар аша сикерә-сикерә барып, шул язуга барып йетте. Болгар язуы икәнен белгәч тә, укыр өчен кулы берлән сөртте дә укырга тотынды. Зур хәреф берлән башына дәрес тәртибе дип язылган иде. Моның астында көннәр һәм һәр көнне нинди дәресләр барлыгы язылган иде. Дәресләр арасында Кафия, Шәрхе мулла, Исагужи, Шәмсия, Тәһзиб, Силләмел гулум, Хикмәтел гайин, Мөхтәсәр кебек сүзләр язылган иде. Бу әввәл дәрес тәртибе дигәч тә, дәрес программасы дип уйлаган иде. Бу ят сүзләрне күргәч исе китеп калган иде. Чөнки ул дәрес тәртибендә ни көнне, ни фәннән дәрес булачагын аңлатуларын көткән иде. Монда һичбер фән исеме юк иде. Бу белмәгән әллә нинди гарәпчәме, әллә чыгатайчамы сүзләр генә күрә иде. Бу болгар язуы булганга, Болгардан калган әсәр булганга, хәзердә болгарлардан бундан башка варис булмаганга, бу нәрсәләрне алу, аның хакы икәнлеген юридически яктан уйлап тормаса да, болгар әйберләрен күргәч тә, аның кулы ихтиярсыз аңарга сузыла, һәм кеше булмаса алына, кеше булса акча фәлән биреп тә алына иде. Бу язуда табигый алынган иде. Ләкин эшләүчеләр әввәлдә моның вакытсыз кирүенә бик гаҗәпсенеп, янына җыелып сораша башласалар да, буларның бер сүзләрендә ишетмәенчә һәм күрмәенчә, сораган сүзләренә җавап бирмәенчә, язуны гына алуын күргәч, таңга калганнар иде. Һәм дә буларга бер сүз дә дәшмәгәнгә, бәлки шулай кирәктер дип, моңарча булар күзенә чалынмаган бер әллә нинди язуны алу да, аларда артык әһәмият тапмаганга, катып калсалар да, моны тыймаганнар иде. Җәгъфәр әфәнде чыгып китеп, бик тиз номерына кайтып, моны укырга һәм аңларга тотынды. Һичбер төшенә алмады. Әллә нинди лөгать китаплары актарды, Исагужи сүзен таба алмады. Шәрхе мулла, мулла ни дигән сүз, шәрих ни дигән сүз икәнен белсә дә, бу ике сүздән мөрәккәп, ягъни ясалган бер нәрсә нинди фәнгә исем булуын белми иде. Кафияның гарәпчә ни дигән сүз икәнлеген белсә дә, тагы булгарлар тарафыннан нинди гыйлем, нинди фәнгә исем икәнлеген ишеткәне дә юк иде. Китаплардан ни изләсә дә тапмый иде. Шәмсиясе тагы ни дигән сүз, ахырдан уйлый-уйлый, төрекләр зонтиккә шәмсия дигәнгә, зонтик ясау хакында бер фән, яисә шул хакта язылган бер китапка исем булуына уй китте. Ләкин ни дип ул анда дәрес арасына кергән? Шул фән укылганмы? Һич җавап бирер хәл юк иде. Бәлки шулай булса булыр шул. Самар мөселманнарның тормышлары хакында, нинди һөнәрләр берлән эшләү итү, нинди кәсепләр берлән мәшгуль булу хакында язылган китапны укыса да, анда мондагы булгарлар ат берлән йөк ташыйлар иде. Кай вакытта бу йөкләрне хуҗа кушкан ергә итү авыр булганга, үз йортларында гына туктыйлар иде дип язылган иде. Силләм, тәһзиб дигән сүзләрне тагы аңлый алмады. Гарәпчә силләм баскыч икәнлеген белгәнгә, Җәгъфәр әфәнде монда язылган нәрсәләрнең һәммәсе пожар әйберләре булырга кирәк дип, аз гына бер хөкем чыгармады. Тәһзиб дигән сүзе тагын нәрсә? Монысын узак уйламады. Булгарда 19-20 гасырларда тәһзибе әхлакка хезмәт итәмез дип, авызы ачыгыракларның кисәләр тәһзиб кылган бер төрле халык булу хакында тарихта һәм дә шул хусуста бер романда укыганга, аны бик тиз аңлады. Бусы тагы фикерне икенче якка барды. Әллә булар никадәр бергә тора торган кешеләрнең үзләренең кешеләрен язып куйган кагазьләре микән дип уйларга тотынды. Алай дисә, көн исемнәре нәрсәгә? Аптырады, бетте. Ахырдан күңеленә 19-20 гасырда
jinнән сакланыр өчен бөтиләр тагу гадәт булуы, һәм дә өйләрдә шундый бәлаләрдән саклый торган дугалар, тылсымнар асу мөхтәбәр булуы исенә төште дә, бу да вакыты берлән шул jinнәрдән сакланыр өчен язылган мәксәлминә, шүприма, тупрата, ямлиха кебек мәгънәсез сүзләрнең берсе булырга кирәк дип хөкем кылды. Ләкин дәрес тәртибе дигән сүз бу аңлатманың бик дөрес түгеллеген уйлата иде. Ахырдан арып беткәч, үзенең башка эшләре дә исенә төшеп, китәргә дә вакыт иткәнлеген уйлап, китәргә хәзерләнде һәм китте. Юлы тагы һөнәр мәктәбеннән үтәргә туры килде. Күзе югары төште. Язылган язуына караганда, бу йортның әүвәл асты мәдрәсә, өсте мәчет икәнлеге, һәм дә 25 елдан бирле халкы беткәнгә, һөнәр мәктәбенә әверелгәнлеге күренеп тора иде. Җәгъфәр ни әйтергә дә, ни уйларга да белмәде. Ут чыккан кебек авызыннан ничә еллар никадәр кешеләрне эшкә яраксыз итеп чыгарганнан соң, инде тәүбә кылган икән, диде. Һәм шул вакытта ул кылт итеп илгәреге булгарларда фәннәр укылмавы, төрле фән, төрле гыйлемнән төрле китапларның сүз башлары гына укылуы исенә төште дә, теге язуның да шул китапларның исеме икәнлеген белде. Һәм дә кырмыска оясына төшкән елан кебек, кая барса да үзенә тынычлык юклыгын уйлап, тизрәк вокзалга барып, Оренбургка китте. Тагы Җәгъфәр әфәнде бер тынды, ләкин Сакмар суыннан үтү Җәгъфәр әфәндегә бик авыр булды. Чөнки бу Сакмар буннан ничә йөз еллар болгарларның яртысын суы берлән туйдырганлыгы кебек, буйларының матурлыгы берлән болгар табигатенә әллә никадәр латафат, ягъни гүзәллек биргән иде. Һәм дә бу су чын болгар калбыннан чыккан, әллә кайерләрдән шимиттереп ала торган моңлы озын Сакмар киен исенә төшергән иде. Бу уйлар уйлаганда поездда никадәр ашыкса да, Җәгъфәр әфәнденең уе аннан ашыга иде. Күзләреннән тәгәрәгән инҗе бөртеге кебек, яшьләре агыша-агыша, Сакмар суы кебек тиз-тиз йөзеннән агалар иде. Һәм тагы ябылган Болгар мәсьәләсенең ябылуын үзләренең тузлары берлән эреткән кебек, төрле яктан ача гына баралар иде. Ул ачылган саен аянычлана иде, аянычланган саен аның күз яшьләре күбәя иде. Озак үтмәде, Җәгъфәр әфәнденең күз алдында Оренбург килеп чыкты. Җәгъфәр әфәнде ат алып теге бабай ята торган больницага илтергә кушты. Барып иткәч тә, бик тиз ашыгып керә башласа да, моны туктаттылар. Ни кирәк дигән сүзенә каршы, бу шул кешенең исемен әйтсә дә, кичә үлде һәм күмелде диделәр. Җәгъфәр әфәнде башына суккан кебек борылды һәм чыга башлады. Бәхетсезлегенә каршы күзләре вывескага төште. Хөсәенов бирадәрләренең мәдрәсә вакыфы дигән сүзләр өстендә больница дигән сүз күренеп тора иде. Хөсәеновлар дип Җәгъфәр әфәнде катты да калды. Ул булар тугрысында бик күп нәрсә укыган иде. Булар халыкның иң уяныр вакытында зур дәүләт иясе булып, халык өчен әллә никадәр акчалар тотып, әллә никадәр мәдрәсәләр, мәктәпләр ачуын да белә иде. Оренбургта яңа мәдрәсә дип ачып, иске мәдрәсәләрдә дә укытудан чыккан фәннәр укыттыруларын һәм дә никадәр расхут тотып, әллә никадәр кешеләр китереп укыттырып, тәртипсезлек, уйлаусыз эшләнүе хакында милләткә әллә никадәр зарар итүләре тугрысында да укыган иде. Эшләгән эшләре әсаслы булмаганга, үзләре үлгәч тә һәммәсе беткән дә киткәнлеген дә белә. Мәдрәсәләре бетмәсә дә, әүвәлдә никадәр кешеләрнең кесәсен тутыру берлән ашар эчәр өчен алданып килгән балаларның да сәламәтлеген бетерергә, һәм дә башларына гыйлем урынына үрмәкүч ялары тутырырга сәбәп булып, милләтнең китешенә бу кешеләрнең аркылы салган киртә булулары хакында да бик күп нәрсә укыган иде. Һәм дә булар хакында язган мөхәррирнең Хөсәеновлар милләтне сөйделәр, хезмәт итәчәк булдылар, акчалар сарыф кылдылар, ләкин ни файда иттеләр? Аю үзенең дустын чебеннән саклаганда ни файда итте? Булар да шуны иттеләр дигән сүзе исенә төште. Һәм дә вакыйган бу сүзнең дөрес икәнлеген белде. Ләкин белеп тә ни булды? Тагы хәсрәт яңарды. Ул ихтиярсыз, бәхетсез милләт, ник синең бер дә бәхтең булмады?
Ник сиңа һәммә эш тирес килеп торды? Кирәкле кешеләр вакытсыз үлделәр, кирәксез кешеләр, синең китешеңә зарар итә торган кешеләр әллә никадәр яшәделәр. Кирәкле кешеләр, сиңа хезмәт итә торган кешеләр, синең дошманың күрелделәр. Мөмкин кадәр аларны күздән төшерергә, аларга юл бирмәскә тырышылды. Синең дәвамың өчен кирәкле эшләр һичбер илтифатка алынмады. Синең йөгеңне авырайта торган йөкләр тагылды. Һәммә сиңа зарарлы кешеләр сиңа файдалы иттереп күрелде. Байлары шуларга ярдәм кылдылар, фәкыйрьләр итагать кылдылар. Һәммә эштә, һәр нәрсәдә һәр вакыт кирәкмәс якка куәт алды. Ник алай булды? Кем гаепле моның өчен? Кем дип уйлаган иде? Һәм бик озак бу бинага карап торганнан соң, бу бина, бу мәдрәсә, бу вакыфлар яһудиләр әрмәннәрдә булса иде, моннан нинди кешеләр чыгарлар иде, милләтләренә ни хезмәтләр итәрләр иде дип, аларның кылачак эшләрен бик озак уйлагач, номерга китте. Һәм анда барып ашап эчкәч тә, юлда тузаналып беткәнгә мунчага барырга уйлады. Ул шул кешеләрнең төпсез эштән мәгънә чыкмый дип аларга сөйләгәндә, Аллага тапшырган дигән сүзләрнең хәзер мәгънәсен уйлый иде. Һәм дә хәзер ул кешеләргә ул сүзнең дөрестме, түгелме икәнлеген күрсәтәсе килә иде. Шул уй берлән мунчадан чыкты, игә кайткач, Оренбург тарихын укый башлады. Халыкларның табигате тугрысында булар Казан Булгарына караганда бер катлылык берлән мәшһүр иде. Һәм дә буларда хәмияте миллия дә Казан Булгарына караганда артыграк иде. Буларда гыҗиб тә, ягъни тәкәбберлек Казан булгарлары кадәр үк түгел иде. Буларга гыйләмага назар, ягъни караш, башка булган булса иде, аларга әллә нинди Алла тарафыннан җибәрелгән кешеләр кебек күреп, әллә нинди гыйләмәләрнең авызлары тарафыннан чыгарылган Фатихага ышану шул дәрәҗәдә куәтле булмаса иде. Һәм дә эшләргә тиеш эшләрнең кирәклеген белгәннең соңында, әйе, кирәк иде дип авырсынып калдыру булмаса иде. Һәм шул авырлыкка сәбәп була торган бөтен Булгар тарихында күренә торган бик майлы пылаулар, симезитләр ашау, һәр мәсьәләдән дә ашау мәсьәләсен артык күрү булмаса иде. Булар шөбһәсез тәрәккый итәчәкләр иде дип язылган иде. Икенче җирдә монда бик химиятле кешеләр булган һәм күп хезмәтләр итүләрендә укыган, ва аларга халыкның ничек карауларында белгән иде. Тарихның сүзенә караганда, Оренбургның шулай бетүенең сәбәбеннән берсе, монда кием мәсьәләсенең бик падишаһлык сыруы, яхшы кеше берлән начар кеше казакиенең чабуы берлән аерылуы, һәм дә хатын-кызга һичбер гыйлем, һөнәр, тәрбия, хөррият бирелмәве иде. Оренбург тарихының рәсемнәре арасында Кәрвансарай мәсҗиде һәм Кәрвансарай манарасы бар иде. Моның кайчан бина кылынуы, ник салынуы хакында укыгач та, бу мәчетне күрәсе килде һәм ат алып Кәрвансарай тарафына китте. Манара һаман манара иде. Манараны яңа гасыр якын булганга, болгарларның тәмам мөнкариз булуларын игълан кылына торган көн тиз булганга, Булгар тарихына хезмәт итә торган нәрсәләрне, Булгар әсәрләрен һәммәсен төзәтәләр, карыйлар иде. Шуның өчен бу манараны да русларның зур бәйрәмнәренә буйлар иде. Флаглар асарга урыннар хәзерлиләр иде. Мәчеткә Булгар көтепханәсе дип язылган иде. Кирде, китаплар карады, бик күп китап күрде, бик күбесен карады. Ләкин һичберсеннән разый түгел иде. Буларның һичберсе Булгар тарафыннан язылмаган иде. Һәммәсе дә бер авыздан чыккан кебек дин китаплары гына иде. Җәгъфәр әфәнде, ник булар шул ахирәткә ышануларының 100% кадәр генә дөньяга да ышанмаганнар? Ник булар ахирәткә шул кадәр тырышканның 100% кадәр генә дә дөньяга да тырышмаганнар? Булай булырлар идемени диде дә, тагы күзләреннән яшь агарга тотынды. Чыкканда гына әдәби, фәнни китаплар дигән сүзгә күзе төште. Һәм бер якта йелгән Оренбург булгарлары тарафыннан язылган әдәби, фәнни китаплар күрде. Буларны карады, күзене сөртенде, тагы йыгылады. Бик озак буларның баягы хәйз нифас хөкемен йөрткән китапларга караганда азлыгын күреп, тагы бу булгарларның дөньяга әһәмият бирмәүләре хакында уйлаган сүзе башына килде. Тагы, эй, дөньяны карамадылар, кайгырмадылар, ахирет артыннан гына йөрделәр. Шуның өчен ахирәткә киттеләр, беттеләр диде дә, бик тиз генә чыкты да, тагы башка мәдрәсәләр,
башка мәсҗедләрне караса, моннан да авыр булачагын белгәнгә, номерасына кайтып китмәкче булды. Үзенең ни өчен килгәнлеге исенә төшеп, теге бабай мискенне күрә алмый калуын уйлап, аңарга ичмаса бер эш эшлим дип таш яздырып куймакчы булды. Һәм дә Оренбургтагы Актыккы Болгар хуҗа Сәйиткә бөтен Болгар йөрендә ялгыз калган Актыккы чын Болгар Җәгъфәрдән бөтен Болгар йортындагы Актыккы таш, Болгар зияратында Актыккы яшь дип яздырган иде. Бу ташны Җәгъфәр үз кулы берлән куйды да туры ук вокзалга төште. Поезд китәргә ярты сәгать вакыт булганга, Сакмар исемле Оренбург газетасын укый башлады. Троицкидан бик озын мәктүб бар иде. Җәгъфәр Троицки дигән сүзне күргәч тә катты да калды. Бу сүз моның бөтен тамырларыннан әллә нинди салкын су куйган кеби ясады. Тиз генә укый башлады. Ни бар? Әллә 19-нчы гасырның ахырында, 20-нчы гасырның башында шул кадәр шаулаган Троицкида тагы бер тәрәккый хәбәреме? Тәрәккый хәбәре. 19-20-нчы гасырда Болгар йортының һәммә тарафыннан, һәммә сыйныфыннан кешеләр суырган, хәнәккә йимерелгән, 2 кешене баскан. Шуның артыннан ук монда бер булгарда булмаганга, болгарларның мәчетләре, мәдрәсәләрнең бәгъзеләре музейга, бәгъзеләре гаҗизханәләр, бәгъзеләре газ заводына әверелгәне язылган иде. Һәм дә 22-нче гасыр бәйрәме өчен Болгар альбомы исемендә бер болгар рәсемнәре берлән бизәлгән бер альбом нәшер кылынуы язылган иде. Җәгъфәрнең башына Троицкиларның шул кадәр тантаналы хәлләре һәм дә никадәр хезмәтләр итүләре, ләкин табигый булган төпсезлекләре хакында, эшләре нигә әверелүләре хакында бик озак уйлады. Шул фикерләр берлән торганда бер рус 22-нче гасыр календары кирәкмиме диде. Тышы мәчет берлән, Болгар сүрәтләре берлән зиннәтләнгән иде. Алды, карарга тотынды. Һәммә yerдә Болгар сүрәте бар иде. Болгар мөхәррирләре, Болгар фәйлисуфлары, музыканнары берлән һәр бите зиннәтләнгән иде. Әгәр булай булмаса иде, бу рәсемнәр, бу сүрәтләр мине бу көн булай йыглатмаенча һәммә Болгарны көлдерер иде. Әгәр болгарлар бу кешеләрнең юлы берлән китсәләр, бу киләчәк 22-нче гасырда безнең бөтен дөньяга бетүебез игълан кылынмас иде. Бөтен дөньяга безнең бер милләт икәнлегебез, безнең бер бәни бәшәргә нинди файдалар китерүебез мөлахаза кылыныр иде. Бу рәсемнәр, бу рәсем ияләренең гали сүзләре һәммә кеше тарафыннан үлә торган милләтне коткарып калдырган дару кебек мөхәддәс бер нәрсә хисап кылыныр иде. Ничә миллион болгарлар буларның рухларына дугалар кылырлар иде. Бөтен болгар галәме бер тантана, шатлык, рәхәткә калыр иде диде. Һәм шул хәзердә ни өчен ул рәсемле календарларны тотуыны уйлады да, булай булуымызга кем сәбәп булды? Ләгънәт аларга, ләгънәт диде. Гаяз Исхакый 200 елдан соң инқираз. Сүнү, бетү, юкка чыгу. Вокзалдагы халыклар да тиз-тиз йөри башладылар. Җәгъфәр әфәнде дә тиз генә уянып киткән төсле булып, поездга утырды. Һәм дә күзен югары таба күтәреп караса, тагы бер болгар бетүен белгертә торган нәрсә күренер дип, башын астан күтәрмәде. Юлда әллә нинди эшләр булмаенча гына Казанга кайтып йетте. Теге вакыттагы номерысына барып керде. Бөтен номера халкы моның югалуына гаҗәпкә калып эшне полициягә мәгълүм иткәннәр икән. Һәм дә һәр yerдән Җәгъфәрне эзләргә тотынганнар икән. Бу хәбәрне гәзитәдә укып, Сөембикә дә ирем югалды микән ни дип Казанга белешергә килгән икән. Җәгъфәрне иң авыл күрүче Сөембикә булды. Ул күрү берлән муенына сарылды, аңарга ире үлеп терелгән күк булганга ни кыланасын белми иде. Кая киттең, ни булды сөальләрен сорарга теләсә дә,
шундый мәсгуд, ягъни бәхетле вакытта бер кәефсез җавап алырмын дип сорамаенча гына Җәгъфәрне Җәгъфәрчегем җанын дип сөяргә тотынды. Җәгъфәр үзе дә Сөембикәне күргәч, баягы эшләрнең һәммәсене оныткан иде. Аңарда да Сөембикәгә мәхәббәт тагы ялкын кебек яна башлаган иде. Аның булгарча сүзләре, кара кашлы, кара күзле, кара туткыллы йөзләре Җәгъфәр әфәндегә башка хиссиятләр уяндырган иде. Аның күргәннәренә, ишеткәннәренә яисә булгар биткән дип уйлаганнарына хәзер үзе дә ышанмый башлаган иде. Сөембикәнең һәрбер агъзасы, күз караулары, юкны сөйләмә, бетәме соң бу кара күзләр, бу урак төсле кашлар бетәме соң? Бетми, монда мин бар ич дигән кебек була иде. Сөембикә иренең бүлмәсенә төшкәнгә, бу да шунда ук төшкән иде. Сөембикә шатлыгыннан ни кылынырга белми иде. Аның һәрбер агъзасы көлә иде, ул кайдан тотып башларга белми иде. Ул Җәгъфәрне озак кына карап тора иде дә тагы җаным дип барып кочаклый иде. Җәгъфәр үзе дә шат иде. Ул моңынча Сөембикәдән хат-фәлән алмаганга һәм дә аның тугрысында бер дә уйларга тугры килмәгәнгә, ул үзен бөтен Болгар йортында ялгыз дип белеп йөри иде. Сөембикәнең тугры килүе аны йокысыннан уяткан иде. Ул үзене мәсгуд дип хис кыла башлады. Көләргә тотынды, сөйләргә тотынды. Сөембикәне сөяргә һәм аңардан сөйләргә тотынды. Сөембикә Җәгъфәрнең иң ярата торган Болгар кыймагын китертеп чәй дә хәзерләде. Һәм чәй янына 20нче гасырда болгарларның бер театр уенын алган пластинканы куеп граммофон уйната башлады. Җәгъфәр әфәнде үзен тагы Болгар галәмендә һәм дә тәрәккый иткән театрлы Болгар галәмендә хис итә башлады. Граммофонга Болгар музыкасы кушылды. Җәгъфәр әфәнде тагы ачылды, тагы кәефләнде. Сөембикә дә чыдаша алмады, болгарча җырларга тотынды. Болгар операларының заманасында мәшһүр Үгей кыз операсыннан озын бер монолог җырлады. Аның артыннан Сөембикә исемле тарихи бер операдан җырлады. Җәгъфәр әфәндегә булар һәммәсе шул кадәр тәэсир кылды, ул чыдаша алмады. Сөембикәне тотып үпте дә «Яшәсен Болгар» дип кычкырды. Бу тавыш Җәгъфәр әфәнденең үзен дә йокыдан уяткан кебек булды. Ул нинди Болгар яшәсен? Ничек яшәсен? Баягы мәдрәсәләре, больница, мәчетләре, дарелсәнәгатьләр, ягъни предприятиеләр булган Болгар яшәсенме? Баягы мин актыккы Болгарга актыккы таш куйган Болгар яшәсенме дип үзенә үзе сөйләнергә тотынды. Үзенең бу хәзерге кәефләре бер ялган гына икәнлеге, хәзер шулай иттереп торырга дөньяда Болгар юклыгы, Сөембикәдән башка тагы 2 кулыңа 12 шәм тотып эзләсәң дә бер Болгар табылмавы исенә төште. Һәм үзенең булай кәефләнеп, бөтенләй мөнкариз булмый торган бер милләт кешесе кебек булуына нәрсә сәбәп булуын уйларга тотынды. Ахырдан аны теге фикерләреннән күчереп бу уйның төшүенә Сөембикә сәбәп булуы, үзенең йомшак сүзләре берлән һәрбер агъзасында күренеп тора торган хаят галәмәте берлән тормышка өмет бирүләре хәтеренә килде. Һәм дә Болгар хатыннарының шундый фикерне борырга, башка халык хатыннарына караганда артык кабилиятле булулары, шул артыклыклары берлән күп вакытта кирәкле эшләрне оныттырып калдырулары исенә төште. Һәм дә әгәр дә аларга 20нче гасырларда тәрбия бирелгән булса, бөтен Болгарның китешен икенче якка борган булырлар иде диде. Һәм дә бераз уйлап торганнан соң, әйе, булыр иде. Болгарлар бөтенләй башка Болгар булыр иде диде. Җәгъфәр әфәнде Сөембикә берлән Казанда берәр атна торганнан соң, һәм бәгъзе вакытларда тагы милләт тәрәккый итәр кебек булып, тагы хакыйкать искә төшеп йимерелгәннән соң, үзләренең утарларына кайтып киттеләр. Җәгъфәр бу китүендә хәбәрсез-нисез бик озак йөргәнгә, Петербургка барганда Сөембикә бергә барачак булган иде. Шуның өчен Җәгъфәр Петербургта 20нче гасырдагы Болгар киемене киеп бару фикеренә килгәнгә, музейлардан формаларын алып, иске Болгар рәсемнәреннән карап, Сөембикә Җәгъфәргә дә, үзенә дә киемнәр тегәргә башлады. Һәм әллә ничә тегеп, әллә ничә сүтеп төзәткәннән соң, казаки да, камзул да, җилән дә текте. Ләкин киемнәре шундый булдылар. Әгәр милләт фәлән дигән нәрсә булмаса, мотлак киярлек түгел иде. Үзләре киң, үзләре килешсез, үзләре кыйммәт төшә иде.
Шуннан соң Җәгъфәр дә 20-нче гасыр болгарларын киемнәрен ташлаганнар дип сүгүдән туктаган иде. Сөембикәгә хатын-кыз киеме тегүе авыр булмады. Ул вакыттагы мода, ул вакытта мәгариф мәдәниятның мәркәзе Пекин булганга, Пекин модасы 20-нче гасыр болгар хатыннарының күлмәкләренә бер дә башка түгел иде. Шуның өчен аны тегү бик җиңел булды. Калфак никадәр үзенең үлчәвен кичерәйтсә дә, 22-нче гасырга кадәр бетмәгән иде. Хәтта 21-нче гасырда болгарлардан русларга кирип, алардан бөтен Европага күчеп, Европада падишаһлык та сөргән иде. Шуның өчен һәммә йөрдә мәгълүм иде. Фақат Җәгъфәр әфәнде Европа хатыннары кигәнчә бер кечкенә генә чәчәк иттереп кенә куйдырасы килмәгәнгә, бераз икенче төслерәк булачак иде. Киемнәр өлгерде, ноябрьдә керде. Җәгъфәр әфәнде дә хәзерләнде. Тарих җәмгыятендә укылачак әсәре русчада тәмам булды. Китәр көн якынлашты. Җәгъфәр әфәнде тәмам җыенып бетсә дә, Сөембикәнең тәмам хәзер булганы юк иде. Аның авыры, корсагы барга, исәп берлән ул баладан кутылгач китәчәкләр иде. Сөембикәнең исәбе дә 20-нче ноябрьдә тулачак иде. Җәгъфәр дә шул көнне көтәчәк, аннан соң Сөембикә бераз сәламәтләнгәч, ноябрьнең 28-ләрендә китәчәкләр иде. 20-се йетте, 21-е йетте, 25-е йетте, бала һаман юк иде. Җәгъфәр әфәнденең эче пыша башлады. Сөембикә дә иремнән калырга тугры килә дип ишеннән генә кайгырса да, Җәгъфәргә белдермәскә тырыша иде. Шуның өчен берәр көн яңлыштым күрәсең, менә шул арада булыр инде дип аны һаман җуата иде. Ләкин бала һаман юк иде. Җәгъфәр чынлап ук кайгырырга тотынды. Ноябрьнең 27-сендә китәргә 2 генә көн кала башлады. Шул көндә бала туса, бәлки докторлар иҗтиһады берлән барырга да ярар иде. Аннан да калса, Сөембикәнең бара алуында шөбһәләнә башлады. Докторлар китереп каратты, тәмам 30-нчы ноябрьдә туачак диделәр. Хәзердә Җәгъфәр берлән Сөембикә бергә бара алмаулары беленде. Җәгъфәр 29-нда үзе генә китмәкче булды. Һәм Сөембикә баладан кутылгач барырга кушып китте. Сөембикә бик барасы килгәнгә җәмгыятьтә укыр өчен болгар хатыннарының мәгышәтләре, бала тәрбияләре, ирләренә нисбәтләре, киемнәре, гадәтләре хакында бер рисаләдә язган булганга, аның да вакытында укылмый калуына бераз эче пыша иде. Җәгъфәр җәмгыятьтә эшнең ничек икәнлеген тәмам аңлатырга һәм 3-4 көннән соң сөйләнә торган ирешләр, болгарлар хакында була торган докладлар арасына Сөембикәнең ирешендә яздырырга кушты. Сөембикә бик моң гына Җәгъфәр берлән күрешеп, хәтта күзләреннән яшьләр дә мөлдерәтеп, Казан вокзалында калды. Җәгъфәр шул көнне үк барып йетте. Юлда бер дә башын чуалтырлык нәрсә булмады. Москва мөселманнары хакында бәлки хәбәр алган булса, яки Москвадагы галереяга кирип, 19-нчы, 20-нче гасырлардагы Москва болгарларының аркаларында 4-5 пут әйбер күтәреп, сатып йөрүләрнең рәсемен күрсә, яисә иске тавышлар музеена кирип, аларның Старья Бирум, Шара-бара дигән тавышларын ишетсә, ябылып яткан хәбәсе, ягъни күңелгә бикләп куйган хисләре тагы уяныр иде. Ләкин шулай буласын белгәнгә, Җәгъфәр әфәнде анда төшмәгән иде. Петербургка туп-туры киткән иде. Петербургка төште. Тарих җәмгыятенең рәисе берлән килгән кешеләр һәм Петербургның башка халкы берлән, хатыннары берлән бөтен вокзал тулган иде. Юлда килгәндә болгар киемендә булмаса да, Петербургка йитәр алдыннан болгар киеменә киенгән иде. Җәгъфәрне күрү берлән бөтен халык моңарга таба килә башладылар. Тарих җәмгыятенең рәисе кулыннан кысып күреште һәм дә Сөембикә килә алмавын бик аяды. Башкалар да сәламләштеләр. Җәгъфәр әфәндегә төрле яктан чәчәк ата башладылар. Бөтен дөньясын чәчәк берлән тутырдылар. Җәгъфәр әфәнде чәчәккә аз гына күмелмәде. Һәммә yerдән яшәсен Җәгъфәр, яшәсен Сөембикә дигән тавышлар ишетелә башлады. Һәммә кеше Җәгъфәргә якынрак килмәкче була иде. Һәммә кеше Җәгъфәрне күрмәкче була иде. Һәммә кеше Җәгъфәр берлән сөйли торган, хәтта кулларын кыса торганнары үзләрен бәхетле саныйлар иде. Хатыннарга Җәгъфәрнең кара күзләре, кара чәчләре, түгәрәк сакаллары гаҗәеп сәбгәи, ягъни 7нче күк галәменнән кебек күренә иде. Аның төсе бик матур, бөтен кешене гаҗәпкә калдырырлык, Йосыф гам, ягъни пәйгамбәр кебек беленә иде.
Шуның өчен һәммә кешенең уенда, телендә Җәгъфәр генә иде. Яшәсен тавышлары берлән бөтен вокзалны күтәрәләр иде. Җәгъфәр бу тавыш, бу тыгызлыктан көчкә котылды. Рәис берлән бер хатын аны каретага утыртып алып китә башладылар. Диңгез кебек халык тагы булар артыннан китте. Яшәсен тавышлары тагы гөрләде. Озак үтмәде, Җәгъфәр әфәнде үзенә хәзерләнгән йортка барып җитте һәм китерүчләрдән аерылып, истирахәткә, ягъни ял итүгә мәшгуль булды. Бераз йоклаганнан соң моңарга тәгаен кылган хезмәтче патнос берлән бер күче хат, әллә никадәр визитный карточкалар кертте һәм бер карточкага күрсәтеп, шул кешенең күптән көтеп торуын аңлатты. Карточкадагы исемгә караганда князь Гиреев генерал М.Р. иде. Җәгъфәр боерсын диде. Генерал кирде һәм исәнләшкәннән соң үзенең Болгар музыкасының химая җәмгыятенең әгъзасы һәм дә рәисе җәмгыять тарафыннан Җәгъфәр әфәнде исеменә биреләчәк мәҗлескә аны чакырырга мәмур икәнлеген бәян итте. Генералның әйтүенә караганда барырга вакыт җиткәнгә, элегрәк әйтә алмау өчен генерал гафу үтенде. Җәгъфәр әфәнде барырга хәзерләнәчәген вәгъдә кылып, үзенең әсәрләреннән бер китапны биреп, сезнең шуны укый торуыңызны үтенәм, мин берәр минутка гына сезне ялгыз калдырырга мәҗбүрмен дип чыгып, киемнәрен рәтләп кирде. Һәм генерал китапны куя башлагач, сезгә ядкар булсын диде. Генерал бик шатланып кабул итте һәм һәдия, ягъни бүләк икәнлегенең мөмкин кадәр булгарча язылуын һәм үзенең исеменең язылуын үтенде. Җәгъфәр әфәнде үтенечен кабул итте. Ишектән чыктылар. Урам тулы Җәгъфәр әфәндене күрергә килгән халык яшәсен тавышлары берлән каршы алдылар. Чәчәкләр берлә бөтен дөньясын тутырдылар. Җәгъфәр әфәнде баш иде һәм бер-ике сүздә рәхмәт укыды да, каретага утырып, генерал берлән китте. Кара булып төсле халык тагы кузгалды, тагы яшәсен тавышы гөрелдәде. Тагы шул халык диңгезе Җәгъфәр артыннан хәрәкәт итә башлады. Җәгъфәр әфәндене тагы яшәсен тавышлары берлән урамда моның килүенә җыелып куйган халык каршы алды. Аларның тавышларыннан, чәчәкләреннән көчкә кытылып мәҗлес өенә керде. Һәммәсе бердән каршы алдылар, бик күп кеше берлән күрештеләр. Бик күп кеше берлән баш иеште. Һәммәсенә рәхмәт укыды. Утырыштылар. Музыка тавышы ишетелә башлады. Җәгъфәр әфәнде ирләр хатыннардан мөрәккәп, ягъни берләштерелгән бер оркестр күрде. Музыка әллә нинди таныш музыка, әллә нинди тәэсирле иде. Җәгъфәр әфәнде бик тиз музыканың Болгар музыкасы икәнлеген, 20нче гасырда мәшһүр бер болгар музыкантының Уй исемендә бер романсы уйналдыгыны аңлады. Уен бетте. Бөтен салонда кул чабу тавышлары, браво тавышлары дөньяны күтәрде. Бераз вакыт үтте. Һәммә кеше Болгар музыкасы тугрысында сөйли башлады. Менә оркестрга скрипка берлән бер хатын чыкты һәм дә Чигән хатын дигән Болгар операсыннан бер романсны уйнады. Осталыгы, музыкасының тәэсирлеге берлән халык шул кадәр уйдылар, залда бер кеше юк кебек дигән тавыш ишетелми иде. Музыка туктады. Баягыдан битәр кул чабарга, баягыдан битәр браво тавышлары чыгарга тотынды. Җәгъфәр әфәнде bunның берлән шул кадәр тәэсирләнде, һич әйтеп бетерерлек түгел. Тагы музыкалар уйналды, тагы тәбрикләр, тагы браволар. Озак үтмәде, аш бирелә башлады. Ашлар булгарча хәзерләнгән иде. Иң әүвәл салма, аның артыннан куллама, аның артыннан бәлеш бирелде, аның артыннан башка ашлар китерелде. Аш арасында сүзләр Болгар музыкасыннан Болгар ашына күчте. Һәммәсе Болгар ашын мактыйлар иде, куллама килгәч, һәм дә рәис җәмгыяте Җәгъфәр әфәнде хакына моның кул берлән ашалуын бәян кылды. Куллама дигән сүз дә кул берлән ашаудан икәнлеген белдертеп, әгәр кашык берлән ашасалар, Болгар ашы булмавын сөйләде. Һәм дә болгарларда кул берлән ашый торган ашлар алдыннан кул юылуын сөйләп бетермәс борын, хезмәткәрләр кичкенә кымганнар берлән куллар юдыра башладылар. Булар һәммәсе мәҗлестә кылынды. Рәиснең бу сүзенә һәммәсе каршылык кылмаенча ул кушканча эшләделәр һәм куллама ашарга тотындылар. Ләкин куллама ашау бик авыр булды. Бик күбесе бармакларын пешерделәр, киемнәренә майлар тамыздылар, кулларын буяп бетерделәр. Нәйсә ашап бетерделәр,
Тагы кул юылды, икенче ашлар килде. Мәҗлес ахырына итә башлады. Арадан бер кеше торды да сүзгә башлады. Бу кешене Җәгъфәр әфәндегә Петербургтагы музыка академиясе мөгаллиме дип таныштырганнар иде. Әфәнделәр, безнең мөкаддәс җәмгыятебезнең гаразы, ягъни максаты Болгар музыкасын саклау ва аның латафаты табигиясен, ягъни табигый матурлыгын җуймау идеке һәркемгә мәгълүм. Без бу хезмәтне итәр итмәс, үзебезнең өлешемезгә шундый мөкаддәс хезмәт төштеке өчен бик шатмыз. Һәр вакыт Җәнабы Хактан шул хезмәтемездә дәвам итәргә ярдәм итүен телимез. Безнең бу эшемезнең кирәклегендә һич кемнең шөбһәсе булмаса да, һәм дә Болгар музыкасының галилеге хакында берәүнең дә шиге булмаса да, мин Болгар музыкасының бу көннәр әһәмиятле көннәре булганга, хусусан безнең арамызда безнең җәмгыятебезгә килү берлән шат иткән Җәгъфәр әфәнде булганга, безнең Болгар музыкасы хакында булган фикеремезне сөйләмәкче булам. Һәм дә Җәгъфәр әфәнденең Җанабы Галиеннән, әгәр безнең аңлавымыз яңлыш булса, дөрестләвен үтенәм. Чөнки бер милләтнең милли музыкасын милли кеше кадәр һич кем аңлый алмыйдыр. Болгар музыкасы Европа музыкаларыннан бөтенләй башка. Европа музыкасы калипнең бер ягыннан чыкса, Болгар музыкасы икенче ягыннан чыга. Европа музыкасы күңелгә бер яктан рәхәт бирсә, Болгар музыкасы икенче яктан рәхәт бирә. Булар кайсысы гали дигән сүзгә мин җавап бирә алмыйм. Минемчә, булар икесе дә гали, икесе бер-берсеннән башка ярты гына, икесе дә бер-берсен камилли. Европада музыканың тәрәккый итүе, тәмам музыкамыз мөкәммәл дию, минемчә, Болгар музыкасын без аңлый башлаган һәм дә аңардан файдалана башлаган көннән булырга кирәк. Болгар музыкасы 19-20 гасырларда артык моң, бик бер төсле дип яманлана иде. Шуның өчен аңарга ул вакытта әһәмият бирелмәгән иде. Ләкин хәзер шул сүзләр, ягъни бик моң, бик бер төсле дигән сүзләр макталу өчен әйтеләдер. Аның моңлыгы үзенә бер латафат бирә, безне үзе берлән әллә нинди ерак-ерак истикбалләргә, ягъни киләчәккә һәм дә үткән хисләргә алып китә. Безне 20 ел мөкаддәм булган кешеләребез берлән, дусларыбыз берлән күрештерә, сөйләштерә, ниһаят йыгылаштыра, куркынычлы киләчәкләр, яхшы киләчәкләр арасындагы пәрдәне күтәрә, безне тагы анда итеп куя, андагы эшләрне, андагы хәлләрне күрсәтә. Аның бер төслелеге безнең табигатымызга мантыйкыйлык бирә, фикерләремезне, уйларымызны акыртын гына йомшата, үземезгә сиздерер-сиздермәс кенә үзенә кирәк якка алып китә. Моның моңлыгын, бер төслелеген гаип иткән кешеләр сандугачның тавышын ишетеп, әтәчтән өйрәнергә кушкан кешеләр иде. Аларда музыканы аңлау, аның файдасын белү бик аз иде. Шуның өчен аларны гаипләргә дә ярамый. Болгар музыкасының бер артыклыгы һәм дә минемчә иң әһәмиятле артыклыгы аның бөтен тамырлардан йөрүе һәм дә кирәкле җирләрен шиметтереп алган төсле булуыдыр. Бу хисне аңлатырга сүз юк. Һәммәгез дә, әлбәттә, үзеңез татыгансыз, Болгар музыкасы бу хасияте берлән һич бер вакытта үз исемен югалтмаячак. Һәм дә йөрәкләреннән чыккан болгарларның да исемнәрен үзе берлән бергә кыямәткә кадәр алып барачактыр. Бу сүзләргә тагы браво тавышлары берлән бөтен дөнья тулды. Мөгаллимне әллә ничә мәртәбә торып рәхмәт укырга мәҗбүр иттеләр. Җәгъфәр әфәндегә бу сүзләрне ишетү әввәлрәк яхшы булса да, актыккы җөмләләре бик каты тәэсир кылды. Алай булса да, буларга каршы бер сүз әйтергә һәм буларның сүзләренә тасдиq, ягъни раслау кылырга я тәнкыйть кылырга кирәк иде. Бераз тавыш беткәч, Җәгъфәр әфәнде торды. Аның торуын күргәч, һәммә зал тын булды. Һәммәсе дүрт колак берлә тыңларга хәзерләнделәр. Җәгъфәр әфәнде акыртын гына күзләреннән чыгар-чыкмас яшьне тотып кына сүзгә башлады. Әфәнделәр, сезнең иддигегез хезмәтләр өчен, безнең үземез саклый алмаган музыкамызны сакладыгыз өчен һәм дә миңа хусусый шул кадәр илтифат кылдыгыңыз өчен бик рәхмәт. Сезнең бу хезмәтләрегез бик мөкаддәс. Сезнең безнең үземез саклый алмаган музыкамызны саклавыгыз өчен безнең музыкантларыбыз,
Безнең бабаларымызның рухлары сезгә рәхмәт укыйлар. Сезгә һәр вакыт ярдәм итәләр. Һәм дә сез безнең музыкамызны саклавыгыз илән безнең исемемезне үзен үзе саклый алмаган бер милләтнең исемен генә сакламыйсыз. Бөтен дөньяга ничә мең еллар үткәч, болгарларның һәммә нәрсәләре беткәч тә, аларның исемнәре дә югалгач та килә торган миллионнар кешеләргә файда итәсез. Һәм дә үзегезнең исме мөкаддәсегезне кыямәткә кадәр калдырасыз. Болгар музыкасы хакында минем фикрем бәлки мөбаләгаледер, ягъни күпертелүледер. Чөнки болгар хәмиятлесе булганга, миңа болгарның һәммә нәрсәсе башка халыкларныкыннан артык күренәдер. Шуның өчен минем фикрем тәнкыйтьне күтәрерлек булмаганга, музыка хакындагы фикремне сөйләмим. Фақат шунысын гына әйтәм. Минемчә, Мөгаллим әфәнденең безнең болгар музыкасы хакында сөйләгән сүзе бик дөрестер. Аңарга үзләрен белмәгән, милләтләрен белмәгән, музыкаларын белмәгән бер халыкның музыкасы хакындагы бәяне өчен бик мөтәшәккирмен, ягъни рәхмәтлемен. Тагы шуны гына әйтмәкче булам. Болгар музыкасында моңлык, бертөрлелек, минемчә болгарларның табигатьләренең моң икәнлеген, бетә торган халык икәнлеген белдертә торган бер хассасыдыр, ягъни үзенчәлегедер. Бертөрлелегеннән, ягъни бу көнгесе кичәгесе өченче көнгесенә охшавыннан булырга кирәк дип уйлыйм. Бу сүзләремнең дөрес түгел икәнлеге хакында һичбер низагым юк. Мин музыкант булмаганга, музыка хакында минем фикрем 19-20 гасырда тирешчеләр, итчеләр гыйлем мәсьәләсенә катышу кебек булганга, ул мәсьәләне әһленә тапшырам. Сездән шул мөхәддәс хезмәттә дәвам итүегезне үтенәм. Үзе биткән милләтнең исеме югалмасын. Үземез биттек, әсәрimiz калсын. Үземез саклый алмаган эшне сезнең шикелле, амин, хыянәтсез милләткә, бөтен бабаларымыз тарафыннан васый булып, ягъни васиятчы булып сезгә калдырам. Файдаланыңыз. Башкалар да файдалансыннар. Чыгаручылар төсле булып музыкамыз бетмәсен диде дә, сөйләргә сүзе бик күп булса да, күзләренә бик яшь тулгач һәм тавышлары үзгәрә башлагач утырды. Моңарга да куллар чаптылар, моңарга да браволар кычкырдылар. Сачаклар ыргыттылар, ләкин булар һәммәсе дә Җәгъфәр әфәндегә мыскыл итү кебек күренә иде. Аштан соң тагы музыка башланды, тагы болгар көйләре уйналды. Народный көйләрдән Сакмар көе һәм соңгы көйләрдән Язмыш дигән бер операдан романслар уйналды. Һәм дә бер кеше берлән бер барышня моңарга булгарча җырладылар. Җырлары да бик яхшы чыкты, ләкин әйтүләрендә руслык беленеп тора иде. Бу җырлар Җәгъфәр әфәндегә тагы бик каты тәэсир кылды. Озак үтмәде, болгарларның Талныш исемле операларыннан бер пәрдәсен синематографның мөкаммәле берлән күрсәттеләр. Ул вакытта алар бик мөкаммәл булганнар иде. Бар эшләрне, хәрәкәтләрне, кыланышларны, тавышларны һәммәсен күрсәтә беләләр иде. Талныш ролендә 20 гасырда үзенең тавышлары берлән дан тоткан Ләлә исемле кыз иде. Бу кыз руслар арасында Лилия исеме берлән мәшһүр иде. Ләләнең тавышларының яхшылыгыннан һәм Талнышның көрәшүләренең тәэсирлегеннән һич йгыламаенча торырлык түгел иде. Икенче яктан, рус кызларының, рус князьләренең үзенең ханлыкны шул кадәр тәгъзим берлән торулары, ирекле-ирексез Җәгъфәр әфәндегә татар ханнарының султанатларын, бөтен дөньяны дер селкетеп, Европаи шәркыйдә үзләре генә торуларын, ул мәмләкәте, ул зурлык. Җәгъфәр әфәнде бара тора, бетә бу көнгә калуны уйлап, изелеп киткән иде. Аның артыннан болгар драмасыннан Теләнче кыз дигән бер драмадан бер пәрдә күстәрделәр. Моның күренешләре, үй җиһазлары, уенчыларның киемнәре һәммәсе булгарча булганга, Җәгъфәр әфәндегә буларны карау, үзенең милли драмасын актык мәртәбә күрү әллә нинди хисләр уяндырды. Үлә торган кешеләрнең җан чыгар алдыннан балаларына, сөекле хатынына, зур музыкантларның музыка коралларына күзләрен тутырып караганы кебек карый иде. Буларга әллә нәрсә әйтергә теләгән кебек тә була иде. Әллә нәрсә сорарга да теләгән кебек була иде. Үзенең ни эшләгәнен белми иде. Бу мәҗлестән соң
Бу кайгыларны яңартудан соң сәгать 8ләр булганга, сәгать унда тарих җәмгыяте тарафыннан яңа гасырны каршы алырга чакырылган булганга, Җәгъфәр әфәнде тагын бер мәртәбә җәмгыятькә рәхмәт укып, бик күбесе берлән күрешеп, җәмгыять тарафыннан бирелгән Болгар музыкасын уйный торган машинаны алып, һәм дә җәмгыять тарафыннан тәклиф кылынган фәхри әгъзалык, ягъни кушылган мактаулы исемен кабул итеп, өенә кайтып китте. Күргән, белгән, ишеткәннәрен бераз рәткә салганнан соң, самавыр китерергә кушты. Җәгъфәр әфәнде шәй яратмаса да, болгарларның шәй яратуларын белгәнгә, һәм дә болгар романнарында шундый шәй ишеп кенә гомерен үткәрә торган кешеләр тасвирына да тугры килгәнгә, самавырдан булар чыгарып шәй эчү аның хушына бик тә китә иде. Идә вакытта алар Сөембикә берлән дә шулай утырышып, озын иттереп, булгарча һәммә нәрсәне онытып шәй эчәләр иде. Бу юлы да Җәгъфәр әфәнде шулай бер булгарланып алмакчы булган иде. Һич ашыйсы килмәсә дә, кондитердан болгар кактышы китергән иде. Бу кактыш 21нче гасырларда руслар арасында бик таралган иде. Үзенең өстендә болгар киеме булганга, моның бүлмәсе хәзер 20нче, 19нчы гасыр булгарның Петербургка дин өчен дип, динсезлек өчен падишаһка прошение бирергә килеп, бер швейцарга акчалар биреп киткән депутат бүлмәсе төсле булган иде. Җәгъфәр әфәнде үзе дә моны сизә иде. Мөмкин кадәр шул рәвешчә ясарга тырыша иде. Килгән русларга болгар тормышын күрсеннәр өчен һәм табигате дә шуны теләгән өчен шулай җыештырткан иде. Сөембикә булса бу өй бөтенләй болгар тормышының нәмунәсе, ягъни үрнәге булачак иде. Һәм шулай уйланылган иде. Ләкин аның булмавы аркасында шулай бер төрле генә җыелган иде. Шәй ичте, болгарлар төсле озын ичте. Мөмкин кадәр болгарлар төсле үткән эшләрне, хәзерне хәлләрне чагыштырмаска тырышты. Мөмкин кадәр һәммә эшне Аллага тапшырам дип битерергә теләде. Ләкин алай булса да, күңелендә янган утны һич сүндерә алмады. Һәммә күргәннәрен, хәтта күрәчәкләрен күз алдыннан җибәрә алмады. Вакыт итә башлагач, киенергә хәзерләнә башлады. Киенеп беткәч, Сөембикәнең килә алмавы, бәлки аның хәзер авырып ятуы, үлү ихтималы да барлыгы хәтеренә төште һәм эшен пошыра башлады. Альбомны алып бер мәртәбә бик озак Сөембикәгә карап торды. Сөембикә моң, кайгылы, авыру төсле күренә иде. Икенче караганда, миңа карама инде, бар инде, үземезнең бетүемез шатлыгын күтәриш инде дигән төсле була иде. Караган сайын Сөембикә төрлечә сөйләгән төсле була иде. Караган сайын кәефсезлек арта бара иде. Актык караганда Сөембикә етәр инде дигән кебек булды. Җәгъфәр дә етәр диде дә тиз генә чыгып китте. Озак үтмәде, Җәгъфәр әфәнде зур зал эчендә әллә никадәр кешеләр арасында үзен күрде. Бик күп кешеләр күрештеләр, бик күп галимнәр килүе өчен рәхмәтләр укыдылар, бик күп хатыннар моның әсәрләре хакында фикерләрен бәян кылдылар, бик күп кеше моның берлән сөйләшүне бик зур сәгадәткә саяп сөйләгән сүзләрен дә үзләренең хатирә дәфтәрләренә 2100 елның актык сәгатьләрендә 22нче гасырны көткән вакытта язмыш мине бер зур мәҗлестә тугры китереп, шул мәҗлестә булган болгарларның иң мәшһүр мөхәррирләреннән Җәгъфәр әфәнде берлән күрешү, хәтта бер-ике сүз сөйләшү сәгадәтенә дә наил итте, ягъни ирештерде дип тә язганнар иде. Бу кешеләргә бу эшләр, бу сүзләр ни кадәр шатлык булса да, Җәгъфәр әфәндегә шул кадәр хәсрәт иде, шул кадәр авыр иде. Авыр булган сайын авырлыгын белдермәс өчен тырышу авырлыгыннан да авыр иде. Залның бер ягында зур бүлмәдә болгарларның рәсемнәре ачык куелган иде. Җәгъфәр әфәнде буларны күрүдән качса да, Җәгъфәр әфәнде берлән сөйләшә торган бер тарих галиме болгарларның хатыннардагы өрпәгенең кай вакыт башланып, кай вакыт бетүен белмәгәнгә, Җәгъфәр әфәнде алып кирип, өрпәкле бер болгар карчыгының дуга кылуын тасвир кылган бер рәсемне күрсәтте һәм сораячак сүзен сорады. Җәгъфәр әфәнде җавап биргәннән соң чыгачак булса да, күзе әле бер рәсемгә төшеп, Җәгъфәр әфәндене ихтиярсыз калдырган иде. Рәсемнәр берлә бөтен зал тулган иде. Һәм дә һәммәсе дә болгар тормышыннан булганга, болгар мөхиббәненә, ягъни
hürmetine bik күп мәгънә алырлык иде. 19 гасырдан башлап биткәнгә кадәр килгән болгарларның зур кешеләре, мөхәррирләре, әдипләре, галимнәре, шагыйрьләре, драматурглары, хакимнәре, музыкантлары, народниклары һәммәсе үзләренең иң мәгълүм вазгыятьләрендә төшерелгәннәр иде. Аңарга башка йөзек салыш уйный торган кызлар, егетләр җыены 19-20 гасырда Сабак абызтайның кулына чыбык тотып сабак бирүе, болгар кызларының ярыктан берсе өстенә берсе менеп егетләрне караулары, болгар балаларының әйлән-бәйлән уйнавы ва буларга да башка да әллә никадәр рәсемнәр бар иде. Җәгъфәр әфәнде бик озак карап йөрде. Бу рәсемнәр арасында Җәгъфәр әфәнденең бер дә күрмәгән рәсемнәре дә бик күп иде. Булар арасында 20 гасыр рәсемнәреннән чыккан Болгар уйы дигән ага торган су буенда яшел үләндә яңагына таянып уйлый торган егетне тасвир кылган рәсем моның хушына бик китте. Җәгъфәр әфәнде моңарга карап, рәсемдә тасвир кылынган егеттән дә битәрәк уйга чумды. Бу егетнең ни уйлавы ихтималы барлыкларын һәммәсен хәтереннән кичерде. Иң актыктан гына 20 гасырда бер болгар мөхәррирен динсез диеп кыйнап, bütün дөньясы канга буялып бетүен, күзен акайткан бер кешенең тегене типкәләвен, икенчесенең кисәләреннән язган нәрсәләрен алып ирткалавын, бер иске генә чапан кигән мулланың тегене кыйнарга төртеп күрсәтеп торуы, һәм дә ерактанрак кайсы себерке, кайсы агач күтәреп әдипне кыйнарга килүләрен тасвир кылган рәсемне иң соң күрде. Бу рәсемгә карап, Җәгъфәр әфәнде ни әйтергә дә белмәде. Йөзе ут кебек кызарды. Бу рәсемдәге кабахәтлек өчен руслардан уялды. Хәтта рәссамны да гаепләмәкче булды. Ләкин бу эш вакыйг, ягъни чын булганга, гаеп рәсем түгеллеге хәтеренә төшеп, моны ничек тә тәвил кылырга, ягъни юрарга белмәде. Үзе ни эшләсен, белмәсә дә күңелдән начар халык мынысың, ник бу эшне эшләгәннәр дия иде. Руслардан бер-берсе буңарга Дайыр, ягъни бәйләнешле бер-бер сүз ачмасын дип, тиз генә икенче якка чыкты. Зал тулы халыклар рәсемнәрне карыйлар иде. Рәсемнәр хакында мөхакамәләр кылалар иде. Әллә никадәресе шул рәсемнәрнең копияларын алу тиешлекләрен сөйлиләр иде. Икенчеләре болгар мөхәррирләренең рәсемнәре хакында, аларның төсләре хакында, тәрҗемәи хәлләре хакында сөйлиләр иде. Җәгъфәр әфәнде икенче залга чыкты. Анда болгарларның әйберләре куелган иде. Монда тарих белгән заманнан бирле булган болгарларның әйберләре бар иде. Акчалары, киемнәре, зиннәтләре, өй җиһазлары, хатын-кыз зиннәтләре, табак савытлары һәммәсе бар иде. Җәгъфәр әфәнде буларны тагы бик озак карап торды. Булар арасында Үзбәк ханга Мисыр хәлифәләреннән җибәрелгән кылыч та бар иде. Монда да бик озак торды. Монда да болгарлар хакында, аларның киемнәре хакында, аларның турулары хакында бик күп сүзләр ишетте. Булар арасында йөргәндә звонок тавышы ишетелә башлады. Һәм анда да, монда да хезмәткәрләр залга җыелырга вакыт икәнлеген белдертеп йөри башладылар. Җәгъфәр әфәнде дә су кеби ага торган халык берлән бергә чыкты. Аны каршы залга рәис янындагы үзенә хәзерләнгән урындыкка утырттылар. Залдагы халык бик кызу-кызу урынлаша башладылар. Җәгъфәр әфәнде бер якта бик күп ирләр, хатыннардан мөрәккәп оркестр күрде. Узак үтмәде, тагы звонок булды һәм яңа гасыр керергә 5 кенә минут калганлыгы белдертелде. Халык һәммәсе дә урра дип кычкырырга хәзерләнеп тамакларын рәтләргә тотындылар. Тамак тавышы аз гына безнең 19-20 гасырда мулла хутба укып бетергәндә бөтен мәсҗидне күтәрә торган тамак кыру тавышы булмаенча калды. Һәммә кешенең менә итә дип йөрәкләре леп-леп итә башлады. Менә кинәттән оркестрда гөрләп китте. Бөтен залны музыка тавышы алды. Һәммә кеше бу моңны болгарларның тормышларыннан ничек икәнлеген күрсәтә торган шаһитне бик ихлас берлән, һәр тавышыннан әллә нинди уйларга чумып тыңларга тотындылар. Бу көй болгарларның соңгы көйләреннән 21 гасырда чыккан «Өмет бетте» дигән көй иде. Бу көй шул кадәр тәэсирле иде, нинди җиңел уйлы җилбәзәкләрне дә бик тирән фикерләргә чумдыра иде. Ниндәй каты йөрәкле кешеләрнең дә күзләреннән яшьләр агза иде. Җәгъфәр әфәндегә бу алай тәэсир кылмады.
Ул хәзер шул кадәр кәефсез, шул кадәр авыр хәлдә иде. Һичбер нәрсәгә кайгыра белми иде. Музыка туктады. Бөтен залны ура тавышлары тутырды. Һәммә яктан яшәсен яңа гасыр, яшәсен тавышлары ишетелә башлады. Бердән музыка гөрләде. Оркестр баягыдан да гайрәт берлән русларның барабыз дигән уенын уйный башлады. Бу ки шул кадәр кәефле, шул кадәр моны тыңлавы җиңел иде, нинди кайгылы кешенең дә кайгыларын кафтавы артларына таратырлык иде. Музыка туктады. Ура, яшәсен тавышлары тагы дөньяны күтәрде. Электрик утлары бөтен дөньяны алган иде. Урамнан да ура тавышлары ишетелә башлады. Озак үтмәде, тагы яшәсен тавышлары күтәрелә иде. Җәгъфәр әфәндене рәис яңа гасыр белән тәбрик кылып, яңа гасыр мүбәрәк булсын дигән сүзгә, Җәгъфәр әфәнде, өмет бетте, сезгә мүбәрәк булсын, барыңыз диде. Һәм күзләреннән яшьләр ага башлады. Кешеләр бер-берсе илән күрешә, тәбрик кылыша башладылар. Бер чирек сәгать үткәннән соң рәис кафедрага чыгып, бер кыска гына яңа гасырның гомум бәни бәшәр өчен сәгадәт гасыры булуын теләп, ашка чыгарга үтенде. Һәм Җәгъфәрне алып зур залның ишеген ачып җибәрде. Тагы музыка гүрелдәде. Болгарларның агач башы дигән кие уйнала башлады. Браволар, уралар, яшәсеннәр берлә тагы бер зал гөрләгәннән соң, һәммәсе урынына утырдылар. Җәгъфәр тагы иң түргә утырды, аш килә башлады. Ашлар арасында вак-төяк сүзләргә башка арада килә торган болгар ашлары хакында сөйләнә иде. Кайсы болгар ашын яхшы, кайсылары бик майлы табалар иде. Хәтта кайсылары шул майлы ашларның болгарларның рухларын үтерүгә сәбәп булуын, аларны дырфаландыруын, ашларны ашап йөрүне үзләренә вазифа ясаган муллаларның бигрәк тупас булуларына кадәр барып итәләр иде. Ни сөйләсәләр, ни кылынсалар да, Җәгъфәр әфәнденең иң авырта торган йиренә тия иде. Ура, яшәсен, яңа гасыр яшәсен дип бокаллар күтәргәннән соң, рәисе җәмгыять аяк үрә торып сүзгә башлады. Бу көнге көн үткән заманда мисалы күрелмәгән көндер. Бу вакытка кадәр нинди зур вакыйгалар булса да, нинди зур бәлләрдән дөнья кытылып калса да, аларның шатлыклары да бу көнге көннең шатлыгына нисбәт кылырлык түгелдер. Үткән 21-нче гасырның бәни бәшәр тарихында нинди әһәмиятле мавкыйглар иттихаз иттеке, ягъни әһәмиятле урын алуы мәгълүмдер. Бу гасырның ихтирагаты, ягъни уйлап табылган әйберләре, бу гасырның кәшфияте, ягъни ачышлары 19-20 гасырларны гына түгел, 21-нче гасырның үзенең халыкларын да хайрәттә, ягъни хайран калдырмыштыр. Безне чылгап алган нәрсәләр, күземез күргән нәрсәләр, һәммәсе 21-нче гасырда кәшф кылынмыш, яисә 21-нче гасырда тәкмил кылынмыштыр, ягъни җитештерелмештер. 20-нче гасырда тәдавиясе, ягъни давалауы мөмкин түгел дип фараз кылынган авырулар, 21-нче гасырда иң куркынычлы дошман саналган микроблар, 20-нче гасырда уйлый алмаган фикерләр, һәммәсе 21-нче гасырда мәйданга чыкмыштыр. Минем максудым бу гасырның кәшфиятын санау түгел, фақат яңа гасырга керер өчен бер мөхәддимә генәдер. Бу гасырда бөтен бәни бәшәрдә үзгәрүләр булдыгы кеби, без русларда да бик күп тәбәддүлат, ягъни үзгәрешләр булмыштыр. Руслар тагы үзләрен галәмгә таныттылар. Руслар үзләренең саф дәрунлыклары, ягъни күңелләре берлән Абломовлык лязым берлән мәлзум төсле түгеллеген исбат иттеләр. Эшләгән эшләре берлән бөтен дөньяны хайрәткә калдырдылар. Гылум, фөнун, санагатьтә, санагай нәфисәдә, ягъни гыйлемнәр, фәннәр, промышленностьта, матур сәнәгатьтә руслар бик күп хезмәт иттеләр. Һәр фәндә рус галимнәренең исемнәре фәннәрне бизәкли башладылар. Гыйльми мәгишәте бәшәрдә дә, ягъни кеше тормышы турындагы фәннәрдә русларның әһәмиятләре бик зурдыр. Аларның иткән хезмәтләре дә бик бөектер. Бу гасырда һәммә халыкта төрле тәбәддүлләр, ягъни үзгәрешләр булдыгы кебек, безнең күршеләребез, дөрестән әйтсәк, безнең мугаллимнәребез болгарлардагы бәхетсез тәбәддүл бер халыкта булмады. Бу халык нинди иң мөһим эшләрендә йөргәннән соң, тарихи бәшәрдә бик зур вакыйгаларга сәбәп булганнан соң,
Янып беткән шәм кебек эредиләр дә биттеләр. 12-13 гасырларда булар русларга караганда бик зур милләт һәм бик тәрәккый иткән халык булдыклары кеби, Азиядан килгән татарларга кушылганнан соң, безнең милләте хакимimiz дә булганнар иде. Тора-бара бездәге иттифак, алардагы ихтилаф, ягъни каршылыклар дөньяның китешен үзгәртте. Без акыртынлап аларга мөкавамәт кыла, ягъни каршы тора башладык. Бара-тора аларга галип тә, ягъни өстен дә була башладык. Ахырында 16-нчы гасырда бөтенләй галип булып, милләтне мәхкүмәмез, ягъни буйсынучы милләт арасына керделәр. Булар шул вакыттан бирле тәмам 5 гасыр ярым безнең тәхте итагатимездә, ягъни тәхет кушканны үтәп тордылар. Табигатьләрендәге сабырлыктан булар бик тиз безнең гадиләнә идарәмезгә ияләшеп китеп, һичбер вакытта истиклалларын, ягъни бәйсезлекләрен кайтару фикеренә килмәделәр. Булар төрки нәселенә мәнсуб, ягъни караган бер халык иделәр. Буларның телләре дә төрек телләренең бер төрлесе иде. Булар 9-нчы яисә 8-нче гасырда ук исламият кабул итеп, мөселман булганнар иде. Шуның өчен безнең берлә аларның араларында дин башкалыгы күп вакытта үзенең тәэсирен белдерә иде. Алай булса да, ике якның да инсафы аркасындамы, әллә замананың тәэсире сәясендәме, буларның гомуми тормышларына бу дин башкалыгы тәэсир итмәгәндер. Фәкать Булгарның хусуси үзләренә караганда бик күп зарар иткәндер. Булар безнең берлә диннәре башка булу җәһәтеннән актыкы гасырларына кадәр балаларын безнең мәктәпләремездә укытуга шикләнәләр иде. Шуның өчен һәр вакытта безнең мәктәпләремездә болгарлар бик санаулы гына булмыштыр. Болгарларның үзләренең китешләре бу заманга яраклы түгел иде. Шуның өчен аларга нигезләрен төзәтер өчен, искергән өйләрен сипләр өчен яңа мәгариф алырга кирәк иде. Аны алуның иң җиңеле безнең аша булса да, алар безгә үзләренең ышанмаулары хакында файда итә алмадылар. Шуның өчен аларны төзәтер өчен я үзләренең мәктәпләрен ислах кирәк иде, ягъни реформа кирәк иде, я безнең мәктәпләргә керү кирәк иде. Булар берсен дә эшләмәделәр. Шуның өчен ширегән өй ширегәннән шири башлады. Ниһаять йимерелде. Бу көнге көндә бөтен Русиядә Җәгъфәр әфәнде, аның хатыны Сөембикә ханымга башка бер Булгарда калмагандыр. Буларның үзләренең тормышлары, үзләренең культуралары булганга, үзләре бетсәләр дә, безгә бик күп әсәрләр калдырдылар. Буларның бөтен авылларында, шәһәрләрендә булган исәпсез-хисапсыз мәдрәсәләр, мәктәпләр, мәчетләре буларның иң зур ядкарларыдыр. Булар үзләре бик кабилиятле, үткен һәм тере халыклар иде. Булар табигатьне сөя торган, сәнәгый нәфисәдән ләззәт ала торган, әхлак кагыйдәләрен бик ригая кыла торган, әмма кешеләр берлә дустланырга бик ярата торган, кунак сыйлар өчен яратылган кебек, бик күп әхлаклы хәмидәгә малик, ягъни мактарлык әхлакка ия бер кавым иде. Буларның табигатьләрендә тиҗарәткә рәгъбәт, ягъни сәүдәгә омтылыш һәм дә тиҗарәткә осталык булганга, булар бик күп вакыт дөньяның иң тиҗар, ягъни сәүдәгәр халкы булган яһудиләр берлән рақиб, ягъни көндәш була алганнар. Ләкин буларда булган җилбәзәклекме дим, әллә өстән уйлаумы, булардан акыртын-акыртын гына дәүләтләрен ала башлаган. Булар 19-нчы гасырның актыккы яртысында фәкыйрьләнә башлап, бу көнге көндә шул фәкыйрлек аркасында бөтенләй бетмешләрдер. Буларның соң заманнарында араларында әхлак бызыклыгы бик таралмыштыр. Булар үзләре бик мөттәдәйин, ягъни дини күренсәләр дә, һәм һәр вакыт үзләрен ислам саклаучылар дип йөрсәләр дә, булар арасында исламның хакыйкатен аңлаган кеше бик аз булганга, буларның мөселманлыклары истибрак руту, ягъни баулдан соң юыну, намаз укуда гына калгандыр. Исламның әхлакый, мәгъишәти мәсьәләләрен гыйләмалары кайсысын тәвил кылып, кайсын бөтенләй исламияттан чыгарып, ихтибардан төшергәннәрдер. Буларда хатын кызга тәрбия бирү булмаганга, әввәл хатыннарны качырып тоткан вакытларда әхлакларын югалтмасалар да, замана үтә-үтә ул пәрдәләр йыртылганга, пәрдә астыннан шылбырдан кутылган этләр кебек, Булгар хатыннары килеп чыкмышлардыр.
hem de əbilərinin faydalana almagan hürriyetlerinden bir yolu faydalanmakçı bulup, ahlaksızlıkka salınmıştır. 19-cı, 20-ci, 21-ci asırlarda bularının xatınları fəxiş qalemlerinde bik zor rol oynamışlardır. Hem ikinci yaktan, məğarif tərəqqi etken sayın, galim kişiga turuni kadar jingil bulsa, nadan kişiga şul kadar ağır buladır. Bu ağırlıklarını Bulgarlar da kütermişlerdir. Bir vakitni bular hünersiz, gilimsiz, devletsiz bulup kalıp, qara hizmetlerdegine gımirlerin ütkermişlerdir. Şul sebepten fakirlik sayesinde kimi hem de Allah tarafından giberilgen bela, avru arkasında, dürüstün etsek, nadanlıkları sayesinde, üzlerinin helaketlerine üzleri sebep bulmuşlardır. Bular hem işini işlerge yaratsalar da, bularda sebep yani nıklık bulmaganğa, küp işler söz birlengine kalmıştır. Şunun için Bulgar tarihi söz birlen tuludur. Bular her meseleni ellen nişeşer mülahaze kılganlar, yani ihtibar bilen uylaganlar, ellen nişeşer muhakeme kılganlar. Lakin hiçbirisinde işlemegenler. Bunlarının tağı bir tabiatları var. Bular bik havalı bulganlar. Şunun için üzlerini bik zor kurip, silegen kişinin sözüne bir de iltifat kılmaganlar. Hem Allah'ın kingeçlerine de koramaganlar. Hemme nerseni üzüm bilen dağvasında bulganlar. Bularının tarihleri hiçbir halkın tarihine okşamay. Bularda gülüm, məğarif nizahlarına tirişçiler katnaşkanlar, din meselelerine işçiler katnaşkanlar, medrese mektep işlerini okumagan, yaza bilmegen kişiler üretkenler. Hasili, bularda kim nindi işini bilmedi, ol şol işinin başçısı bulgan. Şol sebepten bularga alga kiterge mümkün bulmagan. Bularının mükemmel muzikları, yakşığına terraqi etken edebiyatları kalmıştır. Bular beni beşerge ni fayda etti söylene min cevap bir almayayım. Eğer bularının tınışlık suyu sebepli, dünyada ellen indi fitneler çıkığına sebep bulmavların faydaga sanamasak, bularının itken hizmetleri yoktur. Fenge hizmetleri yok. Çünkü bular fenni bilmediler. Hünerge, senegatke tağı yok idi. Gilmi məğişəti beşerge tağı yok. Şunun için bularının isimleri dünyada üzlerinin muzikaları birlengine saklanmasa, saklanmayacaktır. Bularının hallerine qaraganda biz, Ruslar, tağı şatlanamız. Çünkü bizning de bular halinde buluğumuz, bu günge günlerini yeyse irterek, yeyse sonrak kuruğumuz, dünya bilen bütünley kuruşuğumuz ihtimal idi. Üzümüzün gayretimiz, tırışlığımız sayesinde ul avırıştan kutulduk. Bunun sığında Ruslar yaşayacaklar, yaşasın Ruslar. Bütün zaldan yaşasın sözleri işitildi de reis tuktadı. Bütün zal yaşasın tavuşu birle tuldu. Bu sözlerden son hemme kişi Cafer Efendi'nin karşı birer söz silahın küteleriydi. Ümitleri boşka gitmedi. Vakıgan Cafer Efendi turdu. Reisi meclisinin sözleri birlen bütün kanları oynaganğa mı? Elle Bulgarlarının şul cemgiyetlerde sözler silahının aktığı bulası xatirine kilgenge mi? Elle tınlı tırgan halıkka bu ne kadar yaxşı silese de, naşar silese de bir buluğun bilip, alarının maksutları benim sözümden fayda alıp bulmayınca, aktıqı Bulgarının sözünde iştüğüne kibik uylar xatirine kilgenge mi? Yüzüne güçlenu eseri çıkkan idi. Ol her vakit usinin eserlerinde Bulgarını yaxşı itip kursettiği kibik, alarının naşarlıklarını da mümkün kadar təvil kılıp falan itip kursetirge tırışaydı. Busunda aktıqı sözler bulganğa, tağı Bulgarlarını maturrak kursetmekşiydi. Lakin matur kursetirge tilegen sayın, göz aldına Bulgarlarının naşarlıkları көріне bara, yemsiz yakları yuriqlangan kibik xatirine kile baraydı. Şulay bulsa da, uzak basıp tırıga yaramağandan, Cafer Efendi sözge başladı. Efendiler, şundi cemgiyetke meni çakırığınız için bik memnunmen. Bu sizin iltifatınız sayesinde, men özümüzün münkariz bulgan milletimiz hakkında özümün fikrimni beyan şerefine nail buldum. Yani silev bəxtine eriştim. Hazır işte tırgan sözleriniz bütün dünyanı dir silketip, minlerce yıllarda özgerüğünü kabil bulmagan bir milletinin özgermegen aktık bir oğlunun fikri hem de doğru fikridir. Biz Bulgarlarının yeryüzünde qayşan, qoy vakitte padişahlık sıra başlağımız hakkında min bir sözde eytmeyecekmin.
Моны беләсе килгән кешеләргә әлбәттә меңнәрчә җилдләр тарих китаплары хәзердер. Аларның нинди нәселгә мәнсүб икәнлекләре хакында бер сүз дә димәячәкмен. Анысы да гыйльмел нәсәб, ягъни нәсел турында фән китапларында туп-тулы бер мәсьәләдер. Бу мөнкарис булган халыкның болгарлар икәнлеген дә сөйләргә дә ихтияҗ юктыр. Чөнки бу хакыйкать 19 гасырның ахырларында мисбәт булып, ягъни исбат ителеп, Русиядәге мөселманнар татарлар берлән катышсалар да, алардан күп гадәтләр алсалар да, татарларның каннары тәэсир итеп, илгәреге болгарларның латафаты табигыяләрен югалтсалар да, болгарлар һаман болгар кийинчә калмыш. Татарлар акыртын гына болгарларга кушылып бетә китмешләрдер. Нәйсә Русиядә мөселманнарга әвәл татар дию шайх, ягъни таралган булса да, бара-тора болгарга әйләнгәнгә күрә без дә болгар дип сүз сөйләячәкбез. Болгарларның табигате сабыр, һәр нәрсәне күтәрә торган, үткен, һәр нәрсәне белергә кабил, яхшылыкка мәйял, ягъни һәвәс, бераз фанатик, кунак сүәр, тынычлык өчен җан бирә торган, яисә һәр нәрсәнең һәр ягын уйлап бетермәенчә эш кыла торган, яисә һәр ягын уйлаган булган булып, бер эштә кылмый торган, фәлсәфә сөйләргә ярата торган, тик торуны ярата торган бер табигатьтер. Буларда җилбәзәклек булганга, буларның тарихларында тиздән генә зур мәсьәләләр чыгу һәм зур тавышлар чыгу бик күп булдыгы кеби, буларның тарихларында уйлап, төпле иттереп эшләгән эшкә очрау да бик аздыр. Булар һәммә нәрсәне төпсез эшлиләр иде. Һәр бинаны нигезсез эшлиләр иде. Болгарларның иртәге өчен ишәк кайгырган дигән мәкалләре буларның ни кадәр киләчәк хакында уйлаганлыкларын белгертәдер. Буларның тарихларында парлак, ягъни яхшы заманнар күренсә дә, булар да бер уйланып эшләүдән хасил булган нәрсәләр түгел иде. Фәкать тәсәдифән генә, ягъни очраклы гына тугры килгән иде. Болгарлар татарларга катышмастан борын мондый халык түгелләр иде. Булар җитди, һәр эшне уйлап, алдын да, артын да белеп, ни өчен икәнлеген тикшереп эшли торган халык булсалар да, Азия сахраларында иркенлектә торып, бу көн тамагы туйса, иртәгә туярын уйларга өйрәнмәгән татарлар буларга үзләренең табигатьләрен бүләк итеп калдырмышлардыр. Һәм дә болгарларның тора торган җирләре иркен, һәм дә мөнбит, ягъни уңдырышлы булганга, күрше халыклары буларга караганда да түбән булганга, дөньяның алга китә торган халыклары берлән мөнәсәбәтләре киселгәнгә, булар Аллага тапшырдым дип ятуга салынышлардыр. Һәм вакыйган да буларга тамак туйдыру өчен әллә нинди белүләр, уйлап, план кырып эшләгән эшләр кирәк булмагандыр. Шуның өчен еллар, 100 еллар үтә-үтә буларның бу эшләре икенче табигать хәлен алмыштыр. Буларның бу хәлдә дәвам итүләренә гөләмәсенең наданлыгы һәм дә сатучыларның үзләреннән дә арттагы сарт, кыргыз кебек халыклар белән генә эш итүләре дә бик зур сәбәп булмыштыр. Булар аларның һәммә начарлыкларын күреп, үзләреннән зур милләт юк казыясын чыгаруларына һәм үзләрен һәр яктан мөкәммәл дип уйлауларына башчы булмыштыр. Тагы бу халыктагы үткенлек, аның нәтиҗәсе булган үзен зур тоту, буларның башка халыкларга кечкенә итеп карауларына сәбәп булмыштыр. Димагаларында яки миләрендә куәи хиялиянең куәтлеге саясендә булар һәммә нәрсәдән әллә нинди булмый торган фаразларга китеп, уйларга чумып, эшләргә вакытлары калмагандыр. Тагы буларның табигатьләрендә әллә нинди сүзгә, лафызга әһәмият бирү булган. Бу нуксан, ягъни кимчелек, бу кимчелек бөтен шәрык халкының гадәте булса да, безнең болгарларда бигрәк каты падишаһлык сөрмештер. Шуның өчен укый торган фәннәрнең мәгънәләренә барып җитмәенчә һәм барырга да тиешлеген уйламаенча, лафыз низахлары, ягъни сүз керәштерүләр берлән гомер үткәргәннәр. Шул сәбәптән буларда ни кадәр мәктәп, мәдрәсәләр булса да, уку ни кадәр халык арасында таралса да, буларның белгәннәре фәлән сүзнең фәлән сүздән ник элек әйтелүе, ник ул сүзнең әйтелмәенчә бу сүзнең әйтелүе кебек эшләр генә булмыштыр. Буларда лафызга әһәмият шул кадәр булган, хәтта Коръән кебек дини китапны укуда фәлсәфи ни кадәр гали хөкемнәрне шамил җәнәбе
Allah tarafından җибәрелгән хикмәтне өйрәнүдә дә лафыздан үтә алмаганнар. Коръән укубыларда аны тәҗвидләп укып, авазны төрлечә бурудан гыйбарәт булып калган. Буларның лафзыйлыклары һәр вакытта үзен күрсәткән. Буларның тарихларында һәр нәрсәне эшләргә планнар кору кадәр күп нәрсә юклыгы. Буларның лафзый хылыклыгыннан нишандыр, ягъни билгедер. Һәр нәрсә буларның алга китмәүләренә сәбәп үзләре төслегенә күренсә дә, иң зурысы кәлимәте һәм дә күрше халыклардыр. Югыйсә булар һәр нәрсәгә кабилиятле, һәр эшне булдыра торган бер халык иде. Дәхи дә буларда башлык булмавы, руслар берлән диннән башкалык, руслардан бәгъзе дөньяның китешен аңламаган папасларның, ягъни попларның вакыйган болгарларны христиан итү фикеренә килүләре болгарларның һәммә руска алдакчы күзе берлән каравына сәбәп булмыштыр. Шул сәядә болгарлар руслар ашада мәдәниятне ала алмамышлардыр. Буларның тарихларындагы фанатик, дин хәмлә кылу, ягъни һөҗүм фикере болгарларга поплар берлән мөкавәмәт өчен чыкмыш исә дә, надан халык һәммә урында истигъмал кылмышлардыр. Шул сәбәптән болгарларның мәдәниятеннән гафил калуларына ва шуның сәясендә мөнкариз булуларына ярты сәбәп русларның поплары булмыштыр. Болгарлар һичбер вакыт руслардан курыкмамышлардыр. Фәкать христианлыкка гына разый булмамышлардыр. Буларның әхлаксызлыклары, буларда хатын-кызның фәхиш юлына китүләре, буларда спиртле эчемлекләр истигъмаленең таралуы, минемчә, тагы буларның үзләренең табигатьләрендә шундый эш булудан түгел, фәкать буларда кирәгенчә кылу булмаганлыгыннан, күңел ачар өчен әхлаки урыннар булмадыгыннан, буларны тәрбиясезлек, эш пышу, эшсезлек фәхиш юлына тартмыштыр. Эш пышуны бетерер өчен исеткечләрдә истигъмал кылынмыштыр. Бара тора буларны истигъмал кылуда икенче табигать булып калмыштыр. Бәни бәшәргә ни файдалары булды сөаленә мин дә җавап бирә алмыйм. Чөнки бу сөалгә җавап өчен аларның һәммә эшләрен дә берәм-берәм тикшерү кирәктер ки, бу да хәзерге мәҗлестә мөмкин түгелдер. Фәкать калдырган музыкалары, әдәбиятлары, тарихы бәшәрдә әһәмияттән хали булмас дип уйлыйм. Әмма фәнгә, сәнәгатькә хезмәтләре юклыгында һич шөбһәм юктыр. Фәкать буларның сәнаигы нәфисәгә, художествога иткән хезмәтләрен һәр инсафлы кеше таныр дигән уйдамын. Буларның булай бу дәрәҗәдә төшеп калуларына һәм дә бетүләренә баш сәбәп бик күп кешеләр ислам булды диләр. Ислам манигы тәрәккый диләр. Буларның бу фикерләре минемчә бөтенләй хата түгел. Хәзрәти Мөхәммәд галәйһиссәлам тарафыннан өйрәтелмеш исламның манигы тәрәккый түгеллегендә һич кемнең шөбһәсе юктыр. Фәкать болгарлар бу ислам диненә керделәрме? Минемчә юк. Буларда исламиятның өстке кабыгы берлән япкан бер мәҗүси дине бар иде. Тышын караганда никадәр исламиятка охшаса да, эченә керсәк, мәҗүсилектән башка нәрсә түгел иде. Исламият манигымы түгелме сөален биргән кешеләр бу ике исламны айырмыйлар иде. Җавап бирүчеләр дә әле берсен күрсәтеп бирәләр иде. Шуның өчен бу мәсьәлә 19-нчы гасырда ук мәйданга атылса да, бу көнгә кадәр тәмам ачык беленмәмештер. Болгарлардагы дин манигы тәрәккый иде. Болгарлар шуны саклыймыз дип рус мәктәпләренә кермәделәр. Рус теле белүдән качтылар. Руслар берлән якынлашудан курыктылар. Булар һәммәсе аларның исламият кабыгы берлән капланган, татар-болгар халкының кушылуыннан хасил булган бер мәҗүслекне саклау намына кылынмыштыр. Һәр нәйсә, хакыйкатьтән болгарлар яхшы бер халык иде. Тагы бер сүзем бар. Бу болгарлар бәхетсез халыклар иде. Бәхет нәрсәсең? Ул бармы? Юкмы мәсьәләләрен хәл кылынмаенча гына мин болгарларның бәхетсезлекләрен күрсәтәм. Болгарларда милләтнең алга китү мәсьәләсен тәмам аңлап, шул юлда эш эшли башлаган кешеләр ник бик тиз үләләр иде. Яисә мондый кешеләр фәкыйрлек фәлән берлән ник бик тиз үзләренең мөхәддәс хезмәтләрен ташларга мәҗбүр булалар иде. Шагыйрьләрнең вакытсыз үлүләре, Булгарга ярдәм итә торган байларның яшьли үлүләре нидән иде? Болгарларда тәрәккый итәр алдыннан мәгариф таратылыр вакытта әллә кайдан килеп чыккан Коръән вәстә мәҗүсилеге булган ишанлык ник ул кадәр тиз тарала иде?
Икенче яктан, эшләргә ярарлык кешеләр, милли мәсьәләләрне аңлаган кешеләр, ник һәрвакыт ярлы булып, хезмәте миллияләре урынына көнлекче кебек тамак туйдырырга гомерләрен сарыф итәләр иде. Минемчә, булар һәммәсе бәхетсезлектән иде. Тагы булар арасында килеп чыккан авыру бәхетсезлектән булмый. Нидән? Дөрес, наданлыктан, тыйбка ышанмаудан, пакьлеккә әһәмият бирмәүдән дияргә дә мөмкин. Ләкин һаман бәхетсезлекнең дә катнашуында шөбһә юк. Нәйсә булар беттеләр. Тарихта халыкның битеп китүе бик күп күрелгән мәсьәлә булса да, финикәләр, ягъни финикияләр заманында нинди алга киткән милләтләр булсалар да, бабиллылар, ассуриләр инқираздан кутыла алмадыклары мәгълүм булсалар да, бу замандагы инқиразга бер дә охшамый иде. Шуның өчен бу кадәр зур милләтнең шул кадәр мәгариф, гылым тәрәккый иткән гасырда инқиразы гаҗәп булачак һәм бөтен галәмне хәйрәткә калдырачактыр һәм калдырмактадыр. Бүгенге көндә болгарларның никадәр ассиры гатикалары, ягъни истәлекләре, никадәр фәлсәфәләре, фикерләре сезгә калачактыр. Сезгә буларны саклау инсаниятеңиз вазифасыдыр. Тагы бер мәртәбә әйтим, булар начар халыклар, тәрәккыйне кабил түгел бер милләт түгел иде. Фәкать бәхетсезлек, урынның иркенлеге, тормышның җиңеллеге, күршеләрнең наданлыгы, мөттәкъкари милләтләрдән ераклыгы сәбәп булмыштыр. Бу сүзләрне Җәгъфәр әфәнде бик кызып, бик ачык китереп, гүя икенче милләт хакында сөйләгән кебек сөйләсә дә, бер ергә yetkәч, кылт итеп хәтеренә үз милләте, болгар хакында сөйләү исенә төште дә, яшен суккан кебек булып, ни әйтерен дә белмәенчә, әйе, беттеләр, өмет бетте диде дә, бераз ни әйтергә белмәенчә торды. Бераздан тагы икенче төрле тавыш берлән сөйләргә башлады. Мин Болгар милләтенең актыккы баласы. Актык болгар Җәгъфәрнең сездән хусусый бер үтенечем бар. Без беттек. Безнең никадәр әйберләребез, әсәрләребез калды. Аларны сез кадерләп, хөрмәт итеп саклаңыз һәм саклаячаксыз. Минем монысында һич шөбһәм юк. Фәкать минем үземнең актыккы булгарның китапларым, асары гатикам, ягъни борынгы әйберләр, киемнәрем, өй әйберләрем, хатыным Сөембикәнең китаплары, үз әсәрләреннән шигырьләре, иске музыка аләтләре, хәзерге музыка аләтләре ва минем өемдәге әйберләрнең һәммәсен Сөембикә берлән безнең икемез дә үлгәч, үзеңезнең химаятыңызда булган җәмгыятькә алып саклавыңызны үтенәм. Әгәр сез минем шул үтенечемне кабул итсәңез, мине бик шат иткән буласыз. Һәм дә актыккы булгарның актыккы гомерләрендә актыккы үтенечне кабул иткән буласыз. Һәм дә хәзердә алып килгән әсәрләремне кабул итүегезне үтенәм. Шул вакытта Җәгъфәр әфәнде кесәсеннән чыгарып рәискә бирде. Диде дә утырды. Халык кул чабудан туктагач, рәис чыгып, мин үземнең иптәшләрем, тарих җәмгыятенең агъзалары авызыннан Җәгъфәр әфәндегә рәхмәт укыйм. Һәм дә ул калдырачак әйберләрне зур шатлык белән кабул итәчәклегемезгә һәм дә саклавымызга вәгъдә бирәм. Җәгъфәр әфәнде һәр вакыт безнең җәмгыятемезгә бик зур хезмәтләре өчен җәмгыять моннан 10 сәнә мөкаддәм аның хезмәтләрен тәкъдир кылып, аны фәхри агъза ясаган иде. Бу көн миңа мәгариф нәзарәте җәнәбеннән безнең җәмгыятемезнең сорауы берлән бирелгән тарих профессоры дәрәҗәсе берлән тәбрик кылдым. Урра! Дип сүзне бетергән иде. Халык та урра тарих профессоры дип тагы бөтен залны гөрләткәннәр иде. Җәгъфәр әфәнде моңарга каршы бик мәмнүн икәнлеген сөйләгәннән соң һәм шул кадәр илтифатларны рәхмәт укыганнан соң, профессор исемен булгарча бер исем иттереп бирү мөмкин түгелмелеген сорап, әгәр мөмкин булса, профессор дигән сүз урынына билеге бар, яисә белге барга күчерүне үтенде. Рәисе мәҗлесе актыккы булгарның актыккы үтенечен кабул иткәнлеген һәм дә билеге бар исеме профессор дәрәҗәсе берлән бирелдеккен белгертте. Халыктагы яшәсен Җәгъфәр билеге бар дип кычкырырга тотынды. Икенче якта болгар музыкасы гөрелдәргә тотынды. Халык та торып, берсе анда, берсе монда йөри башлады. Җәгъфәр әфәнде дә рәсми мәҗлес биткәнне белгәч, өенә китте. Бик арып биткәнгә, йокларга дип ятса да,
Башыннан кичкән фикерләре берлән бик озак йоклый алмады. Күз алдына Болгар мөхәррирләре, Болгар муллалары, байлары, Болгар ханнары, Болгар хәерчеләре киләләр иде. Һәммәсе Җәгъфәрдән әллә ни сораган кебек тик торалар иде. Күңеленә тагы Сөембикә килеп төште. Ул тагы күз алдында торган кебек була башлады. Ул авыру төсле күренә иде, йыглый, кайгыра төсле беленә иде. Булар артыннан тагы икенче фикерләр килә иде, аның артыннан башкалары, ләкин тыныч йокы һаман юк иде. Урамнан ишетелгән урра тавышына Җәгъфәр әфәнде шул арлы-бирле йокысыннан да уянып китте. Ул әллә нинди арыган, кәефсез иде. Башы тубал кебек, бер нәрсә дә уйлый алмый иде. Уянганын белгәч, хезмәтче дә килеп керде. Юынырга су хәзерләгәннән соң, чәй китерергәме яисә башка әйберме дип сорап чыгып китте. Җәгъфәр әфәнде чәй китерергә кушты. Үзе юынып киенгәнчә чәй дә килде. Авырсынып кына кай төшеннән тотып уйларга белмәенчә, Җәгъфәр әфәнде чәй эчәргә тотынды. Менә озак үтмәде, хезмәтче патнос берлән визитный карточка кертте. Җәгъфәр әфәнде боерсыннар диде. Һәм дә хезмәтче артыннан яшь кенә бер кеше кереп күрешеп, Җәгъфәр әфәнде күрсәткән урынга утырды. Җәгъфәр әфәнденең «Ни хезмәткә кушасыз?» дигән сөаленә әдипләр җәмгыяте тарафыннан сәгать 1дә биреләчәк ашка чакыруга килүен сөйләде. Җәгъфәр әфәндедән вәгъдә алгач, теге әфәнде чыгып китте. Чәйдән соң ни эшләргә дип белми торганда, Җәгъфәр әфәндегә патнос берлән 3 хатын-кыз карточкасы керттеләр. Җәгъфәр әфәнде керсеннәр диде. Керделәр. Җәгъфәр әфәндегә кичә үзләренең моның яхшы сөйләвенә гаҗәпкә калуларын берсен-берсе бүлә-бүлә сөйлиләр иде. Һәм Җәгъфәр әфәндегә Болгарларда 3 хатын алу бик күп булган, хатыннар ничек тордылар икән дип күп хатынлык мәсьәләсен ачтылар. Берсе хәтта Җәгъфәр әфәндедән дә сезнең хатыныгыз ничә дип сорады. Булар берлән шундый мәсьәләләрне сөйләнгәндә тагы карточкалар керттеләр. Карточкаларда әдипләр икәнлеге мәгълүм иде. Җәгъфәр әфәнде боерсыннар диде. Бу сүздән соң хатыннар да китәргә вакыт диеп рөхсәт алып чыга башладылар. Әдипләр Җәгъфәр әфәнде берлән болгарларның психологияләре хакында сүзгә керештеләр. Берсенең сүзенә караганда, буларның психологиялары гаҗәп дәрәҗәдә мантыйкый имеш. Икенчесенекенә караганда, димагалары мөкәммәл булса да, хисси димак булмаган имеш. Бу мәсьәләне Җәгъфәр әфәндегә сөйләделәр. Ул да болгарларның димагалары гали булуыны һәм дә бик зур мәсьәләләрне аңларлык булуыны, бераз гына укыган болгар малайының мәгъишәтнең һәммә мәсьәләләре хакында фикер йөртә алуыны, шуның соңында бер зур болгар агайының бер кичкенә генә немец малае кадәр эшкә ярамавыны сөйләде. Икесе дә Җәгъфәрнең сүзен тасдиq кылдылар, ягъни расладылар. Икенче мәсьәләгә күчәр вакытта гына тагы әллә нинди хатыннар карточкасы кертеп бирделәр. Булар императорский театрның артисткалары иде. Алар да керделәр. Җәгъфәр әфәндегә болгар драматургларның кабилиятлекләре хакында, аларның уеннарын уйнау актерларга да бер ләззәт бирә дип, мәшһүр уеннардан ничәсен санап вә ничәсен бик мактадылар. Җәгъфәр әфәнде һәр кайсының мөхәррирләренең нинди кеше икәнлеген, язган галәмен бик белүләрен сөйләде. Шуның артыннан болгарларда хатыннарның качу мәсьәләсенә барып җиттеләр. Һәм дә болгарларны хатыннарының хукукый табигыяләрен бирмәгәннәр диеп гаепләргә тотындылар. Җәгъфәр әфәнде качу мәсьәләсе бездә булса да рәсми генә иде. Әмма асылда кача торган хатын-кыз һичбер вакытта 100гә 5тән артмамыштыр. Авылда хатыннар ирләр берлән бергә эшлиләр иде, бергә ашыйлар иде, сөйләшәләр иде, уйнашалар иде. Хәтта егетләр берлән кызларның бергә җыелып уйный торган уеннары да бик күп иде. Качу бер төрле мулла хатыннарында һәм дә мулла хатыннарына ияреп, үзләрен олуг күрсәтер өчен тырышкан бай хатыннарында, һәм дә мулла хатыннары булырга хәзерләнә торган бай кызларында гына иде. Ул да бара тора бетте. Безнең болгарларның хатыннарына иткән җинаятләре аларны качыру түгел, бәлки аларга кирәгенчә тәрбия кылмау, аларны гыйлемнән мәхрүм калдырудыр диде. Бу сүзләрдән соң тагы хезмәтче карточкалар кертте. Җәгъфәрнең буерсыннар сүзенә 20нче гасыр болгар хатыннары киемен киенгән 2 хатын керделәр.
Әдәби рәсмияне ифа кылгач та, болгарларның киемнәре матурлыгына сөйләргә тотындылар. Булар художницалар иде. Болгарларның художестволарына сүзне бордылар. Берсе Җәгъфәр әфәндегә үзенең рәсемендә күрсәтергә китергән иде. Рәсем кияүгә яңа бирелгән кызның кияүне көтүе иде. Рәсем яхшы эшләнгән, ләкин иске бер фикер берлән кызның йөзен качырган иттереп эшләнгән иде. Җәгъфәр әфәнде монысын әйтте. Өйдә болгар хатыннарының һичбер качмауларын һәм хөр икәнлекләрен сөйләде. Булардан соң тагы әллә нинди музыкантлар килделәр. Алар болгар музыкасы тугрысында сүз ачтылар. Аның артыннан тарих галимнәре, гыйльме әнсәб галимнәре, ягъни нәселне өйрәнү фәне. Алардан соң башкалары берсе артыннан берсе кирип чыгып Җәгъфәр әфәндедән төрле сөальләр сорап, Җәгъфәр әфәндене сәгать 1-гә кадәр бушатмадылар. Җәгъфәр әфәнде вакыты yeткәч киенеп, әдипләр җәмгыятенә китте. Халык тәмам тулган иде. Рәисе мәҗлес Җәгъфәрнең кулын кысып, безне йөзеңезне күрү сәгадәтенә наил иткәнегез өчен бик мәмнунмыз диде. Бик күп әдипләр күрештеләр. Җәгъфәр әфәнденең әсәрләре хакында мөхакәмәгә кирештеләр. Тәнкыйтьчеләрен гаипләделәр. Менә мин фәлән урынын аңламыйм дип, фәлән йере шулай булырга кирәк дип, әдәби мәсьәләләр ачтылар. Бер шагыйрә хатын, сез шул кадәр кабилият, талант берлән ник шигырь язмадыңыз диде. Җәгъфәр әфәнде шигырьне яратмавын, 22нче гасырда шигырь берлән уйнар вакыт түгеллеген белдерде. Теге даманың бер дә хушына китмәде. Ашлар бирелә башланды. Җәгъфәр әфәнде иң тур урынга утырды. Мәҗлестә төрле мәсьәлә хакында сүз ачылды. Аш вакыты булганга, табигый буларак, болгарларның ашавы мәйданга чыкты. Җәгъфәр әфәндедән бер төрле кешеләр көненә 10 мәртәбә ашаганнар имеш дип тә сорадылар. Җәгъфәр әфәнде Корбан бәйрәме дигән бәйрәмдә һәм Мәүлид бәйрәмнәрендә муллалар 15 җирдә 4-5 төрле блюдадан ашауларын сөйләде. Бөтен мәҗлес гаҗәпкә калдылар. Бер дама хатыннарда чәйне дә бик күп ичү гадәте булган имеш диде. Җәгъфәр әфәнде мулла хатыннарында көнендә 10 мәртәбә берәр чиләкле самавырдан чәй эчкән хатыннар бик күп булуын сөйләп, хәтта шундый ашап ичүдән бушамый торган кешеләр тасвир кылынган 20нче гасыр мөхәрриренең әсәрләреннән булган бер романның да исемен әйтте. Бик күбесе романның исемен язып талдылар. Аш биткәннән соң бер картырак кына хатын кафедрага чыгып сөйләргә башлады. Бу аш безнең иптәшләремездән болгар мөхәррирләренең иң зур кабилияткә малик булганнарыннан иң актыккы болгар мөхәррире, иң актыккы болгар Җәгъфәр әфәнде исеменә бирелмештер. Җәгъфәр әфәнде болгар мөхәррирләренең берсе булганга, шул арада шул кадәр сөйләнгән болгар әдәбияты, әдипләре хакында мин дә бераз сүз сөйләмәкче булдым. Болгарларның калдырган нәрсәләре бик күп булса да, моның да иң әһәмиятлесе, иң файдалысы болгар әдәбиятыдыр. Болгар әдәбияты болгар тарафыннан язылганга күрә, болгарларның әсәре кадимиләреннән бире булдыгы шикелле, фикер, әйтергә теләп, аңлап язылганга күрә файдалы бер әдәбияттыр. Болгар әдәбиятында без ачык болгар тормышын таптыгымыз кебек, бик ачык әхлак дәресе дә алачакмыз. Буларның психологиялары ачыклыкны теләгәнгә, буларның әсәрләрендә һәммә фикер ачык иттереп сөйләнмештер. Әдәбиятта беренче дәрәҗәдә санала торган психологияның тугрылыгы, тормышка муафиклыгы тәмамән болгар әдәбиятында ригая кылынгандыр. Шуның өчен болгар әдәбияты безнең арамызда һәм башка кавемнәр арасында да әһәмиятле мавқиф иттихаз итәчәктер, ягъни урын алып торачактыр. Болгар әдипләре дә әдәбиятләре кеби җитди кешеләр генә булгангамы, булар арасыннан да бәгъзе француз романнары кебек мәгънәсез, кагаз әрәм иткеч хикәяләр бер дә булмадыгы кеби, булар үзләренең карындашлары Госманлы төрекләре кебек тормышларын тасвир урынына әллә нинди ят халык тормышын тасвирлар күренмидер. Хәтта булар әдәбиятында тәрҗемә дә бик аздыр. Болгар әдипләре тәрҗемәләр милли әдәбиятка зарар итәчәген белеп, милли рухны саклар өчен мөмкин кадәр тәрҗемәдән сакланганнардыр.
Bulgarlarның табигатьләрендәге үзләрен сөю тәрҗемәләргә бик аз кешене генә укырга бушатмыштыр. Болгар әдипләре аңлаган фикерләрен бик зур мәшәкатьләр берлән тапканга, хаклыкларын, начарлыкларын үз тәҗрибәләре берлән кәшиф кылганга, буларның әдәбиятларында үз сүзлек, самостоятельность һәм дә курыкмый әйтү кебек артыклыклар бардыр. Булар үзләре никадәр җилбәзәк халык булсалар да, буларның мөхәррирләре һәммәсе җитди кешеләр булмышлардыр. Булгарның әдәбияты булса да, әдипләре булса да, әдәбиятләре тәрәккый иткән дию мөмкин түгелдер. Буларда китап басу, китап нәшр кылу бик күп булса да, буларның 100дән берсе генә китап исемен күтәрерлек иде. Калганнары файда урынына зарар китереп, булгарларның димакларын гына былчыраталар иде. Буларның әдипләре һәр вакыт бик зур мәшәкатьләр күрмешләрдер. Һәр вакытта халык арасында бер көлке кеше кебек, яисә жүләр кебек, бер дә булмаса динсез кебек тотылмышлардыр. Буларның әсәрләрен тәкъдир кылучылар да итчеләр, тирешчеләр, күмәччеләр берлән, буларга һәр вакыт дошманлык күзе берлән караган үләмәләр иде. Шуның өчен булар тугры бер сүз ишетүдән, үзләренең хезмәтләре өчен рәхмәт ишетүдән, үз эшләрен ташлап, милләт хезмәтен иттеккеләре өчен улуглаудан, фәләннән һәр вакыт тыныч булмышлардыр. Буларның тормышлары фәкыйрьлектә үтеп, шул фәкыйрьлек сәясендә эшли алачак бик күп нәрсәне эшли алмаенча калмышлардыр. Болгар әдәбияты, болгар әдипләре башка халык әдәбияты кебек һич кем тарафыннан химая кылынмамыштыр. Болгарларда милләт юлына акчалар сарыф кылу булса да, бу милләт юлын алар мәктәпләр ачу, үлгәннәргә кәфен бирү, тап-таза егетләргә, япь-яшь кызларга бушлай акча өләшүдән уздырмаганнардыр. Буларда әдәбиятның иң әһәмиятле нәрсә икәнлеге, әдәбиятсыз милләт җансыз тән кебек икәнлеге, әдәбиятсыз милләтнең тәрәккые мөмкин түгел икәнлеге беленсә дә, илтифатка алынмамыштыр. Иштә Җәгъфәр әфәнде шул милләтнең әдипләренең берсе һәм дә иң зур кабилиятка малигедер. Бик күбемезнең күргән, укыган булгар китапларыбыз бу гасырда бөтенләй мөнкарис булган булгарларның җаннары, ягъни аларны хәрәкәткә китерә торган кешеләр тарафыннан язылмыш кыйммәтдар әсәрләрдер. Буларның арасында бик гали фәлсәфә берлән тулы китаплар, бик саф көлке берлән зиннәтләнгән хикәяләр, бик әче-әче күз яшьләре тасвир кылынган романнар бик күптер. Шул җәмгыятьтә хазир булган, ягъни күз алдында булган иптәшләрем тарафыннан Җәгъфәр әфәндегә безнең мәҗлесләремезгә килеп, безне шат иттеге өчен рәхмәт укыганнан соң, җәмгыять тарафыннан аңарга тәкъдим итәр өчен хәзерләнгән әдәбият профессоры исеме берлән тәбрик кылам диде дә, дөньяны кузгата торган тавышлар арасында урыныннан төште. Җәгъфәр әфәнде болгар әдәбиятына болгарларның үзләренең иң кирәкмәс эшсезләр генә эшли торган нәрсә дип карауларын уйлап гаҗәпкә калды. Бу дамының әйткән сүзләре һәммәсе Җәгъфәр әфәндегә шул кадәр тәэсир кылды, ул болгарларның Габдулкаим әл-Насири, Шихаб әл-Мәрҗәнидән үзенә кадәр булганнарның һәммәсен хәтереннән кичерде. Аларның күргән мәшәкатьләрен, эшләгән эшләрен, ярдәм булса кыла алачак эшләрен һәммәсен уйлады. Һәммәсе Җәгъфәр әфәндегә кызганыч күренде. Һәммәсе өчен күңеленнән йыгылады. Җәгъфәр әфәнде теге дамага каршы кыскача гына: "Сезнең миңа шул кадәр илтифатыгыз өчен бик рәхмәт. Хусусан без булгарларның иң мөхәддәс, иң зур булгарлык көзгесе булган әдәбиятымызны саклау вазифасын өстеңезгә алуыңыз өчен бөтен булгар әдипләре тарафыннан сезгә рәхмәтләр укыймын. Үземез саклый алмаган әдәбиятымызны сез саклаңыз. Үземез тәкъдир кыла алмаган әдәбиятымызны сез тәкъдир кылыңыз. Үземез аяк астына таптадыгымыз әдәбиятымызны сез баш өстенә күтәреңез. Булгар әдипләрнең рухларын мәмнун итеңез. Үз гомерләрендә күрмәгән һәм күрүне уйлый алмаган дәрәҗәдә аларны сезнең улуглавыңыз өчен мөтәшәккирлегемне, ягъни рәхмәтемне әйтеп бетерә алмыйм. Булгар әдәбияты хакында сезнең асраган фикерләрегез, хусусан мадам дөрес тарафыннан сөйләгән сүзләр, булгар әдәбияты, булгарлар бар вакытта нә булгар авызыннан, нә икенче милләт әдипләре авызыннан ишетелмәмеш иде.
Аның галилеге, җитдилеге моннан 200 ел мөкаддәм дә шул дәрәҗәдә булса да, ул әдәбият гаепле нәрсә кебек пәрдә астында торган иде. Болгарларның фәхиш юлына хезмәт итүчеләре, мәсләкләренә ачык хезмәт итсәләр дә, бөтен болгар милләте булмаса да, бик күбесе итәк астыннан шуны химая кылсалар да, болгар әдәбияты үзенә арка таяначак ир тапмамыш, үзен майданга чыгарырлык җәсарәт тә хасил да итә алмамыш иде. Сез аны чыгарып, шәрик хатыннары кебек пәрдә астына качкан шул гүзәл нәрсәнең һәммә кешегә ләззәтләндерерлек итеп йөзен ачтыңыз. Матурлык уят түгеллеген, хаклык гаип түгеллеген бәян итеп, аларны каплаган үрмә күч яларын бетердеңез. Рәхмәт сезгә. Яшәңез, диде дә утырды. Бу сүздән соң башка мөхәррирләр дә ришләр сөйләделәр. Болгарларның нәмунә мөхәррирләренең әсәрләреннән кыска мәкаләләр укыдылар. Зур мөхәррирләрнең тәрҗемәи хәлләрен сөйләделәр, рәсемнәрен күрсәттеләр. Соңыннан да һәммә yerдә сүз шул хакта булды. Җәгъфәр әфәндегә шул җәмгыятьнең Болгар әдәбият музее исемендә болгарларда матбагачылык башланганнан бу көнгә кадәр килгән болгар китаплары илә тулы музейга истәсә кирергә рөхсәт бирделәр. Җәгъфәр әфәндегә күрсәтеп йөргә бик күп кеше үзенең хезмәткә хәзер икәнлеген бәян кылсалар да, Җәгъфәр әфәнде ялгыз гына барачак булды һәм дә китте. Музейда телефон берлә әйтелгәнгә Җәгъфәр әфәндене каршы алып, музейның һәммә бүлмәләрен ачык куйдылар. Бу музей күп дин түгел генә әдипләр җәмгыятенә бирелгәнгә ислах кылынып йетмәгән иде. Бик зур залның һәммә тарафында китап тулган иде. Бер почмакта бик иттереп иеп куйган китаплар янына барды. Өстенә зур кагаз берлән нинди китап икәнлекләре, нинди фәннән икәнлеге язылган булса да, Җәгъфәр әфәнде анысына карамаенча бер китапны алып ачты. Күзенә Нифас хатыннарның рәхимнәреннән килә торган кан дигән сүзне күргәч тә, нинди китап икәнлеген белде. Тиз генә икенчесен алды, моны да ачты. Күзенә кыш көне истинҗаны артка таба кылырга дигән сүз чагылгач, баягыдан да кәефе китеп, аз гына ыргытып бәрмәде. Өченчесен алып ачса да, җимах ва гысл дигән сүзне күргәч тә, анысын да ташлады. Җәгъфәр әфәнде бу кадәр күп тау кебек тора торган китапларга карап, тагы караса да зина лавата, ягъни гомосексуализм чыгар дип куркып, карамаска башлады. Һәм күңеленә болгарларның күт мәсьәләләреннән үтә алмауларына бик гаҗәпкә калды. Һәм дә вакыйганда әллә булар шундый күттән башканы белми торган сәфил халык микән дип тә уйлады. Исәпләп кенә моннан киткәндә бер ергә бәрелде дә әллә нәрсәләрде бердәде, карарга өлгерә алмады. Җәгъфәр әфәнде үзен китаплар астында хис итте, селкенергә тотынды. Чыгарга тырышты, булмады. Тын алырга һава кирлек тишекләр генә калганга, Җәгъфәр әфәнденең шул тишек тугрысында ята торган бер китапка күзе төште. Сарфы лисаны гарәбәи дип язылган иде. Никадәр маташса да чыга алмады, тирләде, пеште, ачуы килде. Һәммә тишектән моны мыскыллаган кебек гарәпчә сарыф, Сарфы Әхмәтҗани, Сарфы Әхсани кебек сүзләр күренәләр иде. Тагы бераз булса, бәлки Җәгъфәр әфәнде үлмәсә дә бераз авырлыкта булган булыр иде. Бәхетенә каршы хезмәтче килеп йетеп, Җәгъфәр әфәндене чыгарды. Җәгъфәр әфәнде чыкты да бераз селкенгәннән соң китапларны карарга тотынды. Буларның һәммәсе гарәп лисанының сарфы иде. Һәммәсе дә эшкә ярамаган һәм ярарлык булмаган китаплар иде. Булар шул кадәр күп иде. Әгәр дә буларның гадәден, ягъни санын бер француз статистигына әйтсәк, гарәп сарыфына шул кадәр китап язылган. Русчага, әлбәттә, артык фарсычага моның яртысы гына булсын, французча, немецчә, әлбәттә, фарсычадан ким түгел. Үз телләре өчен әлбәттә гарәпчә кадәр икедән ким булмаска кирәк дип, болгарлар хакында гыйльми лисанның ни дәрәҗә тәррәкый итү хакында бер бик аңлыш кагыйдә чыгару ихтималы бар иде. Монда гарәп, сарыф дигән сүзләргә изафасы мөмкин булган сүзнең берсе дә калмаган иде. Булар үзләре төрлесе төрле гасырда, төрле кешеләр тарафыннан язылса да, балалар тәрбиясенә каршылык берлән бер авыздан чыккан кебек иде. Буларның исемнәре, кагазлары, мөхәррирләре башка булса да, мисаллары әлеге Фәррә, әлеге Бах, Иске Акшагарра иде.
Bular üstüne müharriri Ahmedjan, яисә müəllifi Muhammadjan, яисә моны төзеде Әл-Фақир Габдулла бине фәлән дигән кебек сүзләрне куяр өчен башын күтен уртага китергәннәр иде. Җәгъфәр әфәнде бу кадәр күп бер төрле китапның язылуын һич аңлый алмыйды. Гарәп теле шул кадәр мөхтәбәр булган күрәсең диер иде. Тарихта күреп, болгарларның иң зур гыйләмә, müдәррисләрнең дә гарәпчә бер авыз сүзгә иктидардлары юклыгын бик яхшы белә иде. Хасиле бу табышмакны ничек тә таба алмый иде. Ахырдан мәсләксез нисез Шәрхи Габдулласы бар һәр кеше китап яза, мин дә языйм дип язганнардыр диде дә эчкә таба китте. Күзенә борчак чүмәләсе кадәр илгән китаплар күренде, карый башлады. Ни күзе берлән күрсен тәҗвид, Мифтахетдин тәҗвид, тәҗвиди Зияи, тәҗвиди әвәл, муфассал тәҗвид, балаларга тәҗвид, мөхтәсар тәҗвид вә моның төсле йөзләрчә исемнәре илә тәҗвид китаплары илгән иде. Монда нәср берлән, шигырь берлән язылган сөальле җаваплы, баянлылары, тышына авыз сүрәте төшергәннәре, һәр хукукы мөхәрриренә махсус дип язылганнарның хисабы юк иде. Карый башлады. Һәммәсе кара баштан күчергән дә үз исемен язып куйган иде. Җәгъфәр әфәнде, бу ник безнең халык эшләмәенчә шөһрәт тотарга бик ярата икән диде. Һәм дә тәҗвидләргә карап, әгәр Коръән лафызына, ягъни Коръән сүзенә биргән әһәмиятнең 100дән 1 генә мәгънәсенә бирелсә иде, бу кем булай булмас идек, лафыз харап итте безне. Лафыз диде дә тагы эчкә китте. Күзенә әллә нинди зур табак кагазга эшләгән Истанбул сүрәтләре, Мәккә, Мәдинә сүрәтләре, Кыямәт агачлары, Сидрәтел Мөнтаһа, башмак шәрифләр, тақиялар, яшь ага торган күз сүрәте бик биек иттереп иелгән иде. Буларны күргәч, Җәгъфәр әфәнде, менә болгарларның сәнаигы нәфисәсе диде дә, карап та тормады, тагы эчкә китте. Күз алдына килгән ием кагазны карый башлады. Җен битие, пәри догасы, сидергеч, байлык догасы, тылсым, сарымсак догасы, дугаи, кадари вә башка әллә нинди догалар тулган иде. Буларның һәммәсенең башына Хәзрәт Рәсүлдән риваятлар язылган иде. Һәм шулай дөрес чыгуына әллә нинди вәгъдәләр кылынган иде. Җәгъфәр әфәнде буларны күргәч тә, менә ул безне алдап эштән калдыручылар, менә безне ялкаулыкка өйрәтүчеләр диде дә, кулына эләккәннәрен бик каты күтәреп бәрде. Моның артыннан күзенә аз гына китап күренде. Буларны барып караса, гарәп нәхве булып чыктылар. Буларны күргәч, Җәгъфәр әфәнде ихтиярсыз көлде. Күңеленнән генә булса да, гарәпнең нәхвен шуннан артык белгән кеше булмаган икән, булса мотлак язмый калмаслар иде диде. Бер төштә мантык дип язып куйган китаплар янына барды. Ачты, карады. Һич мантык диярлек бер китап күрә алмады. Һәммәсендә әллә нинди низах лафызлары тулган иде. Актара ватылган гарәп теле берлән язылган 1-2 мең ел мөкаддәм мәгълүм булган мантык кагыйдәләрен кайсысында тапты. Һәммәсе искергән, ширгән, эштән чыккан иде. Булар арасында булгарча язылганы булса да, һәммәсе дә бер хәерче капчыгы иде. Буларга карап, Җәгъфәр әфәнде, безнең гыйләмабызның калепләрен зәһәрләүгә булар кадәр хезмәт иткән нәрсә булмаган. Халыкны җәһле мөрәккәп итеп тотарга, башка нәрсәне уйларга башының кабилиятен калдырмауга, булар төсле хезмәт иткән нәрсә булмаган диде дә, тагы башка китаплар янына китте. Юлда бик күп китаплар булса да, Җәгъфәр әфәнденең күзе Болгар гәзитләре дигән кагазга төште дә, ашыга-ашыга шунда таба китте. Төрле гасырда, төрле исемнәрдә чыгарылган болгарларның дәүри әдәбияты монда җыелган иде. Иң әүвәл Җәгъфәр әфәнденең күзе тәрҗеманга төште. Җәгъфәр әфәнде ихтиярсыз зур күчә тәрҗеман гәзитләрен кочаклады да, күзендән теләр-теләмәс яшь ага башлады. Бу саташкан кеше кебек буларның айрым номерларын алып үтте. Йөзенә сөртте. Күзләреннән аккан яшьләр берлән тәрҗеманның каләме иченнән чыккан яшьләр бергә кушылды. Иң беренче гәзитә мөхәррире, иң беренче милләтпәрвәр, иң беренче хәмияте миллия уяткан, иң беренче мәңгелек йокыдан уяткан, иң беренче мәңгелек йокыдан уянып, милләттәшләрен уяткан, бөтен Болгар галәменә мәгариф гыйлем зыясын сачкан Исмагыйль бәк берлән сөйләшкән кебек булды.
Аның берлән Болгар мәсьәләләрен мөхакәмә кылган кебек булды. Моның күңеленә Исмәгыйль бәкнең туңган, каткан башлар тәрҗеманның электрик җылысы берлән ирүләре, үлгән, биткән җаннарның терелүләре, хәрәкәткә килүләре, хасилы болгарлар арасында бүген сөйләнгән, бүген макталган һәм макталырга сәләхиятле нәрсәнең һәммәсенең дә мөәссисе, сәбәпчесе, тәрҗеман мөхәррире икәнлеген уйлап, болгарлардан да шул кадәр гали кешеләр чыккан, ник бу биткән соң дип хәйрәткә калды. Бу гәзитәләргә карап бик озак катып торды. Моңарга гәзитәнең теле, язуы, рәвеше һәммәсе мөхәддәс кебек күренә иде. Буларны карады, укыды, һәр сүзе алтыннан кыйммәтле, һәр сүзе хакыйкать, һәр сүзендә калептән чыкканлык беленеп тора иде. Әгәр 19-нчы гасыр халкы кебек яхшы сүзләрне язып ишүнең авырудан файдасы булуына ышанса иде, һәм бөтиләрнең җиннән саклауына ышанса иде, Җәгъфәр әфәнде буларны 7 көн, 7 төн 7шәр тарелкага гына язып эчмәенчә, 70 ел буенча 70 тарелкага язып эчәр иде. Һәм дә шундагы мәкаләләрне карындык, сәхтияннәргә төреп, берне генә такмаенча, бөтен йөрен шуның берлән тутырыр иде. Һәм дә шул тәрҗеман мәкаләләреннән генә истигъана таләп кылыр иде. Моның күршесендә Казанда чыккан Кабан дигән гәзитә өелгән иде. Бу гәзитә тәрҗеманның баласы һәм аның хезмәтчесе иде. Бу гәзитәдә 20нчы гасырның башында ук чыга башлап, 35нчы елга кадәр дәвам иткән, һәм дә халык арасында бик яңа мәсьәләләрнең ачылуына сәбәп булган, туңган димакларны иреткән, халыкка гайрәт, хәмият, садакат биргән иде. Моның да янында бик озак торды, мәкаләләрен укыды, төрле сүрәттә язылган хикаятләрен, романнарын карады. Һәммәсеннән Болгар исе чыга, һәммәсе дә болгарлыктан хәбәр бирә иде. Моның янында Казаннан да 20нчы гасыр башларында 10 сәнәгә дәвам итеп, алучылары булмаенча ябылган Игенче дигән гәзитәсене карарга тотынды. Бу гәзитә болгарлар арасында игенчелекне ислах кылу фикеренә хезмәт иткән иде. Һәммә болгарлар арасында төрле укулар, һөнәрләр таратырга бик иҗтиһад кылган иде. Моның соңында Оренбургта нәшр кылган Сакмар гәзитәләрен, Әстерхандагы Хәзәр, Барабыз исемендәге гәзитәләрен һәм дә Болгар, Уку, Дин исемендәге журналларын, Мулла исемендәге көлке гәзитәләрен һәммәсен карады, һәммәсенә исе китте. Һәммәсенең мөхәррирләренең рәсемнәре һәм дә кайсысының каләме, кайсысының кара савыты, зур кешеләр берлән язышкан хатлары да бар иде. Һәммәсеннән бер дәрт, өмет, ләкин үлә торган ис чыга иде. Һәммәсе бер нәрсәдән зарланалар иде. Һәммәсе милләтнең китешеннән һәм үзләренең тормышларыннан разый түгелләр иде. Булардан китте. Кечкенә генә иеп куйган китапларны карый башлады. Булар романнар, хикәяләр, театр китаплары иде. Кайсысын укыды, кайсысын карады. Бик күбесе үзендә барлар, укылганнар иде. Буларның эшләрендә матур тасвирлар берлән тулганнары, бик ачык күз яшьләре тасвир кылынганнары, тормышыбызга бик каты-каты һөҗүмнәр, тормышыбызның начар якларын күрсәтүләр, тормышны ислахка юллар күрсәтүләр, идеаллар берлән тулганнары бар иде. Ләкин булар ни кадәр яхшы булсалар да, шул кадәр аз таралганлыклары буларның ничә мәртәбә нәшр кылынуларыннан күренеп тора иде. Буларның күбесе начар кагазга эшләнелгән, начар типографияләрдә, начар хәрефләр берлән басылган иде. Тышларында һәр хукукы мөхәрриренә гаиддер яки караган сүзләре, сирәк сорак кына мөхәррирләренә башкаларының нәшире фәлән дигән сүзләре күренде. Бу сүзләр болгарларда рәтле нәширләрнең булмавын, булганнарының фазаиле шөһүр нәшреннән уза алмауларын күрсәтеп тора иде. Җәгъфәр әфәнде шул кадәр зур халык арасында милләт өчен ни кадәр маллар кызганмаган кешеләр була торып, иң беренче кирәкле эшкә тотынучысы табылмавына моңганча да гаҗәпкә калса да, бу вакытта бигрәк гаҗәпкә калган иде. Моның артыннан музыка ноталарын карады, шигырьләр кысмын карады. Болгар шагыйрьләренең шигырьләре Җәгъфәр әфәндегә тагы тәэсирле, болгар шигырьләренең рәвеше силлабические бигрәк табигый, төпле күренә иде. Бик күп шагыйрьләрнең әсәрләрен карады, бик күбесенең тормышы хакында уйлады, бик күбесенең нинди мәшәкатьләр күрүен күңеленнән кичерде.
Мондин да борылды, нишләсен. Ысулы җәдид, ысулы гатыйк, ягъни кадим низаклары дигән сүзгә күзе төште. Иелгән китапларны карый башлады. Җыен мәгънәсез мәсьәләләрне әллә нинди мәгънәсез сүзләр берлән сөйләнгән иде. Кайсында ля кирәклеге бик зур бер мәсьәлә иттереп язылган, кайсында әбҗәтнең диннең әсәсе булуында вакылынган иде. Ахлаксызлыклары берлән бөтен дөньяда шөһрәт тоткан фәхиш галәменең каһарманнары һәм әфьюн тәсиреннән Рамазанда да котыла алмаган, вак бәласендин мәсҗидтә аерылып тора алмаган кешеләр дә үзләрен бик диндар итеп күрсәткән булып, үзләренең кылганнарын бер дә күрмәенчә, тавыш берлән укытуда күфер барлыгын, дингә ярамавын кычкырып бакырып сөйләгәннәр иде. Һәм дә булар арасында болгарларда жүләрханә, сумасшедший дум булмау сәбәбеннән гакыллылар арасында йөреп, үзен гакыллы дип белеп, шундый эшләргә катышкан кешеләрнең дә мөхакамәләре бар иде. Җәгъфәр әфәнде буларны карый бик арыган иде. Бөтенләй карап бетерсә дә, хәзер күзенә бу китаплар һәммәсе төтен берлән капланган кебек күренгәнгә, номерына кайтып, бераз хәл җыйгач, яңадан килеп караячак булып кайтып китте. Күргәнен, ишеткәнен тәртипкә салып бетерә алмаенча, бик арыганга күрә, бераз хәл җыяр өчен ятып алмакчы булды. Һәм дә ятты. Башы тулып беткәнгә күрә рәтләп йокыга китә алмады. Китсә дә йокысының рәте булмады. Әллә нинди болгар музыкалары, болгар әдипләре, болгар галимнәре берлән башы әйләнеп бетте. Һәммәсе берлән бергә әллә нинди судан бер пароход берлән китәләр имеш. Пароходта озын кигә болгарча калган хәтер, үткән гомер, йыгласаң да кайтмыйдыр дип җырлыйлар имеш. Көн матур имеш, кояш ялтыраган имеш, ер һаман караңгылана имеш. Капитан болгар имеш, ул бер мулла төсле чалма чапан кигән имеш. Лоцманнар бик зур кырсаклы 19-нчы гасыр байлары төсле кешеләр имеш. Һаман баралар имеш. Баралар имеш, буларга юлда бозлар очрый имеш. Көн караңгылана бара имеш. Менә булар Казанда булдылар имеш. Казан караңгы, кояш тотылган имеш. Күк йөзендә йолдызлар да ялт-ялт итеп күренеп китәләр имеш. Менә Сөембикә манарасы тугрысында булдылар имеш. Манара селкенә имеш. Манара кеше имеш, манара авырый имеш. Баягы капитан яна килде имеш. Ул хәзер кара чалма, сары чапан кигән имеш. Күзләре ялт-ялт итә имеш. Ул манараны караучы имеш. Ул аны аудармаска тырыша имеш. Манара селкенгән сайын күтәрелгән yerенә чапан кыстыра имеш. Менә манарага кирде имеш. Менә тагы селкенә, менә ава, менә бетә имеш. Менә башындагы айы селкенә имеш. Менә актык селкенүе ауды, айы да күздән югалды. Теге капитан да ут булып югалды имеш. Караңгы имеш. Күзгә төртсәң күренмәс имеш. Менә Җәгъфәр белеге бар, арык атка атланып, Гаязетдин Үзбәк хан берлән ышып килделәр имеш. Намаз укымакчы булдылар имеш. Бер нәрсә дә юк имеш. Менә бер яктан Улуг Мөхәммәд хан чыкты имеш. Озак үтмәде, өрпәк сарган кара күлмәк кигән Сөембикә чыкты имеш. Һәммәсе Сөембикәне күргәч, аңарга килделәр имеш. Ул килмәңез, килмәңез, мин беттем ди имеш тә, Җәгъфәр белеге бар да ташка әйләнде. Улуг Мөхәммәд югалды имеш. Үзбәк хан да шунда йыгылып үлде имеш. Менә Сөембикәгә әллә кайдан Үзбәк тә үлде, Улуг Мөхәммәд тә үлде, Җәгъфәр белеге бар да үлде. Инде син генә калмакчы буласыңмы дигән тавыш та ишетелде имеш тә, бетте дип Сөембикә дә югалды имеш. Бу тавышка Җәгъфәр уянып китте. Шабыр тиргә баткан иде. Ни күргәнен рәтләп уйларга башы да юк иде. Уянып китүенә Сөембикә үлде дигән тавыш ишетелгән кебек булды һәм күңеленә жу итеп Сөембикә үле урынлашты. Һич хәбәр-фәлән булмаса да, Җәгъфәр әфәнде Сөембикә үлде дип кистереп куйды. Әйберләрен дә карамады, бик тиз вокзалга чапты. Анда очраган кешеләрнең соравына җавап бирмәенчә, вокзалдагы кешеләрнең моны төрлечә тәгъзим кылуларын күрмәенчә, шул сәгать поездга утырып китте. Һәм шул көнне Казан аша утарына китте. Казаннан үткәндә Сөембикә башнисын күрде. Вакыйган селкенеп тора төсле иде. Вокзалдан атлар алып, бик ашыгып, бер нәрсә дә күрмәенчә өенә кайтып керде. Тишенмәде, нитмәде, тугры Сөембикә бүлмәсенә керде. Сөембикә сары киемдә иде.
Бүлмә караңгы гына иде, лампа яктысы да аз гына төшеп, Сөембикәнең йөзенә моң иттереп күрсәтә иде. Җәгъфәрне күрү берлән күзе аңа төште. Теле беткәнгә кулы берлән, күзе берлән тизрәк кил дигән кебек була иде. Җәгъфәр янына барып тезләнде, кулын үпте. Күзеннән аккан яшьләр дә Сөембикәнең салкын кулыннан ага башладылар. Сөембикә бик озак Җәгъфәрнең күзенә карап торды да, бетте диде дә җан бирде. Җәгъфәр дә кулын тотып үбеп, йыгылады да, хәле беткәч, үз бүлмәсенә чыгып бераз хәл җыйды. Җәгъфәргә баланың үле тууын һәм Сөембикәнең кушы буенча Туктамыш исеме кушылуын белдерделәр. Җәгъфәр баланы китерергә кушты, китерделәр. Җәгъфәр әфәнде, Актык Булгарның актык баласы, актык үлек диде дә, һушсыз булып йыгылды. Әллә нинди дару берлән һушына китерделәр. Ләкин Җәгъфәргә һушлы булып вакыт үткәрү, һушсыз булып торудан мең өлеш авыр иде. Иртәгесен Җәгъфәр әфәнде зиярат казытып, Сөембикәне күмде. Күмгән вакытта Казаннан вә башка ирләрдән бик күп кешеләр җыелган иде. Һәм дә Петербургтан да бик күп җәмгыятьләр тарафыннан тәгъзиягә бик күп кешеләр килгәннәр иде. Җәгъфәр әфәнденең үтенүе буенча тәмам мөселманча кәфеннәр тегелеп вә зиярат казылып, мөселманча күтәрелеп барылып күмелде. Җәгъфәр әфәнде үзенең кая барасын, ни эшлисен белмәенчә, өйдә тора алмаганга Казанга китте. Бару берлән Сөембикә манарасына барса да, манараның төбендә ишелүен һәм дә манараның ташларын әрчелүен күргәч, нишләргә белмәенчә, Шәһри Болгарга юнәлде. Анда барды. Болгарларның зияратләрендә ташларны карап, аларның ничәнче елларда торуларын исәпләп, һәм ул вакытта аларның нинди шәһәрләре барлыгын уйлап торып, йөреп арып беткәндән соң, манарага менеп, Болгарның әтрафын карарга тотынды. Манараның ташларында әллә никадәр язулар язылган иде. Һәммә ташта бер кешенең фәлән ел килүе, фәлән кеше берлән килүләре язылган иде. Җәгъфәр әфәнде манарага карап, һич караучысыз, җансыз нәрсә ничә йөз еллар торуын, болгарларның никадәр эшләр эшләгәннән соңында нинди зур халык булып торгандан соң да бетүенә гаҗәпкә кала иде. Ахырдан бу манараның шул нигезе таза салынгандыр. Безнең һәммә эшемез төтен өстенә корыла иде. Шул сәбәптән биттек диеп хөкем чыгарды. Җәгъфәр әфәнде күп уйлый, бераз саташа да башлаган иде. Аның күзенә һаман баягы капитан, муллалар, баягы лоцманнар, болгар мөхәррирләре, болгарлар, марш музыкасы күренгән кебек була иде. Сөембикә күренгән кебек була иде. Төн булды. Җәгъфәр әфәнде һаман манарадан төшмәде, һаман уйлый, үзе белгән болгар көйләрен җырлый иде, йыгылый иде. Менә бара-тора ай туды. Ул илгәре кызарып чыкса да, бара-тора бөтен дөньяны нурлатты. Җәгъфәргә ай яктысында болгар зиярәтенә болгар гаскәрләре килгән кебек була иде. Менә озак үтмәде, әллә кайдан кап-кара болыт килеп айны каплады, ел чыкты, манара ыж-ыж сызгыра башлады. Җәгъфәр әфәнде бераз туңа башлады. Ул үзенең киемнәренә төрелебрәк бер пичмакка утырып, тагы уйларга тотынды. Менә моңлы ел тавышына калгый башлады. Күзен бер ача, бер яба иде. Шул арада болгар мөхәррирләре күренгән кебек була иде. Сөембикә дә күренгән кебек була иде. Менә тагы ел ыжгырырга тотынды. Менә манара селкенә, менә купты, менә тагы Җәгъфәр әфәнде калгый башлады. Менә Сөембикә әйдә, биттеме диде. Менә тагы жылдау, менә Җәгъфәр күзен ачты, ни күзе берлә күрсен, манара авып бара иде. Җәгъфәр битте дияргә өлгерә алмады, ташлар басып, җаны чыкты. Актык Булгар да үлде. Тарих җәмгыяте Җәгъфәрне казып алып күмделәр. Китапларын, әйберләрен музейларына алдылар. Болгарлар хакындагы сүзләр 100 елларга кадәр онытылмады. Аларның әдәбиятләре музыкаларда ничә 100 елларга кадәр җитте. Үзләре 19 гасырда 15 yerdən аштан кайтып хәл җыярга яткан мулла кебек каберләрендә тыныч-тыныч йокладылар. Мөхәммәд Гаяз, 27 ноябрь 1902 сәнә, Оренбург, Ил-Ин фатиры. Хатимә. Укучы.
Сез мине хәзер бу киләчәктән хәбәр бирә, тәкъдиргә ышанмый дип, яисә бу фалчы, багучы икән, кешеләрне алдарга тели, югыйсә ничек алдан хәбәр бирү мөмкин дип гаепләрсез. Ничек уйласаңыз да уйлаңыз. Фәкать китабымны укыңыз да тасвир кылган тормышның китешләрен мөлахаза кылыңыз. Дөрес, мине сүгәрсез, бәлки кафир диярсез, аннан зур сүз тапсаңыз, анысын да бәлки әйтерсез, китабында күтәреп бәрерсез. Аларның һәммәсендә мин бик разый, фәкать уйлаңыз да укыңыз гына. Бу китапны язудан максудым сезгә яхшы күренеп, сездән үземнең тормышым өчен бер файда итү түгел, бәлки хакыйкатьне күрсәтеп, сезне шул мәсьәлә хакында бераз уйлату һәм җитди тарызда хезмәте миллиягә тотынырга тиешлелеген белдереп, безнең милләт хезмәте дип йөри торган нәрсәләремездән мәгънә чыкмавын күз алдында китереп аңлату өчендер. Дөрес, мондагы сүзләр бик каты сөйләнелгәндер. Мондагы мәгънә дә бик авырдыр. Буларны ишетү дә бик кәефсездер. Ләкин бу хакыйкатьтер һәм дә пәк ачы хакыйкатьтер. Әгәр милләтimiz шул юл берлә китсә, 200 елдан соң булмаса да, бер вакытны инқираздан котылу ихтималы юктыр. Бездә милләт булып торырлык нәрсәләрнең 12дән берсе дә юктыр. Хәзердә һәммә эшкә назары инсаф берлән үзеңезгә бик ышанмаенча гына эшләгән эшләрнең ни файда иткәнләрен вә эшли торган эшләремезнең ни файда китерәчәген уйлаңыз әле. Әгәр әллә нинди хыялларга мөптәлә, үзенә үзе бик ышанган кеше булмасаңыз, дөньяның китешеннән хәбәрсез, гыйльме, мәгишәт, социологический науки хәлләреннән белемсез кеше булмасаңыз, минем сүземдә хакыйкатьтән башка нәрсә тапмассыз. Бу хакыйкатьтер, булачак хакыйкатьтер, ләкин мәшрут хакыйкатьтер. Әгәр дә тормышымызны, китешемезне, кыланышымызны хәзер үзгәртсәк, bütün киләчәкләрimiz икенчегә әверелүе ихтималы да бик якындыр. Бер төрлеләреңез язуын язсын иде. Ник бу кадәр ачы лисан истихмал кылган, яхшылап аңлату гына кирәк иде диярсез. Бу да бер мәсләк, әмма минем мәсләгемә бөтенләй башка мәсләк. Минемчә, үлек кеби йоклаган кешене уятыр өчен аны бишектә тирбәтүдән бер нәрсә чыкмый. Аны тиз уятасың килсә, аның бик каты кабыргасына төртергә кирәк. Хәтта ике кабыргасы бер-берсенә ябышсын. Ул тиздән уянып китеп, йокы ачуы илә уятучыны шул кадәр тәмле йокыдан уятуы өчен сугып йокса да егар. Ләкин икенче вакытта алай вакытсыз ятып йокламас. Менә минем мәсләгем шул һәм шуның берлән барам. Тагы минем булай каты язудан зарар булса да, үземә булачак. Уянган милләт мине бик каты сугып егачак. Йыксын. Мин анысыннан курыкмыйм. Минем тагы аякка басарга куәтем калыр. Мин аның йокыдан торган көенчә күзләренең бетәшүенең ямсыз идекен күрсәтермен. Ачуланыр, тагы сугып егар. Мин гакылы юклыгын, яхшылык кылган кешегә зарар итүен, начарлык кылган кешене якын күрүен әйтеп көләрмен. Ул тагы ачуланыр, мине тагы сугып йыкмакчы булыр, ләкин вөҗданы бу юлы сугарга ибәрмәс, ачуланып калыр. Мин аның шул кадәр гасаби әлмәзәж, ягъни ачулы характерлы икәнлегеннән, шундый эш өчен кәефе китүеннән көләрмен. Аңарга салкын су илә юынырга киңәш бирермен. Ул минем алдымда разый булмаган төсле булса да, мин югында бер мәртәбә генә сынар өчен минемчә кылынып карар. Яхшы чыккач, икенче мәртәбә шулай итеп, өченче, дүртенче мәртәбә кылып, бөтенләй башка кеше булып калыр. Минем максудым да шул. Бик күп кеше бу фикер минем башыма кайдан килгән, бу һич булмый торган нәрсә, моңарча килгән, моннан соң да торырмыз диерләр. Бу фикер хата һәм бик зур хата. Безне моңарча кадәр алдап китергән һәм хәзер дә алдап тота торган хата. Бу гасырда башка халыклар гакыллар ышанмаслык машиналар иҗат кылганда, безнең димагымыз уйлый алмас дәрәҗәдә фәннәрне тәрәккый иттергәндә, бер кечкенә генә нәрсәләрдән бик аз эш, бик аз вакытта бик күп файда хасыл иткәндә, һәм көннән-көн халык күбәюе сәбәпле тормыш кирәклеге кыйммәтләнгәнгә, әлбәттә, шулар арасында шул хәлдә торыр өчен башкалар кадәр белергә, башкалар кадәр эшләргә кирәктер. Әмма бездә берсе дә юктыр, һәм булай итсәк, бер нәрсә дә булмаячактыр.
Иске заманнарда туруларымызга кыяс кылырга ярамас. Чөнки мәшәкать азайды. Һәм дә күршеләрimiz хәзерге кебек электрик, пар, һава куәтләрен үзләренә хезмәтче итә алмаганга, һәммәбез бер дәрәҗәдәрәк иде. Хәзердә алар 1000 чакрым алга китмешләрдер. Бу гасырда нинди милләт булса да, үзенең әвәлге китеше берлә китсә, заманга карамаса, зәгыйфләнәчәк һәм бара-тора фәкыйрьләнә бетәчәк. Башка милләтләргә кушылачактыр. Шуның өчен безгә дә хәзерге китешебезне сакларга тырышудан вә саклаудан һичбер файда чыкмаячак. Китешебез һаман үзгәрәчәктер. Ләкин үз ихтиярына бирсәк, бик тупас иттереп, иң кирәкмәгән ягын дин үзгәрә башлаячактыр. Хасили генә дөньяда торасымыз килсә, әгәр нәселебез бетмәсен дисәк, үзебезнең Конфуций игътикады берлән кирип калган яңалык хәрам дигән сүзне үзгәртергә кирәктер. Һәм башка халыклар ни беләләр, безгә дә шулар белгәнне белергә тырышырга тотынырга кирәктер. Шуның өчен безгә хәзердә рус мәктәпләрендә бик күп укырга кирәктер. Рус мәктәпләрендә укыган кешеләремезнең русча киенүләре һәм дә безне Конфуций ихтимадымызда бик мөхәддәс сайлаган нәрсәләремезне сүгүләре өчен ачуланмаска кирәк. Ачулансак та, ачуны йотып калырга өйрәнергә кирәк. Замана аларныкы. Кышкар, сатыш гасыры үтте. Һәм дә халкымызда фәкыйрлек күбәю мәсьәләсен мөлахаза кылып, халыкны байыту фикеренә чынлап тотынырга кирәк. Бу безнең хәзер әле Әхмәтҗан абзый белгәч, ул хаҗда вакытта акча җыйган управляющийның баю түгел, тик бармак санаш уены кебек әйләндереп йөртү генәдер. Бер халыкның бай булуы, ул халыкның ни кадәр эш кылуы берлән үлчәнгәнгә, эш кылыр өчен аны эшли белү кирәк булганга, без хәзер эшләргә өйрәнергә кирәк. Беләмез дип һаваланып утырмаска кирәк. Безнең белүебез башка халыкка караганда һич чагыштырырлык та түгелдер. Шуның өчен һөнәр мәктәпләренә кирик, балаларымызны кертик, карындашларыбызны кертик, фәкыйрьләрне кертик, хасыйлы эшкә яраклы кеше булыйк. Әгәр акча булса, һөнәр мәктәпләре ачык, булмаса хөкүмәтенә кирик. Хасыйлы өйрәник, белик, белүебез киләчәктә ярарлык булсын. Тиҗарат мәктәпләренә кирик, тиҗарат фәнен укыйк, аны белик, яхшылап сату итә башлыйк, бүрек берлә кәләпүштин үтик, гомум халык арасында үтә торган нәрсәләргә күчик, эшне белеп йөртик, расходны шаклап тотыйк, хөкүмәт мәктәпләренең башка бүлемнәренә дә кирик, университетның һәммә факультетларын тутырыйк, доктор булыйк, юрист булыйк, муәррих булыйк, риязый булыйк, фәне игъмар мәктәпләренә кирик, сәнәгать нәфисә мәктәбенә кирик. Хасылы һәр нәрсәне укыйк, һәр эшне белергә тырышыйк, белик, эшлик. Ул вакытта эшкә өйрәнермез, акчамыз булыр. Кирәк урыннарга сарыф кыла алырмыз. Һәм дә хәзерге кебек хәер сорашмассыз. Бу китешсә китсәк, дәүләт бик тиз бетәчәктер. Дәүләт бетсә, һәммә нәрсә бетә. Әвәл әхлак бузыла, икенче дин бетә, өченче дин, ул халык үзе бетә. Бу тарих берлән 40 мәртәбә мөсбәт, ягъни исбат ителгән бер мәсьәләдер. Хәзердә дөньяның иң тараккый иткән халыклары, иң бай халкы һәм иң мәдәниятле халыклардыр. Дәүләт бетте, мәдәният бетте. Гарәпләр Габбаси хәлифәләре заманында иң бай халыклар иде, иң мәдәниятле халыклар иде. Дәүләт бетте, мәдәниятле булу бетте. Үзләре дә ләгеп кенә калдылар. Шуның өчен милләтне алга ибәрер өчен акча кирәктер ки, ул эш белү берлә генә буладыр. Шуның өчен хәзер бер мәктәп ачтыкмы, аның янына бер һөнәр шөгбәсе ясарга кирәк. Мәктәптә ни нәрсә укылса да, тормышында бернигә ярарлык нәрсә булсын. Халкымызның иң курка торган нәрсәләре укыган кешедә диннең бетүедер. Бу мәсьәлә бик күп сөйләнә торган һәм дә гөләмә тарафыннан үзләренең җәһаләтләрен саклый торган бик куәтле бер коралдыр. Хәзер бер эш булдымы, гөләмә сыйныфы, алар артыннан гавам халкы укыган кешеләрдә әхлакы миллиянең югалуын һәм диннең зәгыйфләнүен сөйләргә тотыналар. Бигрәк хөкүмәт мәктәпләрендә укыган кешеләрнең яман атларына кирип, аларга эшләре төшкәндә Мирза әфәнде дип сөйләсәләр дә, күңелләреннән аларны мәкрух күрәләр иде. Бу да минемчә безнең исламиятны белмәвебез һәм дә Шыңгыз заманында Каракым сахраларында
бабаларымызның алып килгән Конфуций игътикадының исламнан таза итеп урнашуыннандыр. Без билетларымызга мөселман дип яздырсак та, исламиятка тияләр дип зур тавышлар чыгарсак та, тәхлил кылып караганда, буларның бик күбесе баягы Конфуций мәзһәбендәге мөкъаддәс нәрсәләремезгә тигәнгә генә булып, исламият бөтенләй читтә каладыр. Хәзер дә русча укырга ярамый, русча киенергә ярамый мәсьәләләре дә исламиятның рухы һичбер вакытта кабул итми торган нәрсә булганга, буларны дингә мөхалиф дигән сүзне ишеткәндә, диннән мурад ислам булмаенча Конфуций игътикады икәнлеге һәркемгә белергә тиешле бер эштер. Моннан 1300 ел мөкъаддәм гыйлемне фарыз иткән дин, ничек ул Волга буендагы Әхмәтҗан абзый угылы Кышкарда укып мулла булгач, яисә Фәхри мөәзин угылы Бухарага барып көтеп кайтып, Казанга мулла булгач, яисә Дәмин хәзрәт угылы Мисырга барып әллә нинди ишанлык алып кайткач, хәрәмгә әйләнгән. Бик гаҗәп бу. Бу дин хәрәм дигән сүзне дә Конфуций игътикадына багышламаенча, исламиятка аудару каршылыклар берлеген гакыл ничек кабул итә? Хәерсез вакыт берлеге шартларында фарыз 1300 ел мөкъаддәм хәрәм булган бу елларда диерсез. Яисә урын берлеге шарт фарыз булган Азиядә, хәрәм булган Ауропада диерсез. Ни әйтсәңез дә әйтерсез, бу игътикадыңыз сездә булса да, Конфуций игътикадыдыр. Ислам әйтә дисәңез, исламга бик зур ифтира һәм дә кыямәт көндә сезне бик зур мәсъулияткә илтә торган ифтирадыр. 15 миллион халыкка нә укырга бер мәдрәсәмез бар, нә бер һөнәр мәктәбемез бар, нә бер гәзитәмез бар. 2-3 миллион финнәрнең 200 гәзитә журналлары бар. Авылларына кадәр мөкәммәл мәктәпләре бар. Шәһәрләрдә күп санлы мәктәпләре, һөнәр мәктәпләренең исәбе юк. Европаның һәр зур мәктәпләрендә әллә ни кадәр шәкертләре укыйлар, әллә ни кадәр кешеләре бөтен дөньяда шөһрәт тоттылар һәм тоталар. Балкан болгарлары бер уч халык, бөтен дөньяга үзләренең барлыгын исбат иттеләр. Бөтен дөньяга шәкертләрен җибәрделәр. Дөньяның һәр кысмында, һәр зур мәктәпләрдә болгар шәкертләре тутырдылар. Көннән-көн эш башында эшкә сәләхиятле кешеләр мәйданга атылдылар. Көннән-көн милләтнең истикбален тәэмин иттеләр. Без ни эшлимез? Безгә шундый кешеләр кирәкмимени? Әллә безнең шундый кешеләрimiz һаман шул ярты муллалар тарафыннан идарә кылына торган Кышкар, Сатыш, Саба, Казанның чүплек башына бина кылынган мәдрәсәләрдән чыгарамы? Шул педагоглар, ниһаят, шул дин галимнәре моннан 2000 ел мөкъаддәм вафат булган Әфләтун, Аристот фәлсәфәләре аңлар-аңламас язылган китапларыннан, софистларның шул мөгаләтәләреннән чыгарамы? Вакыт, күзне ачып карарга вакыт, лафыз низахларына, ниһаят, бәя бирергә вакыт yetkән. Сөлес низагысыннан бер нәрсә чыкмаган кебек, үзенең белмәгән гыйлем мәсьәләсеннән дә бер нәрсә чыкмадыгы мәгълүмдер. Чыкса, шул 5-6 гасырда чыгар иде. Европалылар бу юлга ничек килеп төшкәннәр, аларның бу көнгә тараккыйларына ниләр сәбәп булган? Зинһар шуны гына, тарихи гомумиенең бер битен генә укысаңызла. Бу ни сукырлык, я Рабби, шул кадәр кояш кебек ялтыраган мәдәниятне күрми, аңламый торган нинди наданлык. Әгәр Европалылар безнең хәзер мәтләбе булган схоластиканы тәмам башлары әйләнгәннән соң ташламасалар иде, алар бүген безнең кебек рәзаләт, сәфәләт астында изелерләр иде. Кайчанга кадәр шул кагаз капчык ясарга гасырлары yetkән Казый, Тәһзиб, Мөбин, Торапларны кулдан кулга йөртермез. Кайчанга кадәр моннан там 1285 ел элек биткән хаварижларның бәхәсләре берлән башымызны катырырмыз. Кайчанга кадәр үземезнең шул наданлыгымызны күрмәенчә сукыр төсле мәсләксез хәрәкәт итүемезне саклармыз. Уят безгә уят, бөтен дөнья җәһаләт астында сакланган вакытта Болгар кебек мөкәммәл шәһәрләр, шул кадәр мунтазим идарәләр, шул кадәр бөтен дөнья гизә торган гайрәтле болгарларның угылы түгелме без? Без шулай ук үлдекмени? Без үземезнең кем икәнлегебезне дә белми йөреп биткәнбез. Әгәр бездә аз гына гайрәт, аз гына хәмият булса, безнең һәр эшемездән 2 өлеш файда чыгуында һич шөбһә юктыр.
Безнең Болгарлардагы кабилият бик аз халыкта бардыр. Безнең шул вак-төяк рус мәктәпләренә кергәнебез дә, укысалар, һәр вакыт алдынгы шәкертләрдән саналалар. Фәкать безгә хәзер үзебезнең эшебезнең ничек икәнлеген белергә кирәк. Хәлебезне ислах кылырга ничек тотынырга кирәк булса, шулай хәрәкәт итәргә кирәк. Ләкин мотлакан хәрәкәт кирәк. Бәгъзе кеше замана берлә үзе булыр фикерендәләрдер. Алар яисә эшне аңламыйлар. Аңлаганнары әйтсә, үзләренең гарзы шәхсияләрен химая өчендер. Иген сатмаенча, замана берлән булмаган кебек, милләт кирәкләре дә укымаенча булмаячактыр. Шуның өчен укырга кирәк. Үз мәктәпләребездә башлангыч мәгълүматтан артык нәрсә алу мөмкин булмаганга, рус мәктәпләрендә укыйк. Каралабыз икән каралыйк. Аңлаган кеше каралса да тиз кайтып төшәр. Әмма безнең мәдрәсәләремездә башы чиргән кеше һичбер вакытта эшкә керерлек булмаенча, милләткә бер бәла генә булуында шөбһә юктыр. Бәгъзеләре төрек мәктәпләренә барып уку фикерен алга тоталар. Һәм дә тугры килгәндә димләүдән дә качмыйлар. Алар бик зур хата итәләр, чөнки төрекләрнең мәдрәсәләре ислах кылыну мәсьәләсе әллә кайчан мәйданга чыккан эш булып, ислах та кылынган булса да, алар да бөтен исламиның башына бәла булган гыйләмәләрнең тәхте әсәрәтләреннән котылмаганга, кирәгенчә ислах кылынмагандыр. Һәм дә безнең Русиядә тора торган кешеләргә рус мәктәбендә уку, рус рухын белү кадәр файдалы эш бармы? Монда кемнең шөбһәсе бар? Безнең һәр вакыт төзеп куйган фикерimiz Русия мөселманнары булудыр. Русиядәге шул кадәр безгә бирелгән иркенлек, безнең хактагы гадаләт һичбер мәмләкәттә, һичбер милләттә мәхкүмәгә бирелмәгәндер. Шуңардан да файдаланырга гайрәтimiz, хәмиятimiz калмаганмыни? Я Рабби, шул схоластиканың тәхте тасарафыннан коткар да, безне дә мәгърифәт мәдәният юлына күндер. Безнең шул кадәр тарихи бәшәрдә нам казанган бабайлар безне үзләренең угыллары дияргә хурланырлык булмасын. 1903 сәнә, Гаяз. Әлеге һәм башка аудио китапларны tatkniga.ru сайтында бушка тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудио китапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты, 2018 ел.